Ояз Гыйләҗев. Әтәш менгән шитәнгә. Укый Алмаз Гәрәев. Беренче бүлек. Һай! Биек тәсың Сәләхетдиннәрнең шитәне. Бер иш юанлыкта, гел бер буй шикләүк чыбыкларыннан җил үтмәслек тыгыз итеп үрелгән. Исең китәр. Әнә, җитез генә күтәрелеп килгән кояшның кылыч нурлары, шитәннең тар ярыклары аша көчкә-көчкә кысылып үтеп, җиргә зәгыйф ак шадралар сузганнар. Түшен киереп, тамак асты алкаларын селкетеп йөргән кызгылт гайрәтәш бүген әллә ничә мәртәбә шушы шитән янына килеп карады. Әмма ышып кунарга йөрәге җитмәде. Келәт алдындагы буш ялгашны чукып маташкан тавыклар ишек алдына таралыштылар. Җим эзләгән күзләре шитән тирәсендә баядан бирле уралган әтәшкә төште. Әһә, диештеләр алар, бер-берсенә горур хуҗаларын күрсәтеп. Әтәшебезнең булдыр култыксасына басып кычкырганы бар, лапас өрлегеннән аваз салып таңны уята, өй кыегына сөялгән биек баскычны бар дип тә белми. Инде бу шитән башына менеп тә бер тавыш бирсә, бөтен дөнья әтәшләренең кытын алачак. Әтәш тәҗүләр түгел, тәҗрибәсе һәм куәте бар, ишле кәнизәкләренең ни көткәнен күз карашларыннан сизде. Тавыклар аның дәрт-дарманын көчәйтеп кырлый-кырлый шитән күләгәсендә сырпаландылар. Ниһаять, әтәш тәвәккәлләде. Ишек алдын иңләп канатларын җилпеде, мәгърур башын кыйгайтып күккә карады һәм мәсиңа шитән казыгына ышып та кунды. Өстән караганда дөнья бик киң һәм тавыклар бик вак булып күренделәр. Югарыга карады, кояш та тары бөртегеннән әллә ни зур түгел иде. Муен йоннары күпереп тырпайды, муен бер карашка зунайды, канатлары җилдавыл чыгарды һәм шу. Ни булды? Киң җиһанга дәһшәтле аваз салырга җыенган кызгылт әтәш шитәннән егылып төште. Егылган җиреннән кычытканнар арасыннан уқтай атылып чыкты да, озын, таза бутларын яхшы юртак кебек як-якка ташлап, яңгырдан кардан каралып беткән юан-юан бүрәнәләрдән салынган келәт астына кирип тә качты. Дөнья күләм чуалышлар күзлегеннән түгел, шушы авыл төбәгендәге хәлләрдән генә чыгып караганда да, бу вакыйгада әллә ни искитәрлек нәрсә юк та кебек. Әмма ул без алдарак танышачак кешеләр язмышына турыдан-туры һәм бик тыгыз бәйләнгән булганга, без бу гадәти йорт кошының шул иртәдә егылып төшү фактын зурлап әйтеп китүне кирәк санадык. Кай чагында тормыштагы бик нәни вакыйгалар да һич көтелмәгән зур нәтиҗәләр китереп чыгара. Ихтималның арты киң, ди безнең тапкыр халык. Бу юлы да шулайгарак киттеш. Кызгылт әтәшнең һич көтелмәгәндә егылып төшүе байтак мажаралар тудырды. Шуңа күрә сүзебезне нәкъ әнә шул кеп-кечкенә вакыйгадан башлап киттек. Ни хәл итмәк кирәк? Егылды да төште әтәш. Бөек хөкемдарларының җиргә мәтәлүен күргәч, тавык кәнизәкләр уалган савыттан тәгәрәшкән тере көмеш тамчылары сыман төрлесе төрле якка сибелде. Шомланып кырлый һәм кытаклый башлады. Иң куштан симез сары тавык әтәш артыннан келәт астына кирип йомылды. Ябыграк кара тавык кысыла-кысыла капка астыннан урамга ук чыгып китте. Һәм егылган әтәшнең иң явыз дошманы булган өшегән кикрикле ак әтәш тирәсендә сырпаланырга тотынды. Мунча түбәсендә тузанлы кайын себеркләр арасында бөтен дөньядан качып, 11 йомырка өстендә шыпырт кына чырлап утырган бүрекле чуар тавык та чыдамады. Өтек канатларын җилпи-җилпи, кырган яфракларны тузгытып, лапас эченә ышып төште.
Китті қытақлау, қупты тавыш, қозғалды ығызығы, әкәмәт. Мыңа күрші тирәтәшләрдә иқтибар иттеләр. Муйыннарын сузып күкне күзәттеләр. Тилгәннәр эскадрильясы ұшып килгән мәллә. Тауның қарурманға яқын қияларында ақтық көннәрен уздырушы түш йыны құйылған қарт бүркіт адашып авыл өстенә килеп шыққанмы? Үйірләре белән қаршығалар берәр яры күченеп бара мәллә? Һич югында тауық ите сағынған қызыл түлкі су буендағы қуйы таллар арасыннан ындырларны, тауық шибеш тибенгән тиреслекләрне күзәтеп ятамы? Әллә мур қырғыры бүре явыз ук бармы? Юк. Күк шал таяз һәм буп-буш иде. Әнә, әллә кайдагына бер разведчик килгән иша. Аның бу көтелмәгән сәйер тавыш гаугага һич бер мөнәсәбәте юк икәнлеге күренеп тора. Тавыш югары очта, ә ул түбән оч буасы ярларына таралышкан гамсез каз бәбиләрен күзли булыр. Бөркет күләгәсе дә тирбәлми, төлке дә тал яфракларын селкетми. Алайса, нигә куптысың әле мондый гауга? Югары оч әтәчләренә һич тынгы бирмәгән. Ошның бөтен тавыкларының кайнар мәхәббәтен үзенә яулаган куш йодрык кикрикле, дистә ярым урак койрыклы, иң озын ботлы, иң шыдам сулышлы, иң кыдыраш, иң көчле сугыш шукмары. Гәрәй хан кушаматына лаек булган кызгылт йонлы, киң күкрәкле әтәшнең муенын кых иттеләр мәллә. Диештеләр, Гәрәй ханнан байтак җәбер җафа татыган йолкынган каурыйлы, кутырлы кикрикле бик күп аксак туксак әтәчләр. Якынрак барырга да, җайлы чакта катырак кычкырып, гайрәт бетмәгәнлеген исбатлап калырга кирәк. Күрсеннәр кемнең кем икәнен, тавышны тавыклар да ишетеп калсын. Уңнан да, солдан да йомылып әтәчләр шабыша башлады. Бүгеннән югары очта беренчелек миндә, дип шауладылар алар. Бер-берсенең күзен шуқып алырга әзер торып, түшләр киерилде, бугазлар бушады. Китте шикләнү, китте юраулар, фараз кылулар, күрәзәлек, табышмак шишүләр, талаш көчәйде. Шулар һәммәсе күршедән күршегә, йорттан йортка күчеп, авылның бөтен кышкыртлары пыртузды. Ишек алларында җием сысып, будай тулы тагарак белән сулы ялгашлар арасында тыпыр-тыпыр килеп йөргән йомры үрдәкләр бакылдады. Су ярларына сибелгән каз көтүләре каңгылдады. Ияк асларындагы катлы-катлы борынгы алкаларын дерелдәтеп, күләгәдән кояшка гылдыр-гылдыр күркәләр кабарынып чыкты. Чыктылар да, койрыкларын җилкәннәр күк киереп, "Кайда? Ни бар?" дип, хәтәр генә арлы-бирле йөренә башладылар. Йорт кышларына ярып, шыпшыклар шыркылдады, күгәрченнәр пырпыр кыйыклап ышып уздылар. Куркынган писнәкләр ботактан ботакка сикереште. Кыскасы, бөтен ишек алларында тоташтан тавыш купты. Хәүфле кышлар хоры авылның кап уртасындагы пожар каланчасына менеп йоклаган Хәйретдин агайны да уятты. Ул йокы аралаш иреннәрен тәмле шапылдатып, шаңның бауын тартып куйды. Бау тукмакны хәрәкәткә китерде һәм шыңлаган көмеш тавыш яз килде урамнарын иңләп талгын гына таралды. Бер минуттан идәрәдән каланчага шалтыраттылар. Ни булды? Нигә шаң кагасың? Ишетмисезмени? Нәрсәне? Вәт шукраклар, дип сукранды тәмам уянып җитеп Хәйретдин агай. Кулакларына шүбек тутырганнар. Кашкарт кытырына бит. Кытырса ни? Җәй башы бит. 1 июнь. Кышыткан җирләре бардыр. Кашкарт юкка кытырмый ул. Бер хәл бар монда. Тау астына бүре килмәгәнме? Былтыргы 11 бүреме? Идәрәдәгеләрнең шаулап көлүе Хәйретдин агайга да килеп ишетелде. Көлегез көл, диде ул җәберсенмичә генә. Кышкыртны акылсыз дип уйламагыз сез. Бер дә юкка шауламыйлар алар. Кышкыртны аны аңлый белергә генә кирәк. Хәйретдин агай, Хәйретдин агай. Хәйретдингә ни булган? Алло, нигә элдегез? Хәйретдингә асылда бер ни дә булмаган. Ята әнә рәхәтләнеп җиләстә. Авылда ни бар, нинди хәүф-хәтәр килгән, нигә кошлар шулай дәррәү аваз сала, дип җентекләп сорарга иде аның исәбе. Тыңламадылар.
өлкәннәрнең жан авазларын ишетәмесең хәзерге яшьләр? Әйе, кышкыртлар рәхәтләнеп пыр тузды яз килде дә. Аларның хуҗалары кайдасың? Нигә бер Хәйретдин агай гына тавышка игътибар итте? Җитмәсә, ул да кызуыш өстендә каланчада йокы симертә. Йоклар чакмыни. Шәшүләр бетеп, пешәнгә төшәргә өлгермәгән тын ара булса да, авыл халкы кырылып эштә. Пешән уны тартучы машина иртәдән кичкә кадәр тынмый диярлек. Шакыр-шакырлардан, йырмак таушыклардан чабылган сусыл кышытканны, витаминлы чү беләннәрне туклыклы онга әйләндереп утыра. Тәмле, хуш исле яшькелт онны борыныңа төреп тыгарлык, ди аны Хәйретдин агай. 3 катлы кәгазь капчыкларга тутырып, ферма янындагы складка ташып та торалар. Яшме син, картмы, пенсионермы түгелме, барыбер, әгәр аз-маз җигәрең бар икән, чап, урак белән ур, рәхим итеп шушы аяз көннәрдә колхозга 6 центнер яшел массаңны илтеп тапшыр. Гомуми җыелыш хуплаган, идарәнең карары шулай. Яз килде дә, идарәнең карары нык. Әйдәгез, өмәдән бер кем дә читтә калмасын. Бала-чага, үсмерләр, кыз-кырын урманда. Яз килденең урманнары исә әкияттәге кырлай урманнары кебек матур, бай. Ул пыты-пыты бал бирә торган юкәлекләр дисеңме? Ул гөрҗдәләр чәчелеп үсә торган каенлы аланнарын әйтәсеңме? Ул шымыртлы, баланлы урыннарны сөйлисеңме? Һәммәсе муллык, саулык чыганагы. Яшәрәк юкәләрнең иң аскы ботакларын кыркып, укучы балалар себерке бәйли. Язын бәрәннәргә бозауларга күчтәнәш. Болыннарда, көтүлекләрдә, сугарулы плантацияләрдә дә эш кайнап тора. 1000 салават күпер ясап, төрле хикмәтле машиналар туктаусыз су сиптерә. Шапкычлар әзер, пешән җыйгычлар әзер, лафетлар түзек, комбайннар муеннарын сузып, рәт-рәт булып, арыш кырларына текәлгәннәр. Бүгеннән чыгалар, буйрык кына бир. Биек шомабаш синаж башняларында жылы җил уйный. Алар да яз килде болыннарының пешәнен, кырларның люцернасын, кукурузын, борчак саламын көтеп, дүртәүләшеп балкып утыралар. Кыскасы, һәркем эштә. Һәркем хәл кадәренчә файдалы хезмәттә. Запчастлар бар, ягулык ташылган, агит бригада планы төзелгән, кышкырт кытырына дип идарәдәгеләрнең нигәле эше пошсын. Катгый карар кабул ителгән, чүп-чарны тоташтан ташып торалар, машина туктаусыз дөпелди, капчыклар арта тора. Шулай да, әлегә без беренче танышкан кеше, Хәйретдин агай, җиләстә борын сызгыртып, йоклап ята түгелме соң? Әллә карар аңа кагылмыймы? Бардыр, койрыкны сыртка салган сөрхәнтәйләр яз килде дә бардыр. Күктә ни булмас дисең? Очсыз-кырыйсыз күк бит ул. Күктә генә түгел, җирдә дә әллә ниләр бардыр. Хәйретдин агайда Гәрәй хан кушаматлы усал әтәч кебек, безнең алдагы күңелле әңгәмәләребездә мәгълүм бер урын тотканга, аның турында да аз-маз сөйләмичә узып китеп булмас. Гадәттәгечә, анкеталар таләп иткәнчә, иң әүвәл аның туган елына тукталыйк. Менә сине Хәйретдин агайга ничә яшь? Дип уйладым да, җавапсыз тотлыгып калдым. Була бит шундый кешеләр. Аларга ничә яшь икәнен тәгъйин әйтүдә кыен. Кыен гынамы сиңа? Мөмкин түгел. Яз килде кешесе Хәйретдин агайда әнә шуларның берсе иде. Яхшы ата-ана баласы, киндек әбисе артына берне шәпелдәткәч, барлык сабыйлар сыман акырып илап җибәргән. Көне килгәч аңа да кызыл ыштан үлчәгәннәр. Үскән, үрмәләгән, йөгереп тә киткән. Барысы да кешечә, һәммәсе дә күз күргәнчә гадәти. Бер ягы сәер. Аңа туган көннән башлап, бүгенгәчә бар халык, олысы кешесе Хәйретдин агай дип кенә дәшә. Башкаларга абый, абзый, дәдәй диләр, яши бабай, дәүәти дәрәҗәсенә күтәрәләр. Җизни бар, кайныш бар, кодалар күпме яшьтәш, адаш, кордаш тагын әллә кемнәр. Әллә нихәтле матур исемнәр, авыл күршене бергә укмаштырып яшәтә. Аңа
гомер-гомергә бары бер сүз белән Хәйретдин агай дип кенә эндәшеп килделәр. Хәйретдин агайның үсеп җитеп кайчан өйләнгәнен дә, башка чыгып, авыр гына тереклек итә башлавында, кызларын кияүгә биреп, берәм-берәм читкә таратуында, төпчек малае Курнус Мидхәтнең ата-анасының жанын көйдереп читтә Чиләбедә төпләнүендә, әйдә туган Чиләбегә рәхәтләнеп чиләнергә дип җибәрә бик ачулы чакларында Хәйретдин агай. Олы кызы Майбәдәрнең 3нче бәбәйдән вафат булуында, газиз карчыгы Сабираның шул хәсрәттән урын өстендә бик озак авырып ятып, Хәйретдин агайның ничә еллар карчыгын җилкәсенә кыштырып, мунчага алып барып йөрүендә, ниһаять, Сабираны җирләвен, карчыгы кабере өстенә биниһая олы ак таштан һәйкәл куюында беләләр, хәтерлиләр. Чәчләре көмешләнүен, сакал-мыекларында таш катыгыдай шал куйруында күреп торалар. Һәммәсе күз алдында. Картайды Хәйретдин агай, тәбәнәкләнде, биле бөкрәйде, әмма аңа мөнәсәбәт тә, эндәшү рәвеше дә шул килеш калды, үзгәрмәде. Үзе дә, гадәтләре дә авылча гади түгел иде аның. Кайгы шатлыгын уртак итәргә бер чакта да ашыкмады. Килгән сагышы үзәгенә сеңде, аз сүзле, сабыр холыклы була калды. Кызын җирләгәч тә тилмереп еламады. Яз килдегә кайтты да, кулларын корсагы өстендә кушырып, кояшның моңсу байышына текәлеп, бер ялгызы атна буе капка төбендәге бүкәндә утырды. Майбәдәр кияүгә китеп үлеп калган түбән авыл кояш байышында иде. Атна утырды, тирән итеп бер көрсенде дә, бер ни булмагандай, балтасын биленә асып, эшкә чыгып китте. Кызының вафаты турында бер кем белән бер ни сөйләшмәде. Карчыгын җиргә тапшырып кайткач та, атна буе ялгызы булды. Бу юлы да кеше арасына чыкмады. 3-сен дә, 7-сен дә уздырмады. Кеше күзенә күренмәде. Ишек шакыганнарга ачмады. Күрше-күлән кайгысыннан ишеп ята мәллә бишаракай дип борчылды. Кибетче Фәсхетдин бөкресен җилкәсендә сикертеп, 3 бөртек сары сакалын учлап, Хәйретдин агайның бер чакта да шүллидән ара калганы булмады, дип ышандырып торгач, авылдашлары ул уйдан кире кайттылар. Үлеп ята мәллә дисәң, һәр көн өйлә вакытында мөрҗасыннан төтен күтәрелеп, эштә җан иясе барлыгын хәбәр итеп торды. Атна узгач, Хәйретдин агай урамга чыгып, тирән генә бер көрсенде дә, эшләпәсен батырып киеп, балтасын билбавына кыстырып, эшенә юнәлде. Балта остасы, пыялашы, итек төзәтүче, такта яручы, калайчы, тегермән ташы төшәүче, дуга, тәртә бөгүче, тагын бик күп авыл халкы өчен бик тә кирәк һөнәрләрнең иясе, булдыклы ир иде ул. Әткәсе атаклы оста иде, улы аннан да уздырды. Бала чагага күпме уенчык кына ясады ул. Балчыктан сыбызгы әвәләде, талдан кәрҗин үрде, кыз кырынга җиләккә йөрергә кайын тузыннан тырыс текте. Ул кайнаткан кайын сагызын бөтен авыл бик яратып шәйни торган иде. Җиләк төпләүче дә ул, кисмәк шапак шабучы да ул, иләк кысасы бөгүче дә, самавар ямаучы да ул. Яз килде кешеләре аның җанына үтеп кереп якыная алмасалар да, Хәйретдин агайның кадерен бик иртә белделәр. Яшьтән үк олылап йөрттеләр. Сабан туйларында ул хөкемче булды. Сугы машина чакырсалар, урыны түрдә иде. Бәлки шул һәр кемгә һәр җәһәттән кирәге чыгып торганга, йорт сукмагыннан кеше өзелмәгәнгә, бик яшьли әткәсенең кул арасына кереп, тирә-юньдә дан алганы өчен яше карты аны агай дип атап йөрткәннәрдер дә. Инде картая төшкәч, карчыгы тәмам урын өстенә йыгылганда, ике кулыңа бер эш булыр, йөрергә дә якын дип, аны мәктәпкә завхоз итеп куйдылар. Кинәнде укытучылар, рәхәтләнде мәктәп директоры, сөенде укучылар. Ишекләр ышып кына ачылды, пыялалар һәр вакыт бөтен, җил үтмәслек итеп сыланган, парталар төзек, рано инспекторларның үткен күзенә кереп рәт-рәт тезелешеп ялтырап торалар. Күргәзмә әсбапларының барысы ремонтланган, утын ташылган, киселгән, вакланган, мишләр акшарлы, йозаклар төзек, хезмәт кабинетындагы балта өтергеләр гали пәкесе кебек үткер. Струклар иң пеше кайын такталар өстеннән дә
боз өстіндегі шана кебек кенә шуалар. Ак йомышкалар, куштан кеше мыйгы төсле алкаланып, шыжлап идәнгә сибелә. Кайсы яктан килеп сынасаң да, хуҗалыкта ныклы тәртип, хуҗа барын раслап торучы иплелек иде. Пушкинның балдасы кебек син, Хәйретдин агай. 7 кешелек эшлисең, дип мактый аны бәйрәмнәрдә директор. Шуның өстенә Хәйретдин агай укытучыларның өенә дә барып йөри. Вак-төяк ремонт ясый, мич чыгара, утын кисешә, токмаш кунасы ышкып бирә, үткер пыяла белән уклау шомарта, тагарак ялгаш чаба, кисмәк төпли, мичкә кыршаулый, кыяр тозлаша, бәрәңге алыша, кирәк икән, менә дигән бәбәй арбасы да ясап бирә. Бер дә тик тора белми иде. Тагын бер мөһим якны әйтми китәргә ярамый. Хәйретдин агай бер чакта да акчага кызыкмады. Бирсәләр дә, бик читенсенеп кенә, азын гына, кат-кат рәхмәтләр укып, Сабира апагызга тәм-томга тотсам гына инде дип, өстәмә аңлатып кына алды. Ашарга утырганда ризыкка тотынырга ашыкмады. 2-3 мәртәбә, әйдәгез, барыннан җитешегез инде Хәйретдин агай дип кыстагач кына, иң әүвәл икмәк кыйрышыгына үрелде. Алды, валшыгын аш тәлинкәсенә кагып төшерде һәм ашыкмыйча, утырдашларына ишеттермичә генә шәйнәргә тотынды. Шул завхоз булып эшләгәндә карчыгын җирләде, өендә ялгыз калды. Майбәдәрнең ире бала чагасын төяп, ерак Камчаткага күченеп китте. Балыкка урнашты. Башта азмас хатлар язгаласа да, Нонай маржасына өйләнеп тора башлагач, хат та язмас булды. 2 ел дисәм аз, 3 ел дисәм күп, шулай да шактый изаланган иде. Чиләбедән улы Митхәт белән килене Наштук, зәй ягыннан сәрәпәле керәшене кызы, кайтып төштеләр. 1-2 көн каш астыннан гына күзәтеп йөрде дә, Митхәт мәсьәләне бик каты куйды. Эшләтеп үтерәләр монда сине әткәй. Юаш дип 8 камыт кигерткәннәр. Хватит! Дип өстәл сукты. Үзебезгә алып китәм, по крайней мер, әдәм төсле торырсың. Бер үзеңә бер комнат булыр. Тор әйдә, иркенлә. Әнә, алмаш-тилмәш 3 внугың үсеп килә. Малайлар, кулың кышытса аларга азмас һөнәр үрәтерсең. Давай. Карышты Хәйретдин агай, бармас өчен әллә нинди юк сәбәпләр уйлап чыгарды. Өйләнәм, килешенгән, вәгъдә бирешкән карчыгым бар, дип хәйләләп карады. Сихәтлегем какшады дип ялварды. Митхәт тә кире беткән эт икән. Әллә бала карап җыгы чыккан Наштук килен бургышладымы үшән малайны? Ай-ваена карамастан, әткәсен 7 ят җиргә алып китте. Иң кызганышы, Хәйретдин агай улыннан бигрәк килене коткысына бирелеп, хатын-кызны гомере буе олылады ул. Йорт җирләрен сатты. Арзан бәягә генә чкындырды. Өй җиһазларын күрше кыланга истәлеккә таратып бетерде. Агач кырустаногын төсем итеп сакларсыз дип, күрше кылга Миннәхмәтләргә биреп калдырган иде. Ул китү белән Миннәхмәтләр олы улларын өйләндереп башка чыгардылар, картның нигезенә яңа өй бастырып куйдылар. Мәшәкать арасында уралып, станок юкка чыкты. Балалар мәктәп музеена кирәк дип инәлеп эзләп килсәләр, татарныкы төштән соң станоктан шомарган кайыш кына калган. Миннәхмәт килене анысы белән кашкын кәҗәләрен арканлап куя икән. Тигез җирдә түмгәк тибеп, кадимдәге шупшарны таптырып йөрмәгез дип, станок кайышы белән балаларны өтәләп тә чыгарган. Әйе, 3 ел дисәм күп, 2 генә ел үтте дисәм азрак булыр. Мәгәр көннәрдән бер көнне, калку җирләр кардан ачылып, йылтыр шома сукмаклар төшкәндә, бик җыйнак кына чемодан тотып, як-ягына ялт-йолт карана-карана, яз килдегә өлкән бер кеше килеп керде. Аягында үкшәләре нык кына ашалган озын кунычлы күн итек, өстендә терсәкләре сизрәгән зәңгәр бастон костюм. Юлчы бөкрәя төшеп, бераз барды да, чемоданын корырак җиргә куеп, җыерчыклы маңгай тирен сөртә-сөртә яңа йортларга, яктырып балкып утырган шифер түбәләргә, җилкенеп сайрашкан сыерчыкларга карап торды да, бер көрсенде. Шунда гына таныдылар. Юлаучыбыз үзебезнең Хәйретдин агай имеш. Йорт җире юк. Нигезендә
Миннәхмәт малайының тәрәзәләр белән мул шуарланган верандалы, 6 пышмаклы нарат өйе шәбәеп утыра. Ни хәл итсеннәр? Миннәхмәтнекеләр кыстый-кыстый картны үзләренә алып керделәр. Томанлы күзләре белән читенсенеп, елмая гына керде Хәйретдин агай. Күбрәк Чиләбе турында сөйләшергә тырыштылар. Хәйретдин агай туп-турыдан ярып салды. Һәйбәт димиш. Анда да бик һәйбәт. Урамнары тоташ таш кына. Яңгыр-мазар ни пашум. Кайчандыр солдат боткасы ашаган ир-атлар хәзер берәр яры барып кайтсалар, телләренә рус сүзләре катнаштырып сөйләшә башлыйлар. Керәшен булса да килендә нишава, татар тукмашын кетердәтеп баса. Ну воздух нашар икән анда. Безнекечә түгел, шыдайт нилзә әмәл юк. Күкрәкне кыса да тора. Түссәң дә түз, түзмәсәң ятып жыла. Иртә таңнан урамнарда зәһәр төтен бөтерелә башлый, тудым-судым. Кая ул? Безнең яз килдегә җитәме соң? Миннәхмәтләрнең сәфәрчегә кушылып, яз килдене бик мактыйсылары килә. Күзләре улларының юан бүрәнәләрдән салынган йортына төшә дә, ихтиярсыз телләрен тешлиләр. Сүзе аз булса да, шишмә суы белән куелган самавар чәен туктаусыз мактый ичте Хәйретдин агай. Артык кыстатып та тормады. Кинәнгәч, чемоданыннан бер савыт бөртек чәй чыгарып, Миннәхмәт хатынына тоттырды. Элекке күрше Сабирҗаннар да аны кунакка дәштеләр. Алар Хәйретдин агайның мунчасын бушлай гына үз ындыр түрләренә күчереп утыртканнар иде. Алар да бик озаклап, бик җентекләп килене, оныклары турында кат-кат сөйләттеләр. Теләгең булса, ни үзебездә тор. Өй арасында эш бетмәс, тик тормас җан икәнеңне беләбез. Кыштырдарсың, сүз әйтмәбез. Аерым казан сорама, без ашаган булыр. Хәзер туклык, диделәр алар. Кем дә кайда туру җәһәтеннән Хәйретдин агай алай үзеп әйтергә ашыкмады. Кыенсынып чыгып китте. Өйрәледә бер кич, Буткалыда 2 кич кунгалап, атна чамасы үз пужымы тирәсендәгеләрдә вакыт кыскартып йөрде дә, авыл уртасында диярлек ялгыз гына тереклек итеп яткан Минниса карчыкка йортка барып керде. Миннисаның ире куянчы Әфләтүн сугыштан кайтмады. Балалары исә берәм-берәм КамАЗга күченеп беткәннәр иде. Рәнҗемисеңме безгә? Дип сорады Миннәхмәт. Хәйретдин агай башын гына чайкады. Мунчаңны күчереп салып бирәм, диде Сабирҗан. Кирәкми, диде Хәйретдин агай. Миннәхмәт тә, Сабирҗан да шул сүзне ишетәселәрен алдан ук белеп килгәннәр иде. Хәйретдин агай да Хәйретдин агай. Ул язда авылга шул тансык сүз кайтты. Дуга бөгү, тәртә кайруларының кирәге калмады. Атлар битеп бара. Мичкә утын ягучыларда бармак белән генә санарлык калган. Һәр кемнең патша сарае кебек гүрнишәсен таш күмер кайнарлаган су җылыта. Нәүрәп өсләрен ныгытасы, бура тактасын алыштырасы юк. Кар базларын тоташтан күмгәннәр. Аларын дәү-дәү ак аюлар, холодильниклар алыштырган. Шиләк төпләү, казан ямау, аяк киеме төзәтүләр дә иске сүз булып телдә генә калган. Аз гына тузды исә чыгарып ташлыйлар. Ватылды исә чүплеккә ыргыталар. Үзгәрешләрне киткәнче үк сизенә иде Хәйретдин агай. Әмма сәфәрдән соң ул туган ягына бөтенләй башка күз белән карады. Шиксез, Хәйретдин агайның абруен югары йөрткән һөнәрләрнең авылда кирәге калмаган иде. Кирәге юкның кадере дә юк. Алайда ул тына белмәде. Күрше кыланның койма капкаларын тикшереп, кадаклап, ипләп-сипләп чыкты. Бушаган араларда су буеннан тал чыбыгы ташып, эссе мунчада пешеләп, кәрҗин үрде, сыбызгы ясап малайларны куандырды. Карчык-кырчыктан сүз дә ишеткәләде. Сыбызгы сызгыртып кирәкмәгәндә җил чыгаралар дип сукранды әби-сәбиләр. Минниса карчык исә Хәйретдин ни кыланса да канәгать иде. Өй арасына күптән көттергән ир ат кирде. Булышчы табылды. Актык көннәргәчә бергә булырга язсын дип, карчык һәр иртәне Хак Тәгаләсенә ялварды. Яхшы юлдаш иде Хәйретдин агай. Ел дисәм аз, 2 ел узды дисәм күбрәк булыр. Көннәрдән бер көнне атна кич иде бугай. Хәйретдин агай Минниса карчыкның чите кителгән түгәрәк көзгесе каршында хәйран озак маташты. Кайшы белән мыегын кыскартты, чалгы плитва белән җыерчыклы ияк астын, юкарган колак тирәләрен чистартты.
Борын тишегеннән әрсезләнеп тырпайган төкләрнең башына искәк җитте. Шиләбедән кайтканнан бирле ял иткән күн итеккә дә май тиде. Пинжәген кат-кат кагып, җиң очларын озаклап сыпыргалап киде Хәйретдин агай. Әллә миннән китәргәме исәбе дип коты чыгып уйласа да, Минниса карчык анымыны сорарга базмады. Кулын артына куеп салмак басып чыгып киткән картын күз белән бик еракка кадәр озатып калды. Хәйретдин агай туп-туры идарәгә барып керде. Һәм гомерендә иң озын сүзне шушы кичтә әйтте. Кул бит ул, кул. Бер дә тик торганны нәми. Үзем дә белмим, гел эш сорап тора. Инде генә ял итәргә утырам, я бер эш күзгә чалына, я икенче эш. Кулны әйтәм, зарыга. Кул зарыгуын белгәнегез бармы икән? Харап нәрсә ул. Кайтканнан бирле күңел урынында түгел. Борсалана көн-төн. Чөнки димен, ике кулга бер эш юк. Эш юк каһәр суккыры. Эше юкның жаны тыныч түгел, ял итеп булмый. Давайыгыз, егетләр, бер эш табышыгыз миңа. Идарәдәгеләр күлемсерәп бер-берсенә караштылар. Эшләп торасың ич, Хәйретдин агай, диде бригадир. Күнегелгән күмәк эшкә чыгасым килә. Син, Хәйретдин агай, Ватан сугышы инвалиды. 2 мәртәбә авыр яра алган, кан койган кеше. Колхозыбызның хөрмәтле ветераны, пенсия аласың. Алайда гел диярлек булышасың. Сине ныклап эшләтергә хакыбыз юк, диде йомшак телле парторг Мәймүнә. Эшләмичә ятарга минем права бармы? Уйладылар да, Хәйретдин агайны сугыштан бер кулы имгәнеп кайткан Шәмси Кирамы белән икесен янгын сарайына даими дежур итеп куйдылар. Икесенә бер ат сарае, каравыл өе һәм башка кирәк яраклары. Балта багурлар, насослар, мишкәләр һәммәсе акт белән тапшырылды. Бер тәүлекне постта Кирам тора, аңа алмашка икенче тәүлеккә дежурга Хәйретдин агай килә. 2 ай дисәм күп, 1 ай шулай эшләгәч тә дисәм азрак булыр. Кичләрнең берсендә тагын килде Хәйретдин агай председатель янына. Килде дә шитенсенеп кенә сүз катты. Бер гызыр бар иде бит әле минем, кем? Тыңлыйм, диде председатель бердә сәерсенмичә генә. Соң шул инде һаман. Элек авылларда мәчет манарасы була иде. Каравыл өе янында 4 аякланып каланча кукрайып басар иде. Авылга төс биреп торалар иде алар, ям таратып. Хәзерге авыл төссезме? Алай димим. Хәзерге авылларда бик ямле. Мәгәр каланчасыз нинди авыл ди инде ул? Председатель Хәйретдин агайның гадәт хулкын тирән белмәсә, бәлки карулашып та маташыр иде. Белгәнгә күрә, озын сүзсез ризалашты. Мәчет манарасын көтмә, аларның кайтачагы юк, дип көлеп куйды. Яз килделәр, каланчалы да булдылар. Синаж башнялары кайтмаган иде әле ул чакта. Каланча юкта, аны-моны абайламыйча йөргәннәр икән, торгызып куйгач, тел шартлаттылар. Үзенә күрә түгел, матурлыгы да бар икән ич моның, диештеләр. Күгәрә башлаган шаң кыңгыравын Хәйретдин агай мәктәп музейыннан барып алды. Хезмәткә кирәктә музейда интектермәгез, менә мин үлгәннән соң алып китәрсез, диде ул. Хәйретдин агайның ярты гомере каланча тирәсендә уза башлады. Моңа Минниса карчык эшкерсез куанды. Көн аралашкына күрешеп торгач, ифрат ару була икән ул көмәйләр. Сагынышып күрешәсең, дип кое янында эш сирен сөйләде. Ат сарайын ындыр табагы төсле чиста тотты Хәйретдин агай. Атны кыргычлап, ялтыратып, кыйындырырга олы суга алып төште, алдыннан ризык өзмәде, вакытында эшертте. Сүз җаеннан Хәйретдин агайның тагын бер күркәм сыйфатын, үтә пөхтәлеген, жаны тәне белән чисталык яратуын әйтми китеп булмый. Чөнки каланчага менеп көпә-көндез шерем итүнең сәбәбе дә әнә шул гадәтеннән генә килеп чыкты. Картның дөньядагы иң олы дошманнары чебен-черки, таракан кебек өй хәшәрәтләре иде. Өендә чебенне тотмый да тотмый инде ул. Әмма мәгәр каравыл өендә һәр вакыт бердәй чисталыкны саклау читидерәк иде. Җитмәсә, ноянрак кешеләр Хәйретдин агайның чебен-черкиләргә каршы каты сугыш ачканын белеп, картның бу холкын мәзәк иткәлиләр иде. Шырпы кабына чебен тутырып киләләр дә,
берәү дә күрмәгәндә, каравыл өенә ышыртып җибәрәләр. Менә башлана алар өчен тамаша. Хәйретдин агай, мор кырырлары, тагын кирип тулдыгызмы, затсызлар, дип кычкыра-кычкыра, берәмтекләп аларны куып йөри. Ашау эчүен, эшен оныта. Мүкәләп өстәл астына кирип китә, какшаган аяклы диванга сикереп менә, тотып бетермичә тынмый иде. Бөкре җилкәле кешенең ярсып өстәл астына кирип китүе дә мәзәк кайберәүләр өчен. Диван өстендә селтәнеп маташуы да көлке. Бар бит агач авызлы бүкәннәр. Эш шуңа барып җитә ки, ярсыган Хәйретдин агай урамга да галуш олтанын таякка кадаклап ясаган чебен әҗәлен тотып чыга. Ат кыйндырга төшкәндә дә кулында шул була торган иде. Бер көн хәтта аргы булынга пишәнгә барганда да камчы урынына шуны эләктереп чыккан. Үшән биясен шуның белән каулаган имеш. Инде ул йоклый торган җиргә шерки явыз үтеп керсә, бетте баш. Хәйретдин агай ул төнен кирфек какмыйча да уздыра. Бүген нәкъ менә шундый көн булды. Хәйретдин агай шеркиләр явы белән төн үзен сугышып чыкты. Төн үтә җылы, җилсез иде. Дошманнар әллә кай җирләрдән ярык табып, каравыл өенә һөҗүмнәрен туктатмадылар. Таңга таба шеркиләрнең күп санлы дивизияләренә чебен полклары да кушылгач, картның кәйфе тагын да ныграк кырылды. Кул алмашы Кирам күрер күзгә ару гына кеше иде булай. Басынкыда, карусызда, авызда тик тора белә. Тик соңгы елларда аны бала чага басты. Олы килене белән хатыны былтыр көздә икесе бер атнада бәбәй алып кайттылар. Мәшәкате артты Кирамның. Мәшәкатькә аркаланып, бөтен уртагышны Хәйретдин агайга өеп тапшырды. Тота да аңа салына. Әллә димен Хәйретдин агай, бүгенгә генә минем урынга да калып торасыңмы? Кичкенәләрнең берсенә ютәл төшкән, икенчесендә тымау. Карарга кеше юк, карчыкның үз бәбәе. Бу урында Кирамның көрәк тешләре ыржаеп күренеп китә. Килен малчылыкта, сыер сава. Кала Хәйретдин агай. Бер көнгә дә кала, ике көнгә дә Кирамга үпкәләп тормый, рәнҗеми. Ашарга карчыгы Миниса ташый тора, аңа да бер эш, ак тастымалга төрелгән шулпалы чүлмәген ике кулы белән тотып, танавын чөеп, кирт-кирт кенә басып, нәкъ вакытында килеп җитә. Каравыл өе буш чакта, чебен җирки җанга тимәсә, кара каршы утырып кына аш ашыйлар, озаклап, шәбәеп чәй ишәләр. Бәхетләре тигез, хәүф-хәтәр булганы юк. Яз килде, кешеләре ут ягына килгәндә бик саклар. Байлыкның кадерен беләләр. Алай да былтыр җәй уртасында шак кына көлкегә калмады Хәйретдин агай. Әлеге дә баягы шул 11 бүре аркасында инде. Идарәдәгеләр бая шуңа ишарә ясап көлештеләр. Эш былай булды. Йокыдан ук кәефсезләнеп уянды Хәйретдин агай. Төшендә Чиләбене күрде. Җитмәсә, мунча көне дә җиткән иде. Каравыл өе янында малайлар уйнамый түгел. Берәүсен җибәреп кайтарды Хәйретдин агай. Икенче малай юртып кына барып килде. Кирам эштә күренмәде. Хатыны чирләп ята шул абзагыз дип әйткән. Әй, исереп йоклыйла ул, гырлаган тавышы бөтен эшкә ишетелә, диештеләр малайлар. Кирамның андый гадәте бар. Бар гынамы, ярата салырга, кулыннан килсә җырлый-җырлый шешәсенә кереп утырыр иде. Кыскасы, Хәйретдин агайның ак мыегы үргә карады. Кәк жалай, диде ул. Мунча көнем икәнне белеп тә соңга кала. Кирамнарга үзенә барырга туры килде. Хәйретдин агайны мунчага озатып, эштә каласы кеше шыланнарының как идәнендә бер кырыйга авышкан буй-буй тышлы түшәгенә көпшәк кызыл танавын терәп, трактор тавышы чыгарып гырлый-гырлый йөз түбән ята иде. Ялан аягының сары, калын тырнаклы бармаклары гына кыймыл-кыймыл киләләр. Төрткәләп уятып карадылар, башына дәү чүмеч тутырып сап-салкын су сиптеләр, куш йодрык сыярлык борын тишекләренә нашатыр спирты бөркеделәр. Җилпуш хәтле колакларын удылар. Уянмады Кирам. Дөнья яңгыратып эш төкерде дә, башмак иреннәрен кыймшатып, «Әйдә, тутырыбрак сал!» дип мөгрәде. Хәйретдин агайның кәеф табигый рәвештә бик нык кырылды. Күкрәгенә ашу килеп бөялды. «Тфу, нәләт!» диде ул. Жан ашу белән аракыны, эшкешеләрне, шул җөмләдән иптәше Кирамны да сүгеп. Кирам хатыны Гөлниса ике кулына ике бәбәй кыстырып, аны урамга чаклы затты. «Ачулан, Хәйретдин агай, бик нык ачулан, хакың бар,
дежурга үзем барыр идем, күрәсең ич. Ике бәбәй ике төрле тавыш белән бер юлы елап җибәргәч, Хәйретдин агай кулын гына селкеде. Кияүләрен күп булмасын икәнлә, килгәне бер ярты кыстырып килә, дип өстәде Гөлниса. Аз да түгел, ким дә түгел, Кирамның 7 кияүе генә бар иде. Мунча булды, бәлеш миштә, нигә күренмисең карт, дип битенә мул гына кершән ягып, чуклы шәлен иң өстенә кияүз генә салып, юргалап, Миннисада килеп җитте. Хәйретдин агай беренче тапкыр каршыгына җикеренде. Бар дисең монда мунча кайгысы, дип тузынып, каланчага менеп китте. 67 аратаны менеп җиткәнче 4 мәртәбә туктап тын алды. Бер тукты иделек, 2 туктаганы бар иде. Бүген 4 рәт тукталды. Менгәч тә тиз генә исен җыя алмады, тез буыннары йомшап калтырады, күз алдында яшелле-мешелле төрткеләр, дүрткелләр биешеп торды. Һәм кирәк бит, Яскилденең иң югары ышында яшәп яткан Сәләхетдиннәр ягына карады. Ни дип карады инде ул якка, белмәссең. Сәләхетдиннәрнең биек-биек шитәне тирәсендә кара шәүләләр абайлап алды. Сарыкка да охшамаган, сыермалы да түгел, кыймыл-кыймыл киләләр җан ияләре. Ни булыр икән бу карамшыклар? Нәкъ 11 баш. Һәм ул күзләре яшьләнгәнче текәлеп торды да, 11 бүре килгән дип идәрәгә шалтыратты. Аучыларга бүре бар дип әйткенә син, бер-берсен уздырып, күгәргән куш көбәкле мылтыкларын ире ядрәләр белән корып, шаба-шаба авыл читенә барып та җиттеләр. Хуш, ни күрәләр инде булар? Шуны күрәләр ки, көлә-көлә шак эшләре ярылмый буларның. Әле ярый билләрен киң кайышлар белән тыгызлап буган булалар. Сәләхетдин хатыны Гөлбикә биек шитәнгә җилләтергә туннар таратып белгән икән. Нәкъ 11 тун. Тун итәкләре җилфердәп, Хәйретдин агайның ачулы күзенә бүре булып күренгәннәр. Ачулы күзгә тунда бүре булып күренә, онытмагыз. Хурлыгыннан каравыл өен ташлап китәргә дә талпынды Хәйретдин агай. Председатель үгетләп калдырды. Синең хакка каланча куйдырдык, тагын кулын кышытып киләчәксең, китмә, диде. Бер килсә килә бит ул. Былтыр Сәләхетдиннәрнең туны иләс-миләс ясаган иде. Быел әтәчләре хафага төшерде. Тавыш югары ыштан. Шулар тирәсеннән башланды ич. Хәйретдин агайга булай төпченеп тукталуыбызның сәбәбе шул. Безнең кызыклы әңгәмәдә ул төп урынны алмаса да, алдарак шактый кирәкле кеше булып чыгачак. Хәзер Хәйретдин агай белән әйбәтләп танышкач, сүзебезнең башына байрак кына егылып төшеп ботын сындыра язган Гәрәй хан кушаматлы гайрәтле кызыл әтәч янына кайтсак та була. Без әлегә әтәч хуҗасының исемен атамадык. Сәләхетдиннәрнең бирге як күршесе Мирфатих дигән кеше әтәчнең хуҗасы. Шитән Сәләхетдиннәрнеке булса, әтәч шул Мирфатих атлы кешенеке. Хәзер ипләп кенә кош-кортларны өркетмәскә тырышып, шул якларга әйләнеп кайтыйк әле, хөрмәтле укучы. Алга! Аяз Гыйләҗев. Әтәч менгән шитәнгә. Икенче бүлек. Каз үрдәкләр акрынлап тынычланды, тавышлары басылды. Гәрәй хан келәт астыннан чыгып, берни дә булмаган төсле гаярләнеп, канатларын җилпеп куйды. Җиңелмәвен күрсәтер өчен үзеннән бер атламда калмаган куштан сары тавыкка мәхәббәтле караш ташлады. Башын югары чөеп, кикриген калтыратып, күкрәк йоннарын тырпайтып, бая егылган урынына карады һәм янлап-янлап чигенергә тотынды. Шитәннең теге ягында Сәләхетдиннәрнең куе карлыган куаклар арасыннан иң элек тырпайып торган шәш күренде. Шәш артыннан туфракка буялган тар маңгай, маңгайга ияреп, яфраклар арасыннан ике мут күз елтырады. Сәләхетдин малайы Зәйтүн иде бу. Кулындагы шома саплы рогаткасының кызыл резинкасына
үткер кырлы чуйыр таш кыстырып маташа иде малай. Әтәшнең келәт астыннан чыгуын күрүгә, малай читәнгә якынрак тартылды. Ике чыбыкны аралап ярыкка рогаткалы кулын тыкты һәм тагын атып җибәрде. Бу юлы тидерә алмады. Әтәш куш аяклап бер якка сикерде. Муенын сузып-сузып, сугыш шукмары малайга карады. Их, арада биек читән булмасамы, дип уйлады бугай ул. Дәһшәтле кош иде Гәрәйхан. Бала чаганы куркыту гына түгел, кырычтай томшыгы белән шукый-шукый, олыларны да пыркытып куа торган явыз зат иде. Ул арада булмады, Мирфатихлар өй алдыннан озын саплы бакыр чүмеч күтәреп, Зәйтүннең яшьтәше, Әтәшнең яшь хуҗасы Әнәс атылып чыкты. Һөҗүм дәрте белән мавыккан рогаткалы Илбасар аны-моны абайлаганчы, читән кырына барып җитеп, «Ник атасың безнең Әтәшкә бүксә?» дип шәрелдәде. Йылгыр Зәйтүн карлыган яфрагы исе килеп торган ике кулында югары күтәрде һәм әле ушын, әле кул сыртын әйләндереп күрсәтте. «Мә кара, менә трәк, бармы ибрем, бармы? Син аттың аңа бүксә, атмадым, сезнең карт Әтәшегез үзе йыгылып төште». Зәйтүннең мыскыллы сүзеннән гәрләнеп иларга җитешкән Әнәс, чүмешен җиргә атып, ике куллап читән чыбыкларына ябышты. «Безнең Әтәш картмы? Безнең Әтәшме?» «Карт, карт!» дип үртәште Зәйтүннең тиктормас авызы. «Безнең Әтәш сезнең карт йолкышны борып кына сала!» Зәйтүн хата җибәргәнен тиз аңлады. Әтәш турында ярыш сүзен артык озынга җибәрергә ярамый иде. Чынлыкта исә, Әнәсләрнең Гәрәйханы аларның былтыргы салкыннарда өшегән кикрикле ак әтәшләренә көн күрсәтми иде. Ялгышын төзәтергә ашыгып, малай җәһәт кенә сүзне борды. «Ә безнең атаказ сезнең атаказының җанын ала?» «Ала? Җанынмы? Килеп кенә карасын. Сезнең ул арык каздан бәпкә дә булмый әле». Кызганычка каршы, бу сүздә дә Әнәс өстен чыкты. Аларның бүрекле атаказлары метр ярымлы юан муенын сузып, Зәйтүннәрнең казларын шыр җибәртеп куа иде. Дип һаман бирешмәскә тырышты ул. «Безнең куа сыер ике бузау китерде, икене. Икене. Белдең, берсен фермадан урлап кайткач ике булды». Әтәшне бер атуда бәреп төшерсә дә, сүздә тагын ялгыш җибәрде Зәйтүн. Авыл арасында урланган дип телгә кергән игезәк бузаулар турында искә төшермәскә иде. Кыш-кортларны куеп торып, өй эченә керергә, ялтыравыклы шкафлар, пианино, келәмнәр, телевизор, радиоалгычлар, бәллүр вазалар, ишек алдындагы москвич, лапастагы иш планета белән мактанырга, тагын әллә нинди саллы сүзләр табып, Әнәсне йыгып салырга иде. Юк бит, кирәк чагында иң кирәге телгә килми кала. Нишлисең? Беренче классны әйле-шәйлегә быел гына бетергән малай өй эче байлыгы белән мактана белми иде әле. Әткәсенең берәүгә дә баш бирмә, җиңелгәнне җиңгә бетерәләр дигән көндәлек кадгый буйрыгын үтәп кенә Әнәс белән әрепләшеп маташа иде. Телгә тагын Әтәш килде. Чөнки тез атып бәреп төшергәч, малайның борын шактый күтәрелгән иде. Гәрлек! Карт йолкышлары үз хәлен белмичә читәнгә менгән иде, мәтәлеп төште. Гәрлек! Карт булмаса тавыкларыгыз безнең Әтәш янына кирип йөрмәс иде. Булары Зәйтүн әнкәсенең сүзләре булса да, Әнәскә бик авыр ишетелделәр. Ул кызарынып, бүртенеп, ызгышны олыларга күчерде. Сүз ярышы кызды. Бәхәс бары тик Әтәш аркасында гына чыкты дип ялгыш уйлый күрмәгез тагын. Тирәндәрәк аның сәбәбе, эчтәрәк. Әнәс беренчене гел яхшы билгеләренә генә бетерде. Зәйтүннең язмадан һәм арифметикадан өчле чыкты. Аны икенче класска авырлык белән генә күчерделәр. Яхшы билгеләренә генә укыган Әнәскә кичә бүләк өр-яңа шуар кепка эләкте. Кибеттән әтисе алып кайтып бирде. Әнә ул кепка аның кичә генә бритва белән кырылган озынчарак башын мул кояш нурларыннан саклап кукрайып утыра. Кызырягы тырпайган, 8гә бүленгән түбәсендә шаһзадәләрнең алтын тажы сыман тумпак төймәсе дә бар. Бүген иртән Әнәснең әнкәсе кепканы кулына алды да көлеп җибәрде. «Күрше Зәйтүннең борыны төсле икән бу төймә, нәкъ үзе», диде. Әнәс урамга йөгереп чыгуга Зәйтүнне күрде дә, «Синең танауны минем кепка өстенә такканнар», дип сөрән салды. Яңа кепкага кызыгып торган малайлар бердән Зәйтүнгә борылдылар. «Төймә борын», дип дәррәү такмакларга тотындылар. Уку бетүгә яңа кепка гына түгел,
велосипед белән ботинка да вәгъдә иткәннәр иде Зәйтүнгә. Берсе дә ләкмәде. Арифметикадан эшле сөйрәп кайткан төпчегенә Сәләхетдин абзыйның җен ашуы чыкты. Ул дөньяда санау фәнен генә кирәкле һәм бик файдалы дип исәпли иде. Башкаларын мәктәптә укыта алмыйлар аның. Башка кирәкләрен мин сезгә үзем үрәтәм, дип кабатларга ярата иде ул ешкына. Ат кылы кебек эре төкле кашын җыерды да, Әмир Фатих бүлтереге ничәле алган, дип сорады ул. Әнәснең яхшы укуын, математикадан 5 үк алуын ишеткәч, малайны җилтерәтеп алды. Санауны да үрәнмәгәч, тамагыңны ничек туйдырырсың? Кеше арасына ничек керерсең? Дөньяда яшәүне бик җиңел дип беләсең мәллә? Авызыңнан тартып алырга гына торалар. Малайны тәмам гарьләндереп, әтисе Зәйтүннең борнына чиртте. Былай да сызлап торган борынны тимә дип тамгалап, малайлар Зәйтүнне бөтенләй кыздырдылар. Ул уенга катнашмады. Кырт борылды да ишек алларына кирип китте. Байтак бәргәләнде, нидер эзләде. Ниһаять, кызыл резин камерага күзе тукталды. Камерадан 2 кайыш телеп алды һәм бик шәп рогатка ясады. Карлыган куагы арасында әнәсләр ишек алды тирәсен сагалап утырганда, кичәге хурлыклы сүзләр тагын бер мәртәбә аның хәтеренә төште. Әтисенә ияреп, әнисе дә аны ныгырышты. Нинди эшлегә уку булды бу, дип сукранды ул. Тамагы тук, өсте бөтен, шул Камаловлар тәресеннән дә калыша торгач, быел 8-нчене тамамлап йөргән Фирүзә апасы да әнкәсен җөпләп сүзгә катышты. Нигә эшле куймасыннар ди аңа? Яза башласа силәгәй дәфтәренә тия, юеш танау, диде. Юеш? Һаман шул танауга бәйләнәләр. Малайның күңелендә үч алу тойгысы кайнады. Үч тойгысы тышка бәреп чыкты, һәм аның беренче ударын Гәрәйхан татыды. Шитән баррикада аша малайлар шактый әріпләштеләр. Алай гына бушана алмадылар, шитән чыбыгының беренчесен Әнәс суырып чыгарды. Нигә безнең шитәнне сүтәсең, таз, дисә дә, икенче чыбык Зәйтүн кулында иде. Малайларның кайсы җитезрәк дисәк, Әнәс монда алдынгылыкны алды. Шитән арасына баш сыярлык булгач, ул бакыр шүмешен тотып теге якка үтеп өлгерде. Кирүе булды, шүмеш белән Зәйтүннең башына берне тондырды. Әле йодрык белән сугарга мөмкин. Терсәк белән хайранлык төрткәләгәннәре бар иде Зәйтүнне. Артына шап итеп тибеп калганнары бар. Мәгәр моңа кадәр, шушы хурлыклык көнгә кадәр, әле беркем дә аның башына бакыр шүмеш белән кундырмаган иде. Кундыручысы кем диген тагын? Менә кайда ул гәрлек. Аның кара күзләреннән ут ышкыннары коелды. Нәзек муены кырыс чыбык кебек турайды. Біләк мускуллары кас күкәй хәтле булып кабардылар. Ул күлмәк итәге астыннан шалбар кайышына кыстырган рогаткасын тартып чыгарды да, агач сабы белән Әнәснең чыгынкы киңшә маңгаена берне китереп төртте. Хурланды Әнәс тә, Зәйтүнгә таба ыргылды. Шул мизгелдә алмагачлар, карлыган куаклары белән шыпланган ярым караңгы бакча яктырып китте. Аның кепкасы бөтен малайларының күзен кызыктырган 8 бүлкәле, төймә түбәле искиткеч матур шуар кепка ышып төште. Һәм малайның шәп-шәрә аппак башы көнгә ачылды. Кабак баш, диде Зәйтүн. Шуен маңгай, диде Әнәс, кепкага иелеп. Һәм Зәйтүн, түз Әнәскәй түз, фабрика ярлыгыда алынмаган өр-яңа кепкага китереп басты. Валлаһи, тырнагы 3 ай киселмәгән, 3 атна су тамчысы күрмәгән кап-кара аягы белән кепка өстенә менде. Әнәс күзләрен шытырдатып йомса да күрде. Аның мактанышы өр-яңа, күзнең явын алырлык бүләк кепка Сәләхетдин бузавының кайракланган табаны астында калып, шиле-пешле тәбикмәккә әйләнгән иде. Һәм ул гомерендә беренче мәртәбә жан ачуы белән шинап, бакыр шүмешкә тотынды. Шап иттереп Зәйтүннең тар маңгаена тагын берне кундырды. Зәйтүн 2 куллап маңгаен уарга тотынды. Коралсызланды, рогаткасы җиргә төште. Җитез Әнәс аны аяк эше белән эләктереп, әллә кайларга, бәрәңге ызаннары арасына угыргытты. Соңыннан күп мезләсәләр дә, рогатканың табылмавын бары тик көзен, бәрәңге алганда гына берәр сабакка уралган, кояшта янып өзелер дәрәҗәгә җиткән резинка чыкканын искәртеп узыйк. Ни хикмәттер, ул төптә бер генә юньле бәрәңге дә юк. Бөтенесе шатлы да бутлы,
кәкре дә бөкре иде. Рогатка күздән гаип булса да, аның катнашында башланган гауганың шактыйга сузылачагын зирәк укучы сизенгәндер дә инде. Дөрес сизенәсез. Малайлар әүмәкләшә торгач, ике карлыган куагын изделәр, байтак кура җиләге сабагын сындырдылар. Ниһаять, Әнәс өскә чыкты. Зәйтүннең корсагына менеп утырды. Ике бармагы белән тегенең пышык борынын кысты. Булдымы, ашадыңмы, туйдыңмы бүксә? Тимәссеңме безнең әтәшкә яңадан? Җибәр, дип тырылдады тыңкыш Зәйтүн, яткан җиреннән аркасын дугаландырырга һәм Әнәсне чиеп ыргытырга тырышып. Тик Әнәс аны нык иярләгән иде. Ике яктан касыгына үкшәләре белән тибеп, Зәйтүнне бик тиз ипкә китерде. Яңадан атмам, дияргә мәҗбүр булды Зәйтүн. Малайлар кепканың аста калганын абайламаганнар. Бер заман калкынсалар, җирдә үлән суына манчылып төсе үзгәргән бер чүпрәк кисәге күрделәр. Бу әлеге дә баягы өр-яңа кепка иде. Зәйтүннең дә эш шәптән түгел, маңгай ике урыннан күгәреп шешкән, күз төпләре тырналган, яңак сыдырылган, шалбар төбе умырылган, күлмәк сәдәфләре кыйылган. Әнәс бүләк кепкасын тезенә каккалап торды да, сиздермичә генә Зәйтүнгә берне китереп төртте. Очлы йодрыгы белән Зәйтүннең кабыргасына ямады. Моңарчы еламыйча түзгән иде Зәйтүн. Хәзер авызын түгәрәкләп, урт тешләрен күрсәтеп, бакча тутырып акырырга кереште. Шул чакта Зәйтүннәрнең булдыры ягыннан усал, коры тавыш яңгырады. Эй, сугыр шукмарлары! Икегез дә атлагыз әле монда. Зәйтүннең 8-нчедә укып йөрүче апасы Фирүзә тавышы иде бу. Малайлар сискәнеп куйдылар. Аяз Гыйләҗев. Әтәш менгән читәнгә. 3-нче бүлек. Соңгы 1-2 елда Фирүзә сүзгә саранланды. Аның тавышын урамда түгел, өйдә дә бик сирәк ишетә иделәр. Бер нәрсә сөйләшми диярлек. Чыга, кайта, урамда очраганнарга сәлам бирми, төнтекләнеп, башын иеп читкә карап уза. Өйдә чакта күбрәк вакытын көзге каршында үткәрә. Кит, затсызланып көзге алдында боргаланма, дип әнкәсе 40 тапкыр кисәткәндер инде. Фирүзә колагына да әлми. Шулай да 41-нче тапкыр кисәткәч түзми. Әллә бизәнеп утырган кеше бармы? Дәрес укыймыш мин, дип усалланып, каш астыннан гына карап ала. Хак, өйдә кеше барда Фирүзәнең күзе күбрәк китап битләрендә була. Яшен тизлеге белән көзгегә карап алуын ул берәүгә дә сиздерми. Ә инде кеше юкта. Соңгы кеше артыннан ишек шапылдап ябыла, Фирүзә җиңел сулап китабын бер якка этәреп куя. Идәнгә төшсә дә иелеп алмый. Кулларына таяна һәм күзләрен түгәрәкләндереп көзгегә йотыла. Ул бик озаклап, бик җентекләп үзенең йөз әгъзаларын өйрәнә. Тел ұшы белән иреннәрен ялый. Очлы колаклары янында бүдеркәләнеп торган йомшак шәч бөртекләрен төкеркләп шылата, тагын да ныграк бүдерәли. Күлмәген ике күкрәк турыннан да шиметеп, алга калкыта. Түшләр акрын үсә. Аннан сул кулының имән бармагын иреннәренә аркылы куя да, тырнагын шәйни кирфекләрен, кашын, муенын, маңгайын җентекләп, берәмтекләп күздән кичерә башлый. Күзәткән саен гаепне күбрәк таба. Муены нәзегрәк тоела аңа, ияк тә очлырак, яңаклар да юкарак, борын да җәенкерәк. Әле ярый Зәйтүн борыны миңа булмаган, нишләр идең? Чынлыкта исә Фирүзә бер дә ямсыз кыз түгел. Очлырак ияк тә килешә аңа. Муены да нәзик түгел, килешле биек муен. Яңаклары алланып, янып тора. Тик ул берсеннән дә риза түгел. Борынын да, ияген дә яратмый. Көзге каршына килдеме, чырае яңгырлы төндәй караңгылана. Ташлап та китә алмый көзгене, аннан башка да яши алмый. Ярата иделек үзен Фирүзә. Каш кирфекләреннән дә бик канәгать иде, күзләренә дә исе китеп сокланып карый иде.
Авылда бер шибәр дип саный иде үзен моннан 2 ел элек кенә. Менә 2 ел инде кыз белән көзгедәге шытык шәүлә арасында кискен бәхәс, көрәш бара. Ул язда аның бит очларына вак-вак кына кызыл төрткеләр килеп чыкты. Калкып төртеп тә чыктылар, Фирүзәнең йокысын да качырдылар. Йокысызлык һәммә кешенең, шул исәптән үсмер кызларның да холыкларын тамырдан үзгәртә торган була. Күзгә күренеп үзгәрде Сәләхетдин кызы. Арага шуны да кыстырып куйыйк. Кызның әнкәсе Гөлбикә апа үзе дә кешеләрнең тышкы кыяфәтенә бик нык игътибар бирә иде. Гөлбикә медицинага һеч бер мөнәсәбәте булмаса да, яз килде авыл халкының ябыклыгын яки симезлеген тикшереп кенә яши иде дисәк тә, хаталанмабыз. Яман иде аның ул холкы. Мәсәлән, һәр көн кичен эштән яки биләмнән кайткач, көндез очрашкан кешеләренә бәя бирә башлый. Яңалыкларны, ишеткән гайбәтләрен өйдәгеләргә сөйли. Фәлән апа белән ашта янәшә утырдык әле. Ул ябыклыгын күрсәң, кояштыр, ант, бармаклары үтә күренмәле, янбаш сөякләре тырпайган, аяклары сәнәк сабы юанлыгы гына. Ире ничек тора микән аның белән? Дип башлап китә дә, урамда очраган, эштә күрешкән, юлда сөйләшкән авылдашларының тулы симезлегенә төгәл бер отчет бирә. Авыл хатыннарының кайсысының балтыры юан, кайсысының биле нәзек, кайсысының түше тулы да, кайсысының арты бик юка, кырышып биткән. Һәммәсен бәйнә-бәйнә, үтергеч мыскыллау сүзләре кушып арттырып сөйләргә ярата Гөлбикә. Берсен дә мактамый. Һәммәсенә ачы сүзе, зәһәр агылы теле кагылып уза. Берәүләрне озын итеп, жан биздергеч ваклыклар белән тасвирласа, икенчеләргә бәһәсе кыска, әмма кыскасы да үтергеч зәһәр була аның. Карашкы, ашбит, аш әрвах, үлемнән калган, зираттан җәяү кашкан, сөйкемсез, шарсөяк, кылга, токбаш кунасы, шүрәле, кытсыз. Тагын әллә ниләр. Симез кешеләргә тагын да аяусызрак ләгә. Ит бүкәне, кышлау умарта, апара чиләге, сыра мичкәсе, шушка лаканы, буаз сыер, мышкылдык, ширек пешән кибәне, метр баганасы, ди тазаларга Фирүзәнең әнкәсе. Кунакка барамы, су алырга төшәме, кибеткә керәме, базарда йөриме, очраган бер кешегә сәлам бирүдән элек үз җырын җырлый башлый. Ябыгып, тартылып киткәнсең, күз төпләрең кара янган, әллә ирең мүкләгешәме, әллә җилегеңә рак-мазар кирде микән, дип һәр кемнең котын ала. Хатын-кызлар бигрәк тә өендә кашык аяк шалтырый торганнары, Гөлбикәнең шуар күлмәге күренүгә урамның икенче ягына ташланалар. Тыкрыкларга кирип пысалар. Һич йомышлары булмаган кешеләрнең капкаларын кагалар. Кешенең тормышында, белемендә, уңганлыгында аның һич бер гаме юк. Берәр кеше турында белешергә теләсә, Гөлбикә бер сорауны гына бирә. Симезме, я ябыкмы дип кенә сорый. Симез икән, аңа бер бәя. Ябык икән, аңа рәхим шәфкать юк. Һәммәсенә агуы җитәрлек. Олы кызлары Рауза, әткәй, әнкәй, кияүгә чыгам, янбакты егете белән кушылабыз дип хат язгач, Сәләхетдин хатыны, егетең ябыкмы, симезме дип телеграмма суктырган. Зәйдә телеграмманы алмыйча, бик озак тинтерәткәннәр. Алма агачыннан ерак тәгәрәми, тәгәрәсә дә, шул агачныкы булып кала. Күп очракта бу наян сүз үтә рас килә. Ул атага, кыз анага охшый. Фирүзә дә әнкәсенең бәһә сүзләрен шырык-шырык көлеп, яратып тыңлап үсте дә, бик яшьли иптәш кызларының тышкы сурәтләренә күз сала башлады. Мәктәп елларында аның бу гадәт холкы тирәнәйде, кызның табигатенә әйләнде. Классташлары аның әрем теленнән бик иртә жык күрделәр. Сипкел битле Руфаниягә дә ләкте, шак кына камытрак аяклы Кифаяга да көн күрсәтмәде Фирүзә. Физкультура дәресләрендә, тәнәфесләрдә гел ул булып йөреп күрсәтә иде. Сәләте бар нәләт суккан кызның, охшата. Сол күзе шалыр шибәр Нәфисәгә мәктәптә бөтенләй көн юк иде. Фирүзәне тактага чакыралар, чыга, шатнатып сөйли. Укытучы аны күрми, аның күзе класста. Фирүзәгә диңгез тубыктан, ул Нәфисә булып күзен шалышайта. Кифая төсле аягын кәкрәйтә, классташлары йыгыла-йыгыла көләләр. Фирүзәгә шул гына кирәк тә. Нәфисәнең партасына капланып елый башлавын, Кифаяның комачтай кызаруын ул гадәти хәл дип исәпли. Иптәшләрен көлдерә алса, аңа шул җиткән. Берәрсез чәч тарамыйча, тырнак кисмичә,
яки үтүкләнмәгән күлмәк киеп килсәме, аңа көн бетте. Фирүзә шул сәгатьтә үк Стена газетасында көлке мәкалә бастыра. Кыяр борын асып, шакшы камыт кигертеп, сүрәтен ясап та куя. Кулы ята, язуы да матур Фирүзәнең, рәсемне дә хайран килештерә. Чиста, пөхтә булу өстенә һәр яктан уңган кыз Фирүзә. Шәше ике калын толымга шак сыйып ыспай гына җилкәсендә ятып тора. Китап дәфтәрләре тышланган, күлмәк, галстук үтүкләнгән, баш яулыгы, кул яулыклары, алъяпкычы кардай ак. Җыелышларда гел аны мисалга алып сөйлиләр. Мәктәптә яңгыраган мактау сүзләре бераз артып, күпереп тиз үк өйгә дә барып ирешә. Ата-ана ул мактауларга үз сүзләрендә өстәп, кызга киләчәккә туп-туры юлны күрсәтәләр. Артта калма, алга чыгарма, артта калганны изәләр. Кемнеке дигәндә, югары оч Сәләхетдин балалары дип әйтерлек булсын. Шушы тоташ мактау җилбәзәк кыз күңеленә баллы яңгыр булып ява, һәм аңа башкаларны күрәләтә кимсетергә хокук бирә иде. Бөтен мәктәп, бөтен авыл күз текәп, мактап торган классташларына Руфания да, Кифая да, Нәфисә дә сүз әйтергә базмыйлар. Каршы төшкәнне, сүзен кире какканны яшьтән үк өнәмәде Фирүзә. Кичермәде дә. Якын дуслары, жан сердәшләре булмаса да, башкалар аңа ярарга, һич югында яраклашырга тырышалар иде. Әче теленнән дә, яман холкыннан да бөтен мәктәп куркып, калтыранып тора иде. Көннәрдән бер көнне, теләсә кемнең табигый кимчелегеннән көләргә яралган авыз йомылды да куйды. Кызның чип-чиста ал битенә битшәләр чыгып сибелде. Шул хыянәтче төрткеләр Фирүзәнең үткен телен кисте. Башта биттә булдылар алар, аннан сикерешеп маңгайга менделәр. Борын өстен сардылар, кыскасы 14 яшьлек кызның ике бите язгы күк төсле кызгылт йолдызлар белән шуарланды. Үшекләүләр бетте, бәйләнүләр онытылды, шып булды кыз. Җәйгеселәрдә бетәр әле, үсмер чакта була инде, дип юатты әнкәсе кара кайгыга сабышкан кызны. Авылларында фельдшер булып эшләүче Вәзилә апасы дару майларның ниндиен генә алып кайтып карамады. Шәһәрдән әллә нинди лосьоннар, кыяр кабак сулары, француз кремнары кайтартты. Николаев шәһәрендәге ал җилкәннәр фирмасының кремнары шифалы икән дип ишетеп, аларны эзләп таптылар. Берсенең дә файдасы тимәде. Уку бетте, җәй җитте. Каникуллар узды, җәйге шилләдә төрткеләр аз-маз җыелып торган кебек булдылар да, көзен, нәкъ укулар башланыр алдыннан, җылы яңгыр артыннан ишелеп чыккан гөмбәләр шикелле бөтен биткә таралдылар. Ашыга-ашыга маңгайга, борын яфракларына менеп кунакладылар. Колак артындагыларын кеше күрми әле, анда да баралар. Аңа беркем үчекләп сүз әйтмәде, үртәмәде, җәберләмәде. Шулай да баштагы көннәрдә ул 2 көн дәрескә бармады. 2 көн көзге каршына утырып тоташтан үкседе. Сердәше көзге иде. Дошманы да шул булды. Укучылар казлар кебек тезелешеп бәрәңге алырга чыктылар. Бармады. Иптәшләре чөгендердә эшләделәр, күренмәде. Урманга агач кәүсәләренә сарган корткыш күбәләк күкәйләрен җыеп яндырырга йөрделәр. Эз дә басмады. Тавышы матур, элек сәхнәләргә менеп җырлый торган иде. Хәзер бетте, эзе дә юк. Бит маңгайын карчыклар шикелле яулыгы белән каплап килә дә, клубның ут яктысы төшми торган почмагында мыштым гына утыра. Нигә Руфания төсле сипкелле, я булмаса Кифая кебек камыт аяклы түгел икән мин, дип уйларның төрлесен уйлый. Элегрәк классташ малай Фәрид очрашканда кыздан күзен аера алмый иде. Хәзер очрашсалар, аңа да бер генә җикернә. Сиңа ни кирәк тагын? Нигә шиләясең? Кайта да мендәргә капланып елый. Иртән әнисе мендәрне кояшка чыгара. Ашый да, китабын тезенә куеп, көзге каршысына утыра. Фирүзә, суга бар. Күрмисезмени, укыйм. Фирүзә, мунчаяк. Дәресләрем күп. Фирүзә, он иләше кызым, вакытым юк. Бармый, якмый, иләми. Көзгегә бага да битендәге битчәләрне саный. Юк, битмиләр дә, кимемиләр дә. Арталар гына. Руфаниягә дә чыкты топлар, Кифаяга да, Нәфисәне дә чит итмәделәр, берән-сәрән аның битендә дә күренә. Аларга ярый, аларга килешә. Берсе сипкелле, икенчесе камыт аяк, өченчесендә шалыш күз. Тик нигә алар яз килденең иң чибәр,
иң пөхтә, иң уңган, иң бай тормышлы югары ош Сәләхетдиннең иң иркә кызы җырчы Фирүзәнең ал битен ямсезләделәр. Бармы дөньяда хаклык? Яскилде авылы зур да, былай бик бәләкәй дә түгел. 7 авылны берләштергән Урал колхозының бер бригадасы гына, иң олы бригадасы. 4-не бетергәч, алар моннан 3 чакрымдагы Түбән авылга йөреп укыдылар. Мәктәп шунда. 9-10 классларда Фирүзә Түбән авылның 2 катлы таш интернатында турып укыячак. Ул бу көннәрне күз алдына китереп уйлый башласа, күз алдындагы кара болытлар тагын да куйра. Әле монда өйдә чакта, ялгызың каласың да көзге белән серләшәсең, үзеңә үзең генә текәлеп карап торганда, юанырлык мәгънәләр дә табып була. Иреннәре сусыл гына аның, кабарынкы, кирфекләре куе, озын, күз читләренә күләгә төшереп торалар. Көттереп кенә булса да, күкрәкләр дә йомырланып килә. Тәне аппак Фирүзәнең, биле нәзек, тик менә бите, маңгае. Күз сиңа карап торганда, ничек көзге алдына барып басмак кирәк? Газап булачак интернатта Фирүзәгә, үлем булачак. Әллә аның эше бетәрләрме? Иртән көзгегә карый да, көрсенә. Кичен уфылдый да, көзгене каплап куя. Апасы Вәзилә аны күргән сайын көлә. Аптырама апайым, бетәләр алар. Яз килде дә синнән сылу кыз булмас әле. Булыр анысы, булыр. Фирүзәнең бүген үк иң сылу буласы килә. Артта калма, алга уздырма, артта калсаң абынырсың. Әллә дөрес күрсәтмиме дип, җиңе белән көзгене сөртеп карый, аппак көзгеләре дөп-дөресне күрсәтә. Онытмаган булсагыз, Фирүзәнең быел 8-не тамамлап килүен әйткән идем инде. Хәзер алар Түбән авылга имтихан тапшырырга йөриләр. Бүген консультациягә барырга тиешләр иде. Машина юк икән. Машинаны кышыткан ташырга куйдык шул үскәннәрем, диде бригадир һәм читенсенеп кенә Фирүзәгә карады. Ишетсәләр дә, машина булмаслыгына ышанмадылар алар. Яз килдедән 8-дә 11 бала, 7 кыз, 4 малай. Арада теге Фәрит тә бар. Ничек килмәсен ди машина? Ел буе йөрттеләр аларны, илтеп куйдылар, барып алдылар. Нигә бүген генә җәяүгә калдырсыннар? Имтихан алдыннан, 8-не бетергәндә генә. 1-2 рейс кышыткан кайтарыр да, шофер Галәви авызын йырып килеп тә җитәр әле. Озакка мәллә, әнә генә Түбән авыл терәлеп тора. 3 чакрымда гына. Малайлар, әйдәгез җәяү сыпырдык, дип үгет бирделәр. Кызлар күпчелек, алар бер авыздан риза. Фирүзә генә каршы. Җәяү? Бүген җәяүгә ризаларсаң, алар гомергә машина бирәчәк түгел, диде ул. Консультация, диделәр кызлар бер тавыштан. Көтеп торырлар, янмыйдыр ич. Кифая бик карышыр иде дә, Фирүзәдән курка. Тотар да, синең камыт аяк белән тәпили башласаң, төр җиткерерсең дияр. Нәфисә барык дип бик әйтер иде. Шүрли, синең шагыр күзең белән кайда ялгыш, кайда дөрес икәнен аерып күреп булмый, дияр. Сипкелле Руфания күптәннән аның белән сөйләшми. Малайлар өмет белән Фәриткә текәләләр. Ул да Фирүзәгә каршы төшеп маташмый. Машина килмәсен дә беләләр. Ауныйлар чиремдә, юаныч тапкан булалар. Фирүзә гадәтенчә читтә утыра, уенга катнашмый. Күзе юлда, уе юлда. Кемдер туп алып килде. Көн аяз, чирем яшел, җир тигез, тибәләр генә. Оша туп. Консультациядә читтә кагайып утырган Фирүзә дә биразга онытылды. 1 сәгать дисәм аз, сәгать ярым дисәм күбрәк булыр, шактый уйнадылар. Шул чакта авыл ягыннан велосипедлы бер кеше күренде. Малайлар сискәнделәр, иясез калган туп тәгәри-тәгәри Фирүзә янына ук килеп җитте. Ул аңа әйләнеп тә карамады. Классташларының Җәмил абый килә, нигә соңга калды икән ул? Бүген футбол матчы билгеләнгән иде бит. Каптык, дип ашыгыч пышылдауларына да колак салмады. Килүчегә дә борылып карамады Фирүзә. Чыннан да, бу алар мәктәбенең физкультура укытучысы, җәен кышын мәктәпкә я чаңгы, я велосипед белән бара кайта йөрүче Җәмил Камалов иде. Сез нигә монда? Диде ул велосипедыннан җитез генә төшеп. Машина килеп җитмәде бит абый. Иртәдән бирле машина көтеп ятасызмы? Җәмил Түбән авыл ягына карап алды. Үлән ташырга куйганнар, бер килер әле. Җәяүгә ни булган? Нәфисә Кифаяга карый, Кифая Руфаниягә, җинаулашып бер читтә утырган
Фирүзәгә борылалар. Малайларның баш түбән иелгән футбол тубы тибеп тирләгән җилкәләрдән пар күтәрелә. Фирүзә утырган җиреннән генә тупны аягы белән бер читкәрәк тәгәрәтте дә, «Без җәяү йөрмибез, абый», диде. Һәм башын артка чөеп укытучысына карады. Һич каушамады Фирүзә. Битенең бетчәле икәнен дә бер мизгелгә онытты. Беренчедән, Җәмил әллә кем түгел, аларның терәлеп торган күршеләре Мирфатих малае. Икенчедән, физкультура укытучысы гына, эшле чыгарыр дип куркасы юк. Өченчедән, шушы Җәмил Фирүзәнең апасы Вәзилә артыннан йөри. Күләгәдә йөри, артымнан калдырмыйм, алга чыгармыйм дип мактанды апасы. Җәмил бик ашыга иде. Әллә ничә мәртәбә юлга күз ташлады. Алай да велосипедын Фирүзәгә табарак тәгәрәтте. Нигә җәяү йөрмисез инде сез? Хәзер иң ярлы кеше дә җәяү йөрми, берәү дә. Без замана балалары. Башкаларның колак үрә торды. Шактый һавалы бу җавапка укытучылары ни әйтер икән? Ичмасам, шул Фирүзәнең койрыгын кыса алмасмы? Нәфисә Кифаяга карый. Әйдә, китик яхшы чакта дип ымкага. Кифая Руфаниягә пышылдый. Әллә кайчан барып җиткән булыр идек. Малайларның күз җиргә тәгәрәгән. Тузанлы битләреннән кара тир ага. Бер Фирүзә генә хәрәкәтсез. Хәрәкәтсез үк түгел икән. Күкрәгендә яткан калын тулымнарын берәм-берәм артка чөйде. 3 минут дисәм азрак, 5 минут дисәм арттырган булырмын, мәгәр шактыйга тартылды чирәмлектәге тынлык. Менә бит ул нинди югары ышның Сәләхетдин кызы Фирүзә. Укытучының авызын йомдырды. Тик Җәмилнең авыз йомарга бер дә исәбе юк иде. Иркә кыз Фирүзәнең холыксыз гадәтләренә аның байтактан теше кыжырый иде. Кистереп әйтергә җае чыккан гына юк иде. Ул велосипед тәгәрмәшен Фирүзәнең тәбәнәк үкчәле ак туфли янына ук китереп җиткерде. «Оят!» диде ул аңа туп-туры карап. «Космоска җибәрерлек егетләр кызлар эшсезлектән симереп монда ятасыз. Уттай эш өстендә машина теләнеп йөрергә ничек телегез бара?» Сәләхетдин кызына аерым өлеш чыгарды Җәмил. «Ә сиңа, Мөхетдинова, җәяү йөрү файдалы гына булыр иде. Спорт ул җәяү йөрү. Өйдә эшләмисең, ата ялкау, спорт белән физик эш, хәрәкәт белән дус булсаң, кайбер кимчелекләрең тизрәк узар иде. Дөньяга дөм урынып елап йөрмәс идең». Җәмил абыйлары мактаулы кызга әнә шулай диде. Әллә ни уйлап та әйтмәгән иде югыйсә. Бары тик Фирүзәнең былтыр көз чөгендердән качуын, бәрәңгегә чыкмавын, зарарлы кырткычларга каршы көрәштә актив катнашмавын күз алдында тоткан иде. Кыз үзенчә аңлады. Авырткан җиргә җил дә тия шул. Кыз Җәмил абысының сүзен бетчәле битен мыскыллый дип кабул итте. Мунча чабынып чыккандай кызарды. Кашы җимерелеп, күз кабаклары өстенә салынды. Аскы ирене язгы тамчы кебек менә тамам дип калтырап тора башлады. Җәмил артыгын төпченеп тормады. Ул бик ашыга иде. Велосипедына сикереп атланды да түбән авылга элдертте. Малайлар кызлар иркенәеп, сулышлары киңәеп, яңа юылган тәрәзәләр кебек балкып, гөрләшеп, аның артыннан иярделәр. Иң алдан озын торыклы Фәрит чаба, аның артыннан Нәфисә сикергәли, менә алар алгарак чыктылар, җитәкләштеләр. Үлде Фирүзә. Бетте Фирүзә. Чирәмдә бер башы калды. Талгын гына җил исә, баш очында гына тирбәлә-тирбәлә тургайлар сайраша. Кузгалмады Фирүзә. Байтак утырды. Гәүдәгә калыкса да, ябыклыгы күзне кисеп торган чуар бузау кыз янына ук килде. Башын иеп иснәде, иреннәрен ялмаштырып толым очындагы ак тасмага үрелде. Башка чак булса, Фирүзә сикереп торып кулына ни эләксә, шуның белән бузауның сыртын тияр иде. Бүген эндәшмәде. Киресенчә, нигәдер бузауны ифрат нык жәлләде. Кабыргалары беленеп тора бичараның. Кыз ике кулы белән умырып алып, бузауга чирәм сузды. «Мә, аша, аша!» Иң кырый ишек алдыннан гәүдәгә Фирүзә хәтлегенә әби килеп чыгып, акрын-акрын аларга якынлашты. «Чирле бузау, язын салкын тиде», дип аңлатты әби. «Рәхмәт, миһербанлы бала икәнсең». Фирүзәнең ике күзеннән тулышып ике чишмә акты. Консультация онытылды, һәммәсе кирегә китте. Кинәт
яз килдене яңгыратып, әтәчләр кычкыра башлады. Тавыклар кытаклады, үрдәкләр бакылдады, күркәләр гылдырдады. Алар һәммәсе дә Фирүзә ямсыз, Фирүзә кутсыз, Фирүзә артта калган, Фирүзә шушы чуар бузау төсле дип шаулашалар кебек тоелды. Ул сумкасын ике төс күмәченә алмаш-тилмәш бәрә-бәрә югары очка менеп барганда, колагына шаң тавышы килеп иреште. Ямсыз, кутсыз дип шыңлый иде шаң. Тавышлардан колагы тынып, хәлсезләнеп кайтып керсә, инесе Зәйтүн авызын тәвә кышы күкәе хәтле ачып, ян бакчада елап тора. Янында баягы кутсыз Җәмилнең инесе Әнәс тә бар. Сугышканнар бугай. Эй, сугыш шукмарлары, кәрлә пәһлеваннар, икегез дә атлагыз әле монда, дип тамак төбе белән кычкырды кыз. Малайлар шым булдылар. Бу буйрыкка буйсыныргамы юкмы дип уйлап алды да, үзен гаепсез санап, Әнәс тә Зәйтүнгә иярде. Нигә сытылдың? Диде Фирүзә Зәйтүнне җилтерәтеп. Әнә ул, Мирфатих тәресе кыйнады. Ә син, буламык, шуңа бирешеп тордыңмы? Һәм Фирүзә аны-моны көтмәгән Зәйтүн сытыкның ян башына берне кундырды. Малай бөгелеп төште, танавын тарта-тарта шыпырт кына үкси башлады. Әнәс аның дер-дер калтыранган иңенә кулын салды. Авырттымы малай, нык суктымы? Дип сорады ул. Зәйтүн яшьле күзләрен мөлдерәтеп, гаҗәпләнеп әле генә дошманы булган Әнәскә күтәрелеп карады. Фирүзә фыр итте дә Әнәснең кулыннан 8 бүлкәле кепкасын йолкып алып, югарыга чөйде. Кыска гына гомерендә күпне күреп өлгергән кепка кош булып очты да, Зәйтүннәр тирәгенең иң куе ботаклары арасында кунып калды. Үзләренә сәер кунак килгәнне күреп, югары чыпчыклары куркынып чыркылдаштылар. Фирүзә өйгә шабып керде, сумкасын карават астына угатып бәрде дә, көзгегә килеп капланды. Санарга тотынды. Берсе дә кимемәгән. Күпме вакыт кояшта утырса да, битендәге төрткеләр нәкъ 53 иде. Ул кинәт, нигә теге ямсыз бузауны туктап җибәрмәдем дә, нигә Мирфатих тәресе мин суккач Зәйтүнне жәлләде соң әле, дип уйлады. Үз уеннан үзе куркып китте. Аяз Гыйләҗев. Әтәч менгән читәнгә. 4-нче бүлек. Җәмил әллә кайчан мәктәп янындагы спорт мәйданында 9-нчы класс футболчылары тренировкасында булырга тиеш иде. Ул ашыгып өйдән чыгуга, үзләренең 5-6 үй ашагына яшәгән Сәрвәр бикә апаны очратты. Больницага барырга чыккан икән мескен. Төне буе тешем сызлады. Шыдар гына әмәлкәем юк. Түбән авылга ук төшеп җитә алмам. Фельдшер Вәзилә янына кирип чыкканда ару булыр иде. Азрак җиңеләймәсме? Уф, диде. Яңакларын иске тире бияләй белән җылытып бәйләгән карчык яныннан Җәмил тиз генә узып китә алмады. Велосипедыннан төшеп, әбекәйне җитәкләде. Аннан култыклап угалды. Медпунктка шактый узак төштеләр. Ике урында утырып ял иттеләр. Әби туктаусыз ухылдады. Җәмил карчыкка сиздермичә генә кул сәгатенә күз төшереп алса да, Сәрвәр бикәне ташлап китмәде. Юк вакытын бар итеп, җылы кулдан авыруны Вәзиләгә тапшырды. Вәзилә дә аны тиз генә яныннан җибәрмәде. Чыга башлагач, өй алдында куып җитте. Азмас караганчы түз инде, бик тә шәүшәлек карчык ул Сәрвәр бикә әби. Үзем генә тотынырга куркам, яшәпшеп китәр, диде. Теш врачы түгел мин. Кире борылып керергә туры килде. Вәзилә кеше якта бик озак мыштырдады. Урындык аркасына башын куйган әби үзлексез ахылдады. Җәмил, түземлеге бетеп, Вәзилә янына чыкты һәм сәгатен күрсәтеп, безнең бүген бик җаваплы очрашу, ашыгам, дип пышылдады. Вәзилә кара белән сызылган нәзек, кыйгач кашларын сикертеп алды. Синнән башка да тибәрләр әле тупны, дип куйды. Җәмил Вәзиләнең тел төбен бик яхшы аңлаганга, сүз көрәштереп тормады. Инструментларның суда кайнап чыкканын да, Вәзиләнең Сәрвәр бикә әбинең авызына бик озаклап дару тамызганын да сабыр гына уздырып җибәрде. Медпункттан чыгып, 2 шатлам китүгә үк,
эштән әбинең яшьләрчә киткелдәп көлүен ишеткәч кенә, аңа нигәдер сәер һәм бик шикле булып китте. Әллә бәхетсез юлга чыктым инде бүген, дип уйлап алды. Ә булай чынлыкта Җәмил бәхетле егет. Моны алдан ук белдереп куйыйк. Бәхетне һәр кемнең үзенчә аңлавын, үзенчә күз алдына китерүен, хөрмәтле укучылар, үзегез дә бик яхшы беләсездер. Берәүләр бәхетне хезмәттә күрә, эш өстендә татый, икенчеләр туктаусыз байлык артыннан куа, көне-төне мал арттыра. Данлы бәхетнең иң югарысы, иң татлысы дип санаучылар да бар. Җирдә халык төрле, кешеләр күп, зәвыклар чуар, бәхетнең аңлатмалары да төрле һәм каршылыклы да. Җәмил исә үзенчә бәхетле иде. Максатына ирешә барганы өчен бәхетле. Шулай уйлый егет, шуңа ышана. Максаты да буш хыялларга таянмаган аның, үз рух көченнән, үзенә ышанудан туган, җирле нигезле максат. Яшьтән үк буш өметләр белән яшәмәде егет. Үз тырышлыгына ышанды, үз көченә таянды. Әле бик бәләкәй чагында мәктәпкә дә кермәгән иде. Язгы ташу тынар-тынмаста олы суны йөзеп чыгам дип әтәчләнде. Йөзеп тә чыкты. Дөрес, тамак төбе кызышып, ютәлләп атнага якын тулып астында ятты. Мәгәр үз сүзен сүз итте. Олырак малайлар кытыртканнар иде аны кытыртуын. Яскилденең иң биек тавыннан, Бөркет оя типкән Уралның иң соңгы тамырлары арасындагы биек кыядан чаңгыда шуып төштеме? Төште. Бусында беркем кытыртмады. Шаһиты да бер генә кеше иде. Күрше Сәләхетдин кызы Вәзилә. Шуып төшкәндәге рәхәтне белсә идегез сез, тезләре бер-берсенә тияр-тимәс кенә калтыраналар. Колак төбендә сызгырып тау җиле ургыла. О, тау җиленең нинди тыгыз, нинди җитез икәнен малай беренче тапкыр шунда татыды. Үзәннәрдә искән шыпшык җиле түгел инде ул. Тауда сызгырган бөркет җиле, егетләр җиле. Оша Җәмил. Җил аны канатландырып очырта, сикертеп тә китә. Аяклар җиргә тими, егылмый мәгәр. Гәүдә нык, сыгылмалы, кулларда көч, кулларда нык таяклар, чаңгысы да әтисе ясап биргән киңшә өрәңге чаңгы. Ничек егылмадың син, Җәмил? Көлә генә Җәмил. Ничек барып төшмәдең? Шаркылдый гына Җәмил. Минем котым калмады, карап турып үлә яздым. Кыз авызыннан мондый сүзләр ишетер өчен Җәмил Урал тауының иң биек, иң хәтәр түбәсеннән шуып төшәр иде. Ул куе соры күзләрен тутырып үзе шуып төшкән текә тауга, үзе беренче башлап сызган сукмакка, буе сыны мәхәббәт һәм соклану белән тулган Вәзиләгә карады. Тау җиле һәм Вәзилә өчесе бер булып, нәкъ шул көннән үсмер йөрәгендә урын алдылар бугай. Бәхет төшенчәсе кеше күңеленә җиңү белән янәшә иңә. Җәмил белән дә шулай булды. Бәхет өчен нәрсә кирәк, дип уйлады ул үсә төшкәч. Җиңү кирәк, алга бару кирәк, үз көчеңне раслау кирәк. Тулы бәхетне тою өчен яныңда сөйгән ярың булу да шарт дип ачыклады ул тора бара. Валлаһи шулай дип уйлады. Берәр җирдән укыган идеме, әллә зурлардан ишеткәне булдымы? Нәкъ менә шундый фикер килде аның бәхет иңгән күңеленә. Мәктәптә ул географияны һәм физкультура дәресләрен аерата нык яратты. Җир шарында 8000 метрдан ашкан 14 тау түбәсе барлыгын, кайбер каһарман шәхесләрнең бәхет татыр өчен шул биеклекләрне яулап йөрүен ул бик яшьли аңлады. Түбән авылда укый башлагач, Җәмил мәктәпкә гел чаңгыда гына барып йөрде. Аның һәвәслеген укытучылар да күреп алды. Егетне ярышларга йөртә башладылар. Мәктәп ярышларына, мәктәп ара ярышларга, аннан ераккарак, күрше-тирә районнарга да алышырга җибәрделәр. Барыннан да алга чыкты Җәмил. Район чемпионы дигән исем белән армиягә китте. Укырга кер, сиңа кайда да юл ачык дигәннәр иде. Җәмил көлде генә. Солдат тормышын, чын ирләр язмышын татыйсым килә диде. Бу сүзләрне ул Вәзиләгә дә әйтте. Вәзилә аңа яткәр итеп чиккән яулык бирде. Яшьлек мәхәббәтемнең бүләге шушы, мин сине көтәрмен, диде кыз. Вәзилә. Күрше Сәләхетдин кызы Вәзилә. Нинди матур чаклар бар иде. Ничаклы гөнаһсыз, эшкерсез багланышлар яши иде Сәләхетдин белән Мирфатихлар арасында. Юри дә, күңел өчендә, кирәктә дә бер-берсенә бик теләп йомышка йөрешәләр. Бәрәңге утырту, аны алу кебек олырак эшләр ике йорт арасында ел сайын уртак башкарыла иде. Сәләхетдиннәрдә эш башланса,
Мирфатихнықлар сибіліп бақшаға шыға, Мирфатихнықлар ішке тұтынсалар, бил буып күршілер кіріп жите. Іш житмей тату күршілерге. Башлауға тамамлап та қуялар иде. Суғым күнні шалу итіннен пішкен үрілі шулпа ашарға Сәләхетдиннәр шақырса, сыйыр бұзаулағаш уғыз құймаға ашарға Мирфатихлар дәшә. Мунча яқсаларда бір-бірсін шақырмай қалмайлар. Ул шақларда мунчадан соң хатыннар гына түгел, ирләр дә шәй генә эчә торган иде. Балаларның туган көндәрен билгеләп узу әле гадәткә кермәсә дә, бәбәй шәйеннән бір-бірсен калдырмыйлар иде. Бүләкләр дә ул чаклы зур булмый иде. Туйларга 3 метр ситсы, өстәл ашъяулыгы кебек затлырак нәрсәләр килсә, бәбәй туена ситсы 1 метрда җитә. Нәни шуар тастымалда бик зур бүләк санала иде. Юк кына әйбер дә олы бүләк, чөнки һәммәсендә хөрмәт билгесе, эшкерсезлек үрнәге, дуслыкны ныгыта торган җылы ишарәләр була торган иде. Берәрсе ширләп китсә, яки кул аягы киселсә, ике йорт бер сулыш ала башлый. Хафа уртакка әйләнә. Киптергән кура җиләге, җиләк яфрагы, андыз тамыры, сарымсак, уган кишер яисә тузлы кәбестә тотып, хәзер бер-берсенә кирип китәләр иде. Ул чакта ике кура хуҗалыгы арасында тәбәнәк кенә, утырган эт биеклеге генә читән иде. Ул да шибиләр, бәпкәләр ике арада йөреп, бакчаны бөтенләй такырламасын өчен генә үрелгән иде. Сәләхетдиннәр тавыгы Мирфатихларда, Мирфатихныкылар Сәләхетдиндә җим тибенә, сарык бәрәннәрнең бер-берләренә кирип кунган чакларда еш була, әтәчләренә хәтле бик тату иде ул чакта. Кашкын тавыклар күрше оясына күкәй салса, ул мәсьәләдә тавыш гаугасыз гына хәл ителә. Хатыннар бер көлеп куярлар иде дә, битте китте. Ике йорт арасында какшамас татулык хөкем сөрде. Ишле бала-чагалы ике йорт арасында бер нинди яшерен сер, гайбәт, көнчелек юк иде. Мирфатих та, Сәләхетдин дә ватан сугышында катнаштылар, икесе дә яраланып туган илгә кайттылар. Сәләхетдиннең кулы яралы иде. Мирфатихның мина ярчыгы тиеп сул күзе күрмәс булды. Үткен күз кирәк чакта алдан Сәләхетдин йөрде. Кул кеше соралганда иң читен җиргә Мирфатих ыргылды. Туганнарча яшәделәр күршеләр. Дөрес яшәделәр. Тату ата-аналарның балалары да тату була. Бу күптән саналган нәрсә. Балалар арасындагы ызгыш иң әүвәл йорттан, ата-анадан башлана. Бигрәк тә Җәмил белән Вәзилә дуслаштылар. Җәмилнең 10-дан соң армияга китүе көтелмәгән хәл булды. «Кайтамысың?» дип сөйләнделәр күпләр. «Кайтмаска китүедер» дип юрадылар ата-аналар. «Кайтмас» дигәнне ишеткәч, авылда берәү бик сөенде. Һәм бу кеше Җәмилнең җан сөйгәне, яшьлек мәхәббәте Сәләхетдин кызы Вәзилә иде. Вәзиләнең дә алдагы тормыш, мәхәббәт турында үз планнары өлгереп килгән чак иде. Аның планнары да ата-ана өчен көтелмәгән шәрәк булды. Вәзилә Җәмилнең үз сүзен сүз итәргә омтылганын белә иде. Сүзен җиренә җиткергән кешене генә хөрмәт итүе дә кыз өчен сер түгел иде. Вәзиләнең дә сүз әйтәсе һәм әйткәнен тормышка ашырып, Җәмилнең мәхәббәтен тагын ныгытасы килә. Әле яз килде дә башлангычта укыганда мәктәпкә түбән авылдан врач менгәли иде. Врачны шәп тарантаска юртак ат җигеп барып алуларын, укытучыларның аны ничек каршылавын, врачның шикәрдәй ак халат киеп, биек үкшәләре белән тик-тик кенә басып коридорда йөрүләрен ул бик яшьтән күңеленә өлге итеп сеңдерде. Вәзиләнең дә врач буласы килә иде. Әмма Вәзиләнең бала чагы авыл урамнарына да шәһәр җилләре ургылып килеп җиткән кызыклы бер чорга туры килде. Шәһәр аның таш урамнары, көне-төне аллы-кызыллы су атып торган фонтаннар, кинотеатрлар, киштәләре байлыктан сыгылып торган мәһабәт кибетләр, бай базарлар, танцы заллары кызның төрле якка ташланырга әзер күңелен бер юнәлешкәрәк алып киттеләр. Авылга кунак кайта, затлы киемнәр кайта, тәмле-татлы күз күрмәгән күчтәнәчләр кайта. Бананнар, әфлисуннар, лимоннар. Вәзилә алдагы тормышын бары тик шәһәрдә генә дип хыяллана башлады. Һәм үзен шәһәрнең иң күренекле шифаханәләренең берсендә иң атаклы врач булырга әзерләргә тотынды. Шәһәргә, бары тик шәһәргә генә, юл бер, юл өметле. Шәһәр кешесе булуының бердән-бер һәм ышанычлы юлы институт бетереп диплом алу,
эшлекле кешегә кияүгә чыгу иде. Димәк, аның кияү буласы кеше дә шәһәр тормышына бүгеннән әзерләнә башларга һәм шул сукмактан тайпылмыйча алга карап кына барырга тиеш иде. Бик яшьли дәрт кирде Вәзиләгә. Шул кымашауладымы, 5-6-ларда гел эшлегә генә укый башлады. Китабын алдына алып утыра, башында уку түгел, шәһәр аның шаулап торган урамнары күз алдыннан гел китми. Югары оч кызы өчен институттагы конкурслар, керү өчен барган ярышлар, җитмәгән баллар аркасында түгелгән фаҗигале күз яшьләре дә сер түгел иде. Шуның өчен ул 8-дән соң озын-озак уйлап тормады, тотты да Минзәлә медучилищесына барып кирде. Булай эшлеләрне тизеп укып барганда, аңа институт ишекләре ябык иде. Кирде, түзем генә укыды, диплом алды, шәһәрдә калмады. Яз килде фельдшерлык пунктына, мөдир булып кайтты. Асылда ул бар тик Җәмил өчен генә кайтты авылга. Бары аның өчен генә. Шәһәр, тормышым шәһәрдә генә дигән хыялыннан баш тартканы да, баш тартырга җыенганы да юк иде аның. Бер юл мөмкин түгел икән, алга узар өчен икенчесен, тагын да ышанычлысын сайлады Вәзилә. Аныңча, беренче разрядлы спортсмен республика күләмендәге чаңгы ярышларында призлы урыннар алган Җәмил армиядән авылга кайтып та тормастан шәһәрдә күренекле бер урында төпләнеп калачак иде. Вәзилә бик тиз генә язылыша да Җәмил янына җылы кышакка гомерлеккә күчеп китә. Менә ничек татлы иде кызның хыяллары. Нишлисең? Үз акылларыңны биреп булмый. Җәмил авылга кайтты һәм Түбән авыл урта мәктәбендә физкультура укыта башлады. Казан педагогия институтына читтән торып укырга кирде. Аны 5 куллап алдылар. Уку ярап та торсын ди, тырышсын. Дипломсыз килеш ир кеше кая бара ала хәзерге заманда. Җәмиленең укырга керүендә хуплады Вәзилә. Üzülеп егетнең авызыннан шәһәр дигән сүз чыгуын көтә башлады. Талантлы һәм перспективалы спортсменның яз килдедә күгәреп ятарга калуына һич тә ышанасы килмәде аның. Әмма Җәмил 2 сүзнең берендә авыл диде. Авыл спорты диде. Авылны сакларга кирәк. Авылның киләчәген яшьләр белән ныгытырга кирәк. Спорт яшьләрне авылда калдыруның иң мөһим бер факторы диде. Ни өчен Голландия, Бельгия кебек бәләкәй генә илләрдән менә дигән югары класслы футболчылар чыга да, ни өчен безнең татар малайлары футбол уйный алмаска тиеш? Футбол культура үсешен билгели торган уен ул, дип өстәде. Нигә? Диде шаккатып Вәзилә. Синең үз тормышың, үз киләчәгең булмасмы ни? Киләчәгем дә, тормышым да авыл белән бәйләнгән, диде Җәмил, көлемсерәп. Элегрәк булса, Вәзилә бер сүзсез җиңәр иде. Авыз ачарга да ирек бирмәс иде егеткә. Әгәр Сәләхетдиннекеләр белән Мирфатихныкылар бергә тотынсалар, егетне дигәнче борып салырлар иде. Тормыш бик кинәт үзгәрде. Тормыш күршеләр арасындагы мөнәсәбәтләрне дә, ике күрше арасында еллар узып ныгыган дуслыкны да шелпәрәмә китерде. Хәзер алар бер-берсенә йомышка бөтенләй йөрмиләр. Бәрәңгене айрым утырталар, айрым алалар. Ике арадагы читәннең кемнеке икәнен онытып бетергәннәр иде. Читән тагын метр ярымга биегәйгәч кенә Сәләхетдиннеке икәнлеге исләренә төште. Сәләхетдин ара капканы бөтенләй ачылмаслык итеп бикләп куйды. Хәзер бер-берсенә керер өчен башта урамга чыгарга кирәк. Сәләхетдиннәрдән башланды бугай. Әллә Мирфатихтанмы? Юк. Сәләхетдиннәрдән ахрысы. 5 ел дисәм азрак, 7 ел дисәм күбрәк булыр. Бер заман якшәмбе көн иде. Сәләхетдин районнан мотоцикл алып кайтты. Бишеклене. Башта бер атна ишек алдында тырылдаттылар, аннан урамга алып чыгып, ай шамасы дырылдаттылар. Ай үткәч, берәм-берәм дә тиялешеп тә шаба башладылар. Эте-бете утыра да шаба, Вәзилә дә киткән була, бишеккә чүмәшкән Фирүзәнең авызы гел колакта. Сабан туена. Кулыннан килә. Тәмамысы эт икән Сәләхетдин. Мотоциклның бишеген алган да, урнына зур шыбык шуман утыртып куйган.
Мәйдан буласы урынга бөттен семьясын шуманга түйәп төште. Шак каттылар. Бөтен халык көрәш карый. Мир Фатих хатынының күзе матайда. Бөтен кеше ат шабышын көтеп тора. Мир Фатих хатыны Гөлмәрьямнең эше яна, күзенә ак-кара күренми. Мәйдан янында дәшми түзгән иде, кайткач, сабан туе чәйешеп бетергәнне дә көтмәде. Әнә, кешеләр сабан туена да машина белән генә төшкәннәр дип куйды. Илаһым, кала кунакларын караучы да юк. Бөтен кешенең күзе шунда. Гөлмәрьям төне буе борсаланып чыкты. Йокламаса да, коймагын изәргә онытып, Мир Фатихтан ишетте. Икенче көнне үк Түбән авыл кибетенә төшеп, бик һәйбәт көзгеле шкаф сатып алды. Шифоньер дип атала икән андый шкаф. Шифалы нәрсә? Затлы кешеләрнең түрендә шул була икән. Язуы артына ябыштырылган, төгәл 127 тәңкә. Мир Фатих, бәрәш, балаларга киемгә дигән акчаны тоткансың дип әрләгәч, шкаф тирәсенә береккән хатын, акчаны күбрәк эшләрсең, хәзер заманы шул, дип кенә җибәрде. Шкаф югары очта беренче иде, районында бер, диде Гөлмәрьям. Күрше каршылар, кардәш ырулар икешәр рәт кирип карадылар. Сәләхетдин Гөлбикәсе дә түзмәде, йомыш тапкан булып кагылып чыкты. Бәя кагазын хуҗалар күрмәгәндә генә тырнагы белән кубарып алырга маташты. Атна дигәндә, Гөлбикә дә Зәйнең үзеннән, универмаг складыннан шифоньер кайтартты. 2 көзгелене. Язуын артына кадаклаганнар 198 тәңкә. Күрше каршы кардәш ыру саулып иртәдән Сәләхетдиннәргә кирип китте. Бәһәсен белгәч, тел шартлаттылар. Көнләшүләрен сиздермәслек дәрәҗәдә әйберне мактадылар. Мир Фатих хатыны Гөлмәрьям кирмәде. Аның карасына батып, пыр тузып келәт белән өй алды тирәсендә итәк җилфердәтеп җенләнеп йөргәнен Гөлбикә чылан тәрәзәсеннән авыз йырып күзәтеп торды. Икенче көнне Гөлмәрьям көтү куганда сыйрын да, бузавын да сыйык тал чыбыгы белән шаж яра иде. Шуннан китте. Шкаф артыннан сервант кайтты, сервант артыннан диван, диванга трильяж иярде, трильяж холодильникны чакырды, сервантлар буш тормады, Гөлмәрьям дә, Гөлбикә дә дистәсе белән шәшке чынаяк, кашык шәнешке, бәллүр вазалар, путаллы шәркәләр, балчык сыйырлар, мөгездән көмешләп ясаган әкәмәтләр, дәү буш диңгез кабырчыклары тагын әллә ниләр кайтарып тутырдылар. Бу шәшке чынаяклар белән шәй эчмәделәр алар. Аракыны да кунакларга кырлы стакан белән чимерттеләр. Шәнешкенең әллә ничә төрлесе булса да, ит калҗасын һаман сызганган беләкләрдән май агыза кул белән умырдылар. Әмма ярсып ясканып, сервант шкафларга шыплап мал тутырдылар. Мотоциклларны машиналар алыштырды. Хәзергесе көндә Сәләхетдиннең гаражында, ишетәсезме, 600 аклы бетон түбәле гаражында Москвич тора. Мир Фатихларда Жигули. Берсенеке чия төсле, икенчесенеке лимон. Кара мунчалар ашыгып сүтелде, дәү ак мунчалар өлгерттеләр. Мунча алдына иске Саратов холодильниги илтеп утырттылар. Элеккеге атаклы, шарлы, башлы тимер караватлар да мунча алдына күчте. Шабынып кыйнып чыккач, ачы балны тустаган белән шунда суыткычтан гына алып эчә торган иттеләр. Өйләр дә танымаслык булып үзгәрде. Аларга уңнан да, сулдан да бүксә такта верандалар кушып салдылар. Мишләрне сүтеп, өйләрне пар белән җылытуга күчерделәр. Верандалар гына сусынны басмады. Йортларны сүтеп, 6-8 почмаклы 20шәр ниргәле пулатлар салып җибәрделәр. Элек Бәдрәф хәзер культуралы туалет исемен алган мәгълүм ханәләрне галерея ясап өй белән тоташтырдылар. Кар базларын күмделәр, тәбәнәк җил капкаларны дәү мазлар, кразлар кирип йөрерлек итеп киңәйттеләр, биегәйттеләр. Урман якын, урман үзебезнеке, урман шалкан бәясе. Телибез икән трактор белән менеп алабыз, телибез икән бульдозер белән сөйрәтеп алып кайтабыз. Дружба атлы пышкы өй борынча, һәр кешедә бар. Колхоз бензины бушлай, кисәләр генә 100 яшьлек юкәләрне.
500 ел дөнья ямлап утырган имәннәрне йыгалар гына. Йыгалар да турыйлар. Жир гүләп, жир ыңгырашып кала, юллар сыкрана, бульдозерлар юл юк җирләргә күкрәк киереп кирип китәләр. Кала кунакларына хәзер яңа сауган сөт тә, яңа язган май да эләкми. Алар айыртылган сөткә зәйдән кайткан ипине манып ашыйлар да, Аллаһу әкбәр, монда хәлләр алайга бурылган икән дип, килгән җирләренә тизрәк таю ягын карыйлар. Көнчелек дигән сүз кергән арага, тиз арада дошманлык та киреп уялады. Сәләхетдин белән Мир Фатих кан дошманнарына әйләнделәр. Яшьрәк чакта балалар бу куалашуда катнашмадылар да диярлек. Ләкин Вәзилә авыз ачып, Җәмил турында ата-ана алдында сүз әйтә алмый иде инде. Егет белән кыз да аңлашалмас хәлгә килделәр. Шәһәр, шәһәр диде кыз. Җәмил исә авыл диде дә катты. Районга эшкә чакырдылар, бармады. Өлкәгә күчәргә өндәделәр, ризалашмады. Егетне районга чакыргач Вәзилә сөенде. Казанга өндәгәч күккә сикерде. Егет яз килде дә калам дигәч, ышанмады. Шаяртасың, җаный, дип бармак янады. Җәмил бик гади генә көлә-көлә, калам дигәч калам инде Вәзилә, мине беләсең, диде. Кыз нигә дигән сүздән башканы әйтә алмады. Нигәме? Вәзилә Җәмил маңгаена буразна булып яткан сырны беренче тапкыр күрде. Нигә икәнен дә әйтеп була хәтта. Менә иптәшләр белән ашханәгә ашарга гына керәбез. Дүртәү бергә утырабыз. Берәү тукмаш ала, икенчең борчак ашы. Ә мин кәбестә ашы яратам. Монда нигә икәнен аңлатып булмый. Һәр кемнең төрле-төрле ашавы гына гаҗәп. Анда да бер төслелек юк. Минем бу заманда авылга ябышып ятуым, бәлки сәердәдер. Әмма мин аны үземчә аңлата да алам. Без бик еш кына татар халкы, ишле халык, Советлар Союзында гына да 6 миллионнан артык дияргә яратабыз. Халыкның уңганлыгын гел-гел гомуми эш белән дә, күплек саны белән дә билгеләп булмый икән. Халкыңның илгә көнгә даны таралган шанлы шәүкәтле кешеләре дә булу кирәк. Матрос Әзгат Җиһаншиннан башлап, академик Сәгъдиевка шиксез рәхмәтем һәм тиңсез хөрмәтем бар минем. Алар дөньяда татар халкының барлыгын, егетлеген расладылар. Федор Симашовны беләсең инде син. 5 авыл мәктәбен бетерде. Дөнья Олимпия уеннары чемпионы. Гап-гади керәшен малае, ә илгә күпме дан китерде. Татар халкы улы. Футболчы Галимҗан Хөсәенов, хоккейчы Зиннатулла Биләлетдинов, гимнастика остасы Галимә Шөгыроваларны ал. Халкыбызның данын кайларга илтмәгән алар. Син дә алга чык, күч шәһәргә. Минем бик күп талантлы спортсменнар тәрбияләүче педагог буласым килә. Халкыбызның данын тагын да югарырак күтәрәсем килә. Безнең яклардан да менә дигән егетләр чыгарга тиеш. Шуннан ни? Аңлашылмадымы? Шуннан ни була дим? Аптыратыйммы, йөдәтимме дигән җафалы уен бар. Бәйләнчек адәмнәр ярата аны. Шуны башладыкмы, Вәзилә? Юк. Вәзиләнең уйныйсы да, Җәмил төсле итеп тирәнтен уйлыйсы да килми. Аның үз күз алдына китергәнчә яшисе килә. Чыгамы татардан чемпион юкмы, аңа барыбер. Чыга икән, әйдә, аның Җәмиле чемпион булсын, дан казансын, чит илләргә йөрсен, төрле-төрле матур әйберләр, затлы киемнәр, шаккаттырлык сувенирлар алып кайтсын. Шулай яшәргә мөмкин булганда, һәр кайда юл ачылып торганда, нигә бу яз килде дә шереп бурсып ятарга? Шөбһәләнде кыз, икеләнде. Һәм көннәрнең берсендә аның күз алды караңгы төндә яшен уйнаганда яктырып китте. Әллә яратмыймы соң аны Җәмил? Сөймиме? Яратса, гел карышып, кирегә сукалап торыр идеме? Сөйсә, шундый тузга язмаган сүзләр сөйләр идеме? Сөйгән кеше берни уйлап тормыйча салкын чыңгылга да чумала. Күктән йолдыз чүпли. Ә бу мүкләк сыер кебек, карышудан башканы белми. Тешләк хайван. Тукта. Сөям дигәне бармы соң аның? Юк бит. Авылда Җәмил күзе төшәрлек, аның игътибарын җәлеп итәрлек башка берәр кыз бармы әллә? Вәзилә югары ыштан түбән ышка кадәр өй борынча берәмтекләп санап чыкты. Кызлы йортларны айкады. Аннан олы урамга керде. Түбән авылдагы мәктәп коллективын кат-кат күңеленнән кичерде. Көнче күңел йөгерек була. Кызларны санап барлап чыкты Вәзилә һәм мондыйрак фикергә килде. Яз килде дә,
аңа тиң булырлык, аның белән янәшә басарлык кыз юк иде. Тагын бер шиге бар иде барын Вәзиләнең. Ике күрше Сәләхетдиннәр белән Мирфатихларның дошманлашуы егеткә тәэсир иттеме әллә дип уйлады. Ул уеннан да бик тиз кайтты. Әйдә, шуқынышы бетсеннәр. Җәмил белән без барыбер монда калачак түгел дип, җиңел генә хәл итеп куйды. Тәвәккәл таш ярган, тырышкан ташка кадак каккан. Һәр минутта, һәр секундта, көндез дә, төнлә дә күңелдә бер теләк кенә калсын. Җәмилне моннан алып китәргә, моннан китәргә. Спорт яшьлек белән янәшә яши. Яшь чагында Җәмил анда калада ныгып калырга тиеш. Шәп спортсменнарга фатир беренче чиратта. Шәп спортсменнарга һәр кайда юл ачык. Борыны сизгер Вәзиләнең. Теләкләре нык. Сәләхетдин кызы ике беләген сызганып эшкә тотынды. Монда яз килде дә, атлаган сайын Җәмилгә аяк шалырга, авылдан биздерергә, комачауларга, сүз таратырга. Бүген эш мәшәкатьләре шактый күп булды аның. Алай да ул тыныч диярлек. Бүгенге көн бушка узмаячак, тормышының олы максатына хезмәт итәчәк. Бүген Җәмил егылып борынын канатачак. Сәрвәр бикә әби белән ул кичтән үк сөйләшеп куйды. Җәмил югары очтан күренүгә, битеңне иске бияләй белән ябып урамга чык, тешем сызлый диген, булдыра алган хәтле тоткарла аны әбекәй. Буыннары сызлап торган карчык, фельдшер кыз белән борчак пешерергә каршы буламысың? Тоткарланды егет. Медпунктка да керде. Вәзилә тузагына эләгеп, анда да шактый торды. Җитмәсә, теге 8-нчеләр. Һәммәсен әйбәткә юрады Вәзилә. Хәзер сабыр гына аның түбән авылдан кайтуын көтәргә кирәк. Бүген Җәмилләр мәктәбенең футбол командасы районның Шукмар командасы белән очраша. Әгәр җиңсәләр, түбән авыллар республика ярышларына финалга чыгалар. Шуны көтә Җәмил. Яздан бирле малайларга тынгы бирми. Яздан бирле 9-нчы класс малайлары шуңа әзерләнәләр. Җиңсәләр, Җәмилнең хыяллары тормышка аша башлый. Моннан соң аны яз килдедән кубарырмын димә. Тик бүген алар җиңеләчәкләр. Монысын бер Вәзилә генә белә. Җәмилләр командасының капкачысы, 9-нчы класс укучысы Зөфәр, Вәзиләнең инесе. 3 көн ялынды Вәзилә Зөфәргә. 3 көн тәмле сүзләр белән малайны юмалады. Сәрвәр бикә карчык түгел шул малай. Таза, сәламәт, фельдшерның кирәге әллә ни юк. Сүзләр генә ярдәмгә килмәгәч, браслеты белән сәгать вәгъдә итте. Сәләхетдин тамыры шул. Зөфәр яңа сәгатьле булачак. Һәм шул сәгать Вәзиләгә җиңү, командага җиңелү китерәчәк. Зөфәр капкачы. Теләсә тупны тота, теләмәсә Шукмар командасына бер-бер артлы гол кертәчәк. Тәрәзәдән карап, рәхәт уйлар кочагында тирбәлгәндә, яз килде дә кош-корт шаугыры башланды. Әйдә, кытырыгыз кытыр. Көзгә туй итәрбез дә симез-симез үрдәкләрне, күркә түшкәләрен күтәреп шәһәргә китәрбез. Хәйретдин агай шаң кагып узатып калыр. Бигрәк матур яңгырый икән шаң тавышы. Хатын кызның күңеленә теләк иңсәме? Ул аны тормышка ашырмыйча калмый, хөрмәтле укучым. Без иратлар хатын кыз аркасында гына оҗмактан куылган дөнья мәхлукләре. Хатын кызның өстенлеген, хәйләгә маһирлыгын, осталыгын бер сүзсез танырга тиешбез. Җиңүгә ышанып көткәнгә, көннең үткәне сизелмәде дә диярлек. Вәзилә Зөфәрне белә иде, ул аңа ышана иде. Сүрелә төшсә дә, көн элеккечә шалт аяз һәм тыныч иде. Җәмил кайтыр вакытны чамалап, Вәзилә урам якка караган 3 тәрәзәне дә кире башып куйды. Бүлмәләргә коры хуш исле җәй һавасы кирип тулды. Кыз тәрәзәдән тәрәзәгә йөреп, йылмайган хәлдә аны көтә башлады. Шактый көтте. Кемдер пунктка керде, ул кемгәдер киңәш сүзләр әйтте, кемнәргәдер дару бирде, укол кадады. Күңеле еракта, күзе юлда, йөрәге сөенечләр тузагында, үзе шатлыклы хәбәрләргә зарыккан иде. Шул чагында ул түбән очтан менеп килүче 2 кешене ерактан ук абайлап алды. Икәү. Һич тә 2 кеше көтми иде Вәзилә. Әйе, берсе ул. Тик ялгызы түгел. Велосипедының икенче ягыннан Җәмил шикелле үк
Рульгә тотынып, тагын бер кеше менеп килә иде. Хатын кыз? Вәзиләнең күңеле шашып-шашып кайнады. Сәкинә! Былтыр гына 10-чыны бетереп, фермада сыер савучы булып калган Сәкинә! Бая кызларны барлаганда, аны исәпкә дә кертмәгән иде Вәзилә. Кара син аны. Буйга Җәмил абысыннан әзрәк кайтыш булса да, ничекләр атлый. Башын күккә чиеп җибәргән. Чәчләр су күбеге төсле кабарганнар, күзен кашын ясаган, әйтерсең би менә. Бер дә сыер савучы димәссең. Әллә пунктка кадәр үк бергә килмәкчеләр инде? Вәзилә бармаклары белән тәрәзә пәрдәсен урап тотты да, ак җәймә җәелгән тар караватка утырды. Күңеленә моңарчы килмәгән салкын шик төште. Араларында берәр нәрсә бармы әллә? Ул ашык-пошык тәрәзә пәрдәсен рәтләде. Вак кына тир бәреп чыккан борынын мамык белән пудраларга кереште. Сак кына ишек шакыдылар. «Керегез, кер!» диде ул елмаерга бик тырышып. Ишектән Сәкинә ялгызы килеп керде. Керде дә, мактанган сыман, томырылып аңа карап тора башлады. Вәзилә түземсезлек белән тагын берәүнең кергәнен көтте. Хәтта кызның артына үрелеп тә карады, тик анда берәү дә юк иде. «Җәмил абыең кайда?» дип сорады ул дөрфагына. «Җәмил абый?» Бу исемне әйткәндә Сәкинәнең йөзе яктырды. «Кайтып китте!» «Ничек? Шулай?» «Бер сүз дә әйтмәдеме?» «Әйтмәс Җәмил абый. Ул гел шаярта бит. Мине бәләкәй кыз дип уйлыймы?» «Шаярта?» Вәзиләнең коты алынды. Ялгышын аңлады. Җәмил турында бу кыз алдында сүз кузгатырга ярамый иде. Белер иде әле, бу кызы яктыгының буе гына түгел, теле дә озындыр. Әллә ни уйлавы бар. «Я, үскәнем, ни йомыш?» Үскәнем дип Сәкинәне кимсетергә уйласа да, керүче кызның исе китмәде. Ул, биек мул күкрәкләрен киерә төшеп, Вәзилә алдындагы урындыкка килеп утырды. «Кулым ярыла, Вәзилә апа». Апа сүзе Вәзиләне усал шөпшә төсле чагып алды. Ул күзләрен зурашып, Сәкинәнең кулларына түгел, аякларына карады. Матур иде Сәкинәнең балтырлары, тез башлары, кыска ситсы күлмәгә яшерә алмаган тыгыз, тулы бутлары ис киткеч килешле иде. «Кулым ярыла дисеңме?» дип кабатлап сорады ул. «Әйе, түбән авыл врачына күренимме әллә дип төшеп бара идем. Җәмил абый очрады да, бергә кайтып киттек». «Яхшы булган, яхшы», диде Вәзилә, күзен аяклардан Сәкинәнең кулларына күчереп. «Дөрес эшләгәнсең». Бик озаклап, бик җентекләп карады ул аның кулларына. Йомшак, ак беләкләренә күз салды да, иң башларының йомыры һәм кыйгачлап түбән төшүен чамалады. Муйнының озын һәм горур икәнлеген абайлады. Һәм кинәт Вәзиләнең кымсыз, көнче күзе кызның күлмәк изүенә томырылды. Коры, салкын тавыш белән сорады. «Әллә күкрәкчәдә кимәгән инде син?» «Нинди күкрәкчә ул апа?» «Бюстгальтер дим». «Нигә ди ул миңа?» Сәкинә көмеш чәчеп көлеп җибәрде. «Кирәкми». Вәзиләнең уе, кышын аранда ятып, язгы нурлар уйнаганда иреккә чыккан дуамал аргамак кебек ыргылды. Күргән Җәмил. Кызның озын бармакларын да, йомыры иң башларында күргән. Ситсы күлмәк аша абашык беленеп торган биек күкрәкне дә тып-тыгыз ими башларында күргән. Бергә кайтканнар. Янәшә. Бәлки, Сәкинә юри аның каршысына чыгып торгандыр әле. Шулай булмаса, нигә больницага ук төшеп җитмәгән? Нигә борылып кайткан? Гомумән, нигә калдысың әле бу кыз яз килде дә? Театр училищесына укырга бара, артистка була дип сөйләгәннәр иде түгелме? Барсын иде, шунда югалсын иде. Нигә калган ул авылда? Бу инде моннан китәчәк түгел. Былтыр яз район газетасында аның яшьләргә хаты басылып чыкты. Сәкинә үз чордашларын, үз яшьтәшләрен колхоз-совхозларда эшкә калырга өндәгән иде. Азат хатын журналында рәсемен дә бастылар Сәкинәнең. Тик Вәзилә аннан бер тамчы да көнләшмәгән иде. Рәсеме дә тонык, ис китәрлек түгел иде. Бер ел эчендә тамам пешеп, өлгереп җиткән икән бу кыз.
Ниләр сөйләгәнен дә, кулы ярылган Сәкинәгә ниләр тәкъдим иткәнен дә аңламады Вәзилә. Сыер савучы Сылуны капыл-купыл ишектән чыгарып җибәрде дә, киләнелде. Бер кемне дә күрәсем килми. Бер кемне дә, дип пышылдады ул. Утырып, башын тезенә бөгеп, озак кына уйланды. Уйының һич ышы тотанагы юк иде. Күз алдыннан Сәкинәнең хуш ис бөркеп торган аксыл чәчләре, буялмаса да шия кебек алсуланып янып торган иреннәре китмәде. Җәмил шуларны күрмәгәндер дисеңме? Авылда калыйк дигән өндәмәсен хәтерләмидерме? Эх, ялгышкан Вәзилә. Эшне Җәмилдән түгел, шушы кыздан башларга кирәк булган. Әйтәм җирле, соңгы очрашуларда китик дигән саен, Җәмил тиле кеше сыман авызын йыра. Авызы йырык, ә сүзе чыкмый. Менә кем икән аның төп гаепле кешесе? Җәмилнең кайтышлый медпунктка кермәвенең сәбәпчесе дә шушы кызы яламасы гына. Сәкинә белән бергә килеп керсәләр, Вәзилә егетнең кыланмышыннан, ярты сүзеннән уртак серләрен аңлап алачак иде. Кайчан, ничек өйләренә кайтып җиткәндер, Мирфатихлар турын ничек узгандыр, өй алдындагы сулы чиләккә абынгач кына Вәзилә исенә килде. Чиләкне пышмаккарак алып куйды. Тавыш бирде. Өйдә берәү дә юк иде. Аптырап ишек алдына чыкты һәм лапаста сеңлесе Фирүзәне күреп, кашын җыерды. Син нишләп консультациядә түгел? Дип сорады. Фирүзә иңнәрен сикертте, түшенә яткан толымнарын берәм-берәм җилкә чокырына чөйде. Нигә консультациягә бармадың диләр сиңа? Әзерлексез килеш имтиханга кермәкчесеңме? Эшлә аласың киләме? 8-нчене аннан-моннан гына тамамлап, бик күп артык мәшәкатьләргә дучар булган Вәзилә, эне сеңелләренең укуына айрата бер игътибар бирә. Бигрәк тә Фирүзәнең кыз кешенең канына төшә иде. Телеңне йоттыңмы әллә? Синең Җәмилең, дип мыгырданды сүзгә саран кыз. Нинди Җәмилем? Ни лыгыр дисең? Синең Җәмилең, хур итте, мыскыллады. Җитте диләр сиңа. Бәйләнә. Битең бетшәле ди. Юкны сөйләмә, тапкан сәбәп. Үзеннән сораны, кайтты. Сорадым ди. Вәзилә Фирүзәгә ышанмады. Сеңлесенең алдарга осталыгы барын белә иде ул. Зөфәр кайда? Кайтмады әле. Ә Зәйтүн кайда? Мин каян белим? Корт иле кебек тузгыган мең сораудан мидә берсе генә утырып калды. Нигә Җәмил Сәкинә белән медпунктка кермәде? Командасы җиңсә дә, җиңелсә дә, ул Вәзиләне күреп чыгарга тиеш иде бит. Әллә Сәкинә берәр сүз әйтеп котырттымы? Бу сук булмас, юктыр. Вәзиләнең хыянәтен беркем белми. Җәмил бараны гына ярата. Аларның алга барыр юллары бер. Җәмил кайтты, нигә Зөфәр аның янында түгел? Зөфәрне табып кайт дип Зәйтүнгә кушар иде. Ул шайтан арбасы да әллә кая тәгәрәгән. Зәйтүн кайда дидең әле? Белмим дидем ич. Фирүзә калтыранып кычкырды. Сугышканнар, Җәмилләр әнәсе белән. Сугышканнар? Мин кайтмасам канга батып бетәселәр икән. Ни җитмәгән тагын аларга? Беләсең ич, нигә сорыйсың? Вәзилә өйгә керде. Өс башын алышты, җиңсез халат киде. Тәрәзә кырына утырды. Урам буш иде. Урам сүзсез иде. Эх, ара капка булса, йөгереп кенә Җәмил янына кирип чыгар иде Вәзилә. Урам бушлыгы борчымый иде кызны. Асылда бер җан иясе булмасын, нигә бу мизгелдә яз килде дә бөтен кеше шәнчелеп китми? Вәзиләнең берсендә дә гаме юк. Аның бөтен күңел капшагычлары бары бер шикле ноктага, Сәкинәгә генә барып тоташкан. Җәмил белән уртак язмышлары нәкъ менә Вәзилә сусаган изгә керә дип торганда, арага йомры иң башлы, сусыл иренле яп-яшь кыз килеп кысылсын әле? 16-да 17-дә кызның матур чаклары дигән татарның гашыклары. 16-сы 17-се үтте шул Вәзиләнең. Үтте. 17-се узган кызның күңеле үтә сак, үтә сизгер. Җәмил белән Сәкинәнең бер велосипед мөгезенә ике яклап ябышып кайтулары тиккә түгел. Урам уртасыннан туп-туры пунктка карап киләләр бит, ә? Вәзиләнең сабырсыз көтеп торуын да беләләр. Чуалган тиенне шишәргә Зөфәр кирәк иде, Зөфәр. Кайда йөрер икән ул малайский тавык баш? Нигә яхшы хәбәрне тизрәк ирештереп апасының яралы күңеленә дава китерми?
Әллә Вәзилә аңа юкка ышандымы? Сәләхетдиннәр нәселеннән Мирфатих улы Җәмилгә тартылган бердән-бер кеше Зөфәр түгел идеме әллә? Аңа ияреп, лапаста сабан тәгәрмәчләреннән штанга ясап азапланып маташмадымы? Иртә таңнан суык җилдә дә сөлге күтәреп, олы суга юынырга чапканда ул түгелме? Юк, алары малайлык мавыгулар гына. Зөфәр Сәләхетдин улы, йорт җанлыклы, төпле малай. Вәзиләнең инесе. Сатма ул апасын. Алдагы көннәрдә дә гел булышып, сүз тыңлап йөрер. Күз алларын томалаган шикле пәрдә бер заман ачыла төшеп, Вәзилә ныклабрак караса, каршысында гына урамда авызын йырып Җәмил басып тора. Зәңгәр тренировочный җиңел шалбар кигән, өстендә җиңсез юка күлмәк, кулында баганага менә торган тырнаклар. Вәзилә дим, хәерле көн. Вәзилә эндәшмәде. Сүз әйтерлек хәле юк иде. Кызганышка каршы аның хәле иртәрәк бетеп киткән икән. Менә хәзер Җәмил китергән хәбәрдән соң хушы бетеп егылса да, урынлы буласы икән. Рәхмәт сиңа, Вәзилә. Ни өчен? Кара белмәмешкә салына. Икмәктер менә берни белмим. Зөфәрне кыздырып, ярсытып җибәргәнсең. Әллә чын сөйли Җәмил, әллә юри, күзләрендә шаян утлары уйный. Кыскасы, син безгә бик нык ярдәм иттең. Мин бит алда тренер булачакмын. Синең эш методың турында уйларга ярый икән. Без җиңдек, көчлерәк команданы җиңдек. Ну, Зөфәр, барыбызны шаккаттырды. Ягуар, юлбарыс, барс. Уенчының психикасы җиңүдә хәлиткеч фактор була ала. Мин моны элегрәк тә белә идем. Зөфәр мисалында тагын бер кат сынадым. Рәхмәт, Вәзилә. Котлыйм алайса, диде Вәзилә, калтыранган кулларын артына яшереп. Котлавың кирәкми, диде Җәмил кычкырып ук көлеп. Мин барын да беләм. Кая барасың син? Вәзилә сүзне икенчегә борырга тырышты. Зәйтүн минем инекәшнең кепкасын агач башына ыргыткан икән. Үзе кирергә курка, шуны менеп алам. Вәзилә ярты гәүдәсе белән тәрәзә аша урамга сузылган иде инде. Менә Җәмилләрнең капкасы ачылды. Әнәснең оппак башы күренде дә, капка кинәт ябылды. Сугышканнар, дип дәвам итте Җәмил. Гел тынышмыйлар, гел шәкәләшәләр. Нигә алай бу? Малайлар сугышмыйча тормый инде, диде Вәзилә, һаман Зөфәр турында уйлап. Җәмил әйткән хәбәр акыл ышанмаслык иде. 5 минут дисәм күбрәк, 3 минут дисәм азрак булыр. Шулай берсе тәрәзәдә, икенчесе урамда күзгә-күзне терәп торгач, Вәзиләнең ничек булды соң, дип сорыйсы килде. Әмма Җәмил үзенең кая барырга чыкканын хәтерләп, аларның капкасына юнәлде. Җәмил ишек алдында күренүгә, лапас күләгәсендә утырган Фирүзә фыр итеп күтәрелде. Тырылдап өйгә кирип китте. Китабын өй алды идәненә ыргытты да, шабып кире әйләнеп чыкты. Көзгесен оныткан икән, аны ушына яшереп булдырга шабып менәм дигәндә абынды. Түгәрәк көзге кулдан төште һәм ташка бәрелеп көл булды. Җәмил Фирүзәнең кыланышын диккать белән күзәтеп торды, башын чайкады һәм иң башларын уйнатып, карт тирәк янына килде. Җәмилнең агачка менгәнен карарга өйдән Вәзилә дә чыкты. Булдыр култыксасына таянып, көзге ватылуны бәхеткә дип юрасак, син агачка хәвеф-хәтәрсез менеп төшәчәксең, диде ул эшеннән Фирүзәне тиргәп. Мине сынар өчен генә икән, көзгеңне юкка әрәм иттең. Җәмил йомшак кына атлап карт тирәк янына барып җитте. Агачның тубырлы кәүсәсенә карап торды да, тырнакларны агач төбенә ташлап, учларын төкерекләп бер-берсенә ышкыды. Эх, дип бер талпынды, ике сикерде һәм агачның аскы ботагына барып та ябышты. Мәче җитезлеге белән үрмәли башлады. Байтак менгәч бер юан ботакны ике куллап селкетергә тотынды. Вәзилә юри курыккан булып шыркылдады. Йыгыласың! Аның ничек тә Җәмилне көлдерәсе килә иде. Шуннан да егет яфраклар куйлыгыннан шаркылдап җавап кайтарды. Минем йыгылганны көтәсеңме? Юләр, диде иреннәрен бөреп Вәзилә. Агач янына ук килеп җиткән иде, сискәндереп, аның аяк башында бер нәрсә шапылдады. Башта Вәзилә кош оясы дип уйлаган иде. Иелебрәк караса, кепка төшкән икән. Җәмил дә җиргә сикерде. Киярлеге калмаган, диде ул һаман Җәмилне кимсетергә теләп. Киярлек, диде Җәмил, һаман авызын җыя алмыйча.
Әйбәтләп юып киптерәбез дә, калыплап куябыз без аны. Өр-яңа булачак. Яңаны алырсыз, бер кепка көненә калмагансыз. Ни сөйлим мин, дип сулкылдады аның күңеле. Хәзер ул шушы шакшы кепканы алачак та чыгып китәчәк. Шуның өчен генә кермәгәндер ич. Кайчаннан ишек алдыбызга аяк басканы юк иде. Ни кадәр көләч булырга, сүзләрне сайлап кына сөйләргә теләсә дә, Вәзиләнең көндезге ярсуы басылмаган. Аның күзләре усаллык шәшеп карыйлар. Йылмаюы ясалма, салкын, сулышыннан боз исе килә иде. Нигә яңаны алырга? Бусы да искермәгән. Җәмил Вәзиләнең күзләренә төбенә төшәрдәй булып карап торды. Ярар, шундый кепкалар кибеттә уйный бугай, үзем алып бирермен, дип юмартлыгы белән әңгәмәне җылтырга теләде Вәзилә. Юк, Вәзиләкәй, бу кепка бүләк. Беренче классны әйбәт бетергәнгә әтидән бүләк. Әнә саны гадел тырышлыгы белән яулап алган. Үз гомерендә беренче олы бүләк. Аны алыштырып булмый. Бәй, миннән дә бүләк булыр. Бүләк вәгъдә итәргә яратасың икән син, диде дә Җәмил кызның хафасын арттырды. Аның ике бите дә кызышып яна башлады. Әллә теге тилемалай Зөфәр бөтенләй үк шишелеп биткәнме? Ах, юнсез Җәмил, тәҗрибәсез малайның сирен алгандыр мөгаен. Синнән бүләк алса, энекәшнең бурычы бик зорая дип, һаман аяусызлана барды Җәмил. Бирмә инде син аңа бүләгеңне, юмартланма. Вәзиләнең Җәмил алдында кызарып бүртенеп дәресен белмәгән надан кебек ыкмык торуын ишек ярыгыннан күзәтеп торган Фирүзә кинәт пырхылдап көлә башлады. Моңарчы апасы әйткән бузауга бер дә охшамаган иде Мирфатих малае. Вәзилә ялт карап алды, көлүченең тавышы шунда ук киселде. Алар тагын ни турындадыр сөйләштеләр, тик бу сөйләшүдә мөнәсәбәтләрне ачыкламады, араны якынайтмады, киресенчә, ерагайтты гына бугай. Җәмил азмас шаярткан булды, юк сүз әйтеп, Вәзиләне көлдерде, кыз аны капкага чаклы зата чыкты. Шунда саубуллаштылар. Вәзилә өчен кердеме Җәмил, әллә юкмы? Әмма Вәзиләгә алда ничек булырга кирәклеген белдермичә чыгып китте. Моңарчы Вәзилә үзен Җәмилнең хуҗасы итебрәк саный иде. Җәмил бары тик аның хакына яшәргә, аның күз карашыннан ни буйырганын аңларга тиеш дип исәпли иде. Шулай булачагына фанатикларча ышана иде. Мәхәббәт сукыр була, диләр. Сукыр булгандыр шул Вәзиләнең мәхәббәте. Яз килде дә, Сәкинә шытып калкынганын да күрмәгән, Зөфәр ныгып килгәнне дә абайламаган. Бүгенге көндә яз килденең югарышында, Сәләхетдиннәр йортында хәлләр менә шундыйрак. Хәлләр, турысын әйтергә кирәк, шәптән түгел. Зәйтүн белән Әнәс читән сүтә-сүтә сугышканнар, Фирүзә белән Җәмил абыйсы ызгышканнар. Зөфәр дигән егет алмасы, мөгаен генә Вәзилә апасын сатып дошман лагерына чыккан. Җәмил белән Вәзилә арасына үткен пычак булып Сәкинә килеп кергән. Буларның эчке мәгънәләре нидә? Бер-берсен ачыклыймы бу фактлар? Әллә нәтиҗәсе генә бәйләнгәнме? Нәтиҗәне күз алдына китерә алмаса да, Вәзилә бу аяусыз фактларның бер-берсенә шактый тыгыз бәйләнгәнен һәм язмышының алдагы көнендә бүгенге мөнәсәбәтләрнең хәл иткеч урын тотачагын шамалы иде. Җиткән кызларның уе җилдәй җитез. Ул авызын борынын мимылдатып кеше як ишеге янында басып торган Фирүзәне ике куллап бетеп җибәрде дә, олы өйгә кереп, хәлсезләнеп, мәлҗерәп, баягы урынына тәрәзә каршысына килеп утырды. Бираздан түбән оч ягыннан акрын гына булай таба менеп килүче ике кешене абайлады. Урамда кеше йөрми түгел, әмма килүчеләрнең икәү булуы аны тагын шиккә төшерде. Ни тырышса да, килүчеләрне танымады. Фирүзәне чакырып китерде. Күземә чүп кердеме шунда, танымыйм гына, кемнәр бу? Диде. Фирүзәнең күзе үткен, шундук шәрелдәп кычкырды. Эй, Зәйтүн бит! Икенчесе Хәйретдин агай! Бираздан Вәзилә дә аерым ачык күрде. Хәйретдин агай малайның колагыннан эләктергән. Аны югары очка сөйри. Зәйтүн исә әллә нинди ямьсез тавышлар чыгарып акыра иде. Кыйнаганда барабан гына үз тавышы белән кычкыра, дип уйлады Вәзилә бер дә кирәкмәгәндә. Тегеләр дә ул утырган тәрәзә турына ук килеп җиттеләр. Фирүзә куркып кычкырып куйды. Вәзиләнең күз аллары караңгыланды. Зәйтүннең кулында кеше башы сөяге бар иде. Вәзилә абына сөртенә урамга чыгып чапты.
Аяз Гыйләҗев. Әтәш менгән шитәнгә. 5-нче бүлек. Чуалган башны тагында бутар өчен күп кирәкме? Мөлдерәмә тулы чиләккә 1-2 тамчы гына өстәсәң дә, чит-читләреннән ага башлый. Зәйтүн кулындагы баш сөяген күргәч, Вәзилә шак акылыннан шашмады. Ул Хәйретдин агайның ни аңлатырга тырышканын байтак вакыт аңлый алмыйч азапланды. Зәйтүн һаман мышык-мышык елый иде. "Менә, малайыгызны китердем", диде. 3-нчеме, 4-нчеме тапкыр кабатлап Хәйретдин агай. Су буенда әдәм башы сөяген туб итеп уйныйлар иде. "Без уйнамадык, тапкан гына идек", дип сүз кыстырды малай. "О, ужас", дип уйлады Вәзилә. Ул караган киноларда кырган кашлы, салынган кирфекле кызлар бер-бер көтелмәгән хәл булганда нәкъ менә шушы сүзне әйтеп, нәзек беләкле кулларын күккә чөяләр иде. Ат алмасын туб итеп уйнатып йөрткәнне күргәне бар. Ипи катысында җирдә тәгәрәтә хәзер алмалайы, бәләкәйрәкләр мәктәп сумкаларында карда бузда тибеп ярышалар, алма тәгәрәткәннәре бар. Әдәм башы сөяген футбол тубы итеп, мөгаен, яз килде авылында гына уйнаганнардыр. Берничә урыннан шатнап ярылган, тешләре ыржаеп торган көрәнсу баш сөяге. Әдәм башы. О, ужас! Авылда үссә дә, Вәзилә бу сүзнең татарчасын белми иде. Нәни генә географик белешмә. Төньяк географик киңлекнең 55 градусында һәм көнчыгыш географик озынлыкның 52 градус 30 минутында утырган яз килде авылы турында, аның югары, түбән очлары турында байтак кына сөйләштек инде без, хөрмәтле укучым. Авылның кайбер гражданнары белән дә танышып уздык. Сүз арасында гына Җәмил балачакта гәрләнеп йөзеп чыккан Олы Су елгасында телгә алдык. Авылның яме булган Олы Су белән тагын да ныграк танышырга вакыт җитте. Безнең хикәядәге вакыйгаларга да, кешеләргә дә турыдан-туры катнашы булачак әле аның, булачак. Алай гына да түгел. Географик карталарда бөтенләй күрсәтелмәгән шушы елга без телгә алган кешеләрнең язмышында искиткеч бер роль уйнаячак. Менә шуннан соң кеп-кечкенә инеш кенә дип әйтеп кара инде яз килденең Олы Суын. Матур елга, Олы Су. Абылай артык данлы-шанлы да түгел. Яз килдедән 5-6 чакрымда, калын кара урман арасында, ташлы ярда шишмә булып бәреп чыга да, Олы Су башы дип аталган ерганаклы үзәннән үтеп, ашыга-ашыга кабалана-кабалана авыл янына килеп җитә. Җәен сабыр гына, серле генә инеш ул. Ярларында таллар, уем-уем зирек агачлары үсә, зирекләрне иркәләп кылмаклар чорный, кылмак араларында сандугачлар үзмәс сайрый, бормалы тугайларында кызыл канатлар, ташбашлар, кушбашлар үрши. Илләмәгәр язын Олы Суның хылкы яман. Авылны 3 яктан ураган урман кары кузгалып төшә башлаганда, Олы Суга якын барырмын димә. Каян киләдер аңа шул кадәр көч, каян өстәләдер дуамал гайрәт. Урманнан ук шаулап гүләп килеп чыга да, үзәнлекне тутырып киңәя, тау итәкләренә кадәр сикергән күгелҗем кара дулкыннарын уйнатып биетеп түбәнгә омтыла. 2-3 көн дуамалланып кытырына, төннәрен дә тынмый, яралы дию булып бәргәләнә, улый. Вак-төяк күперләрне йомышка урынына уйнатып агызып китә. Анда-монда сурайып калган пишән кибәннәрен ялмап йота, тал тирәкләрне тамырлары белән йолкып кубарып ала. Соңгы елларда хылкы бигрәк тә яманланды Олы Суның. Элегрәк елларда урман кары сабыррак, сызып кына кузгала торган иде. Хәзер ни кая карама, электр чыбыклары узган я нефть үткәргечләр сузылган, урманнар кишәрлек тоташтан киселгән. Кояш нуры ургылып килеп керә дә, кыш тупланган карларны дәррәү кузгата, ашыктыра башлый. Я китә, я башлана кыямәт. Олы Судан байтак җәбер күреп, аның дуамал гадәтләрен белсәләр дә, яз килде кешеләре яраталар үз инешләрен. Олы Суны кушып җырлар чыгаралар, читкә китсәләр, шуны сагынып кайталар. Яз килденең зираты авылның түбән ягында, заманында Олы Судан хәтсез еракта иде. Инеш язгы ташуларда ел сайын ярларны җимереп, үзенә яңа юл сайлый башлады. Һәм 5-10 ел дигәндә, дулый-дулый зират янына ук килеп җитте. Мәрхәмәте килер,
әрвахларның тынычлыгын бозарга куәте җитмәс дип йөргәннәр иде. Алдагы язда су гомердә булмаганча котырынды һәм киртәне җимереп эшкә үгүтте. Байтак кына иске каберләрне юып агызды. Су юашланып үз изенә төшүгә хәстәрле яз килделеләр зират тирәсен ныгыттылар. Еш казыклар кагып, тал чыбыгыннан ныгытмалар үрделәр. Өмә ясап, киртә белән тал арасына эре-эре таш тутырдылар. Машина белән ташыдылар ташны. Әмма алдагы язда су тагы да шәбрәк акты. 5 көн буе тоташ ябырылып дулады. Зират киртәләрен ныгып өлгермәгән сай тамырлы тал агачларын гына түгел, дәү-дәү ташларны тәгәрәтеп, үзе белән түбән якка ияртеп китте. Яз килделеләрнең болан башы хәтле ташларын түбән авылның тегермән буасы алдында таптылар. Буа да шыдамаган, киткән иде. Су зиратка ук бәреп кирип, быел да байтак каберләрне ялмап йотты. Картлар кайгыга төштеләр. Зиратны алай-болай гына ныгытып мәңгелеккә йокыга талганнарның тынлыгын саклап калырга җай калмаганлыгын күрделәр. Мәсьәлә үтә җитди иде. Шул хакта сүз 2 мәртәбә авыл советы сессиясендә каралды, район оешмаларына барып җитте. Иң беренче нәүбәттә авылның төньягындагы тау итәгеннән байтак кына җир кисеп, киртә белән әйбәтләп уратып алдылар. Капка башына куелган ай урагын тимерче Фазулла эшләде. Савап булыр, оҗмахлы икәнсең дип, карчык-корчык бик мактагач, үз акчасына айны көмеш суы белән дә йөгертте. Яңа зират капкасына ай менеп утырган көннән авыл советы кадгый карар чыгарды. Бүгенге вакыттан иске зиратка мәйет куймаска, бу максат өчен бары тик яңа зираттан гына файдаланырга диелгән иде анда. Тик менә яңа зират кәгазьдә расланганнан соң авылда беренче мәйет булу белән үк халык арасында шумлы хәбәр таралды. Имеш, яңа зиратка беренче булып яткан кеше үз артыннан бөтен нәсел нәсәбен тарта торган була. Каян, кемнән чыккандыр бу сүз, яз килде халкы арасында таралып та, кыска гына вакыт эчендә ныгып та өлгерде. Авыл советының тыюына карамастан, мәйетләрне иске зиратка, елгадан ерак пошмакка куя башладылар. 1 ел шулай үтте, 2, 3, тагын якты язлар килде, тагын дулады олы су. Тагын яз килделеләрдән җир тартып алды, корбан таләп итте. Әллә кайчан гына йокыга талганнарның каберен тузгытып, аларның ак сөякләрен борылышларга, кымлы инкүлекләргә илтеп салды. Шумга төштеләр яз килделеләр. Уенышмыни? Тыныч заманда ут ядрә шешрәмәгәндә, бабаларыңның тынычлыгы яз сайын бозылсын әле? Шумлы хәбәрләр тирә-якка таралды. Авыл советы председателе районнан авторитетлы лекторлар чакырып, хурафатлар, ышанулар һәм аларның зарарлары турында 3-4 мәртәбә лекцияләр тыңлатып карады. Әмма үлем җитем, туу яшәү җәһәтеннән йолалар, инанулар күп вакытта законнардан да өстен булып калалар. Мәңгелек алдында күпләрнең күңелен икеләнү, каушау чорный торган була. Авыл советы председателенең газиз әткәсе дөнья куйгач, яңа зиратның мәңгелек беренче кунагы мөгаен ул булыр дип торганнар иде. Агай-энеләр, туганнар, кардәш ырулар җыелып, бер сүздә бер авызда торып, председателен дә җиңделәр. Берәүнең дә тоташ үлем күрәсе килми. Бер нәселдә үз арасына Әҗәлетдинне кертергә ашыкмый иде. Рәиснең әткәсендә иске зиратка җирләделәр. Авыр туфрагы җиңел булсын, бәлки олы су акылына килер. Яз килде дә, һаман шул гадәтләр бер үк сүз өстен булып калды. Менә шулай Хәйретдин агай соң дәрәҗәдә кызып, Зәйтүн дигән шук малайның колагыннан сөйрәп өенә хәтле китергән иде. Бу тинтәкнең әткәнкәсе өйдәләрме? Дип сорады ул, малайның колагын нык кулыннан ышкындырмыйча. Юк, диде Вәзилә, ышык-мышык сытылган энесенә җирәнеп карап. Менә күр, туб итеп тибеп йөртәләр бит, ә? Уйнамый идек әле, дип һаман карулашты малай. Каян алдың моны? Вәзилә баш сөяге сүзен әйтергә кыймады. Каян булсын, су буеннан, диде малай, тынычлана төшеп. Вәзилә апасының яклап, бу усал карттан юлы баласына шикләнмиде Зәйтүн. Әнәс тә шунда идеме? Диде Вәзилә, баягына күрше малайын капка авызында күрсәдә. Юк. Нигә моны башка балалар алмаганда, нигә син генә шундый юньсезлеккә тап буласың? Зәйтүн җавап бирмәде. Хәйретдин агай кулакны ышкындырды, 2 кулында билендәге киндер алъяпкычка заклап сөртте һәм баш сөяген малайдан тартып алды.
Нишлибез инде хәзер? Диде ул бераз сабырланып. Булай да буталган Вәзиләнең башында бер уйда юк иде. Үлеләр белән нишләргә кирәклеген дә мин белергә тиешме? Диде ул дорфа гына. Хәйретдин агай аптырап күтәрелеп карады. Син фельдшер, укыган кеше. Мондый чакта синең янга килмичә, кем янына барыйк дибез? Мин тереләр белән генә эш итәм, диде кыз, һаман кырыслана барып. Аның тагын да ныграк усалланасы килеп китте. Минем ни эшем бар дип күңеле үртәлде. Авыл советы кайгыртсын әнә. Зәйтүннең дә ни гаебе бар? Нигә өйгә алып менгән аны бу карт? Колагын шиштырып бетергән. Нигә Хәйретдин агай бу сөякне авыл советына я идарәгә кертеп чыкмаган? Нигә бу файдасыз эшкә Зәйтүн белән мине катыштыра? Ничек алай? Дип бик аптырады Хәйретдин агай. Ничек алай? Барыбызның да уртак хәсрәте иш бу. Сезнең туганнарыгыз да шунда ята. Юк безнең туганнарында, диде Вәзилә кистереп. Бер кеме бездә юк, без һәммәбез дә сау сәламәт, исән. Хата уйлыйсың, кызым. Малайның колагын өзеп төшерә язгансың. Ни хакыгыз бар? Тәртипсез бала алдында шулай сөйләшәләрме? Тәрбияң шулмы? Хәйретдин агай, башка кайгың булмаса, безнең тәрбиягә катнашып йөрмә инде син, яме? Вәзилә Хәйретдиннең олы кеше икәнен, аның янында тәмсез телле булмаска кирәклеген дә белә. Әмма бу минутларда ул аны күрми дә диярлек иде. Шәхсән аны кимсетергә дә уйламый. Аның күз алдында тату пар, Җәмил белән Сәкинә, егет белән кызның велосипед янәшәсендә атлаган шәүләләре уйный. Хәзер алар якында булсалар, Вәзилә аларны шәйнәкләп, үзгәләп ташлар иде. Тик алар юк. Каршысында соры фетр эшләпәсен кашына ук төшереп кигән, бөкресе тагын да ашыграк калыккан Хәйретдин агай басып тора. Күзләре дымсуланган, яргаланган җыерчыклы кулында әдәм башы сөяге. Карчыгының кабере исән микән? Дип уйлады Вәзилә. Һәм Зәйтүнгә: "Бар кирип кит, йөрисең кеше бимазалап", дип кычкырды. Зәйтүн өненә кирип шылган йомран кебек йомылып кына алар күз алдыннан югалды. Ачык тәрәзәдән Фирүзәнең шаркылдап көлгәне ишетелде. Сез ник китмисез, Хәйретдин агай? Нигә җан талап монда торасыз? Мин нишләтә алам? Китәм алайса, диде юаш карт. Мин ни, аптыраганнан килгән. Аптыраган хәл бит, шак катарлык. Уйламаганда, көтмәгәндә бер җирдә дә мондый хәл юктыр. Борынгы бабайларны әйтәм. Авыл өчен урынның шәбен сайлаганнар. Менә зиратны гына куя белмәгәннәр. Үзләре дә ни булды безгә дип борчылып яталардыр. Рәнҗиләрдер безгә. Җаен таба алмыйбыз бит. Авыл советына кирегез, аларга ныгытып әйтегез. Сез улы кеше, сезне тыңларлар, диде Вәзилә, тупаслыгын бераз киметергә тырышып. Карт та бераз йомшарды. Малайда гаеп юк югын. Мәгәр аз гына гаеп тә бар. Туб итеп уйнарга аңа берәү дә кушмаган, үзе башлаган. Бүтәннәр куркып карап кына торган. Сезнең баш кисәр, типкәләп йөртә икән. Китте Хәйретдин агай. Үзе дә сизмәстән Вәзиләнең рәнҗүен арттырып китте. Бер сәбәпсез, бер гаепсезгә рәнҗиде аңа Вәзилә. Чынлыкта исә ул бүген бер генә кешегә, үзенә генә рәнҗергә тиеш иде. Әмма адәм баласы шулай яратылган. Ул гаебе барын ичке сиземе белән чамалаган очракларда да гаебен танырга ашыкмый. Аны башкаларга сылырга ярата. Ике дә уйлап тормыйча, башкаларны гаепли. Без барыбыз да тыштан гаебебезне таныган булып кылансак та, күңелебез белән бик сирәк очракларда гына төп гаепнең үзе бездә икәнен таныйбыз. Әгәр бүген Вәзилә командагыз җиңелсен дип үгетләп Зөфәрне озатмаса, әгәр ул аңа хыянәт өчен шылбырлы сәгать вәгъдә итмәсә, әгәр Вәзилә Сәрвәр бикә карчыкны да үз ягына аудармаса, әгәр Җәмилнең матур гына үрелеп барган тормышына аяк шалырга маташмаса, әгәр Сәләхетдин белән Мирфатихлар гаиләсе яшерен һәм астыртын дошманлык белән яшәмәсә, әгәр Вәзилә Җәмил белән Сәкинә каршына айдай балкып килеп чыкса, күңеле тыныч булыр иде аның. Хәйретдин агайны да юкка рәнҗетеп, борчып маташмас иде. Юк шул. Вәзилә Сәкинә белән Җәмил алдына тып итеп чыга алмады. Күңеле саф түгел иде аның. Кылган эшләре, гамәлләре керсез түгел иде. Җәмилгә булган мөнәсәбәте алама иде.
Шул аламалык аны тәрәзә пәрдәсе артына качырды. Шул саф түгеллек аның күңеленә шуп шарлы, шикле уйларны өйді. Батыр-батырны сирәк шакта ярата, матур-матурны бер шакта да сөйми. Чөнки матур икәү булса, аның берсе барыбер өстен чыга. Матурлыкның төп шартларының берсе ул кабатланмас рәвештә бер булырга тиеш. Яз килде дә, бер матур бар иде. Ул Вәзилә иде. Сәкинә дигән матур калкып чыга икән, бу Вәзиләнең үлеме, бетүе, матур буларак югалуы дигән сүз. Шулай уйлады Вәзилә. Шулай уйларга тиеш тә иде Сәләхетдин кызы. Югары очның Сәләхетдин кызы. Миңгерәүләнеп килгән Хәйретдин агайны шуқи-шуқи узатты Вәзилә. Чөнки күңеле кирле иде аның бүген. Гаебен танырга кеше җитмәгәч, тормышының көйсезлеген беренче чыраган кешесенә, Хәйретдин агайга йөкләп җибәрергә тырышты ул. Зират юлыннан кара кайгыга батып кайткан картны ул башта ук усал күңел белән каршылады. Вәзиләнең аңа үпкәләве бөтенләй урынсыз гына түгел, тупаслык, гаделсезлек, дорфалык иде. Тик Вәзилә үзендә бүген котырынган бу сыйфатларны бер шакта да таныячак түгел, танырга җыенмый да. Ул картның авыр адымнары артыннан нәфрәт толы күзләре белән карап калды. Иң гаҗәбе, аның күңеле җиңеләйде. Йөзенә тантана катыш канәгатьләнү чыкты. Кайберәүләр кеше рәнҗеткәннән соң җиңеләеп калалар. Вәзилә әнә шундыйларның берсе иде. Аяз Гыйләҗев. Әтәш менгән шитәнгә. Алтынчы бүлек. Инде сүз Зөфәр турында барачак. Чират аңа җитте. Вәзиләнең күңеле аны эзли. Зөфәр кайда? Кайда йөри ул тилемсә егет? Кайда булсын? Зөфәр баядан бирле олы су буенда йөри. Бер башы, ялгызы. Ул өенә кайтырга бик курка иде. Ул бүгенге көннең, бүгенге кичнең тизрәк узуын, мәңгегә кайтмавын һәм онытылуын тили иде. Без бит барыбыз да аз-маз ваемсызлар. Шулай түгелмени, хөрмәтле укучым? Без алда бары тик бәхет кенә, бары тик тынычлык кына көтә дип шул кадәр нык ышанабыз ки, барыбыз да һәр даим киләчәккә омтылабыз. Киләчәкнең мәшәкатьләрен, кайгы-сагышларын, авырлыкларны кемдер үз өстенә, үзенә алыр да, безнең өлешкә бары тик татлы тәмлесе, яктысы вә яхшылыгы гына калыр дип ышанабыз. Киләчәктән бер кемдән ашарлык көтәргә теләми. Я, кайсыбызның бүгенге көннең иң кадерле гомер кисәге икәнлеген уйлап куанганыбыз бар да, бүгенге көнне озайтырга, сузарга яки бөтенләй туктатырга тырышып караганы бар. Тәҗрибәсез Зөфәр дә бүгенге көнен каргый иде. Тизрәк узуын, онытылуын тели иде. Көннәренең, гомеренең санаулы икәнлеге турында уйлап та карамый иде ул. Ә бүгенге көн шул кадәр матур, Зөфәрнең тирә-ягы искиткеч бай, кызыктыргыч дәрәҗәдә төрле иде. Ул олы су буенда бер максатсыз, мәгънәсез йөреп талчыккач, биек куе үләннәр арасына кереп күмелде. Әмма үзенең гаҗәеп бер матурлык арасына чумуын аңламады. Көн шул кадәр рәхәт, җылы иде. Җилсез, тып-тын иде. Һәр тарафта бал кортлары оша, төкле туралар гөжелди. Ул исемен белмәгән әллә ни кадәрле алтын сары чуар бөҗәкләр үрмәлиләр, сикрәләр, тәпәләшеп, сугышып яталар, кыскасы, болынның һәр карышы үзенчә матур, үзенчә хәрәкәттә иде. Зөфәрнең дүрт ягында да тирбәлә-тирбәлә ганҗа гөлләр хуш ис тарата, кояш нурлары аның битен, муенын иркәли, футбол ярышыннан соң була торган арыганлык, гәүдә авырлыгы каядыр йомшак җиргә сеңә бара иде. Кышлар пыр да пыр аның тирәсеннән очып чыгалар, күккә атылалар, күк үзенең сыек саф зәңгәрлеге белән искиткеч матур иде. Тормыш, табигать, кышлар дөньясы бүгенге көн, бүгенге мәшәкатьләр белән мәшгуль.
Алар ашыкмыйлар, иртәгәге көн тизрәк килсен иде дип теләмиләр. Бүгенгенең рәхәт сөенечләреннән тәмам бәхетлеләр иде. Җемелдәп, олы су ага, тугайларында вак балыклар ялтырашып сикереп куя, кымрыкта кашып яткан аш күз кушбаш яр күләгәсенә керә дә, үзенең монда хуҗа икәнлеген белдереп, койрыгы белән шапылдатып суга, су чәчрәтә. Менә биек-биектән аваз салып ялгыз торна очып үтте. Икенче җәярәттән Зөфәр ялгыз торна күрде. Кайда икән аның башкалары? Бик биектә сыек ак болыт дулкыннарына тия-тия очты торна. Тавышы бөтен күк гөмбәсен иңрәтеп таралды. Торна тавышын ишеткәч, чалкан яткан Зөфәр әйләнде дә җиргә йөзтүбән ятты. Үлән сабаклары, кыштырдавык яфраклар аның яңакларына сарылдылар, чәчәкләр иелеп муенын кытыклады. 9-да укучы малайлар ни уйлый? 9-да укучы малайлар нинди теләкләр белән йокыдан уяна? Аларга нинди төшләр керә? 9-да уйлата, 10-да биетә. 9-да малайлар күбрәк 10-нчы класс турында уйлыйлар. 10-нчы класс тормышның бер баскычын үтү, олы дөньяга чыгарга теләп капка кагу. 9-да малайлар кыяр кыймасрак яшиләр, чөнки алда яңа, серле һәм биек капка барлыгын алар чамалый башлый. 10-дан соң яңа тормыш башлана. 10-дан соң бала ата-ана канаты астыннан чыга яза. Күбесе чыга да үзенчә тормыш итә башлый. Тормыш турында сүзләр күп. Билгесезлек һәр вакыт сүзләрнең ишлесен тудыра. Мәктәптә сүзләр бер төрле. Өй арасында ул сүзләр башка мәгънә алалар, үзгәрәләр. Сүзләр. Кеше яшәешендә һәрбер айрым сүзнең нинди олы әһәмияткә ия булуына без күп чакта игътибар да биреп тормыйбыз. Сүзләрнең һәр кайсысын үлчәп, тәмен белеп, бөтен ләззәтен тоеп сөйләргә безнең вакытыбыз җитми. Без яшәргә ашыгабыз. Без алтын сүзләрне, алмаз бөртеге кебек бәһасез сүзләрне булай, узышлый гына, эч пышканнан, будай кибәге очырган төслегенә очыртабыз. Кеше туа, күзен ача. Нинди бөек минутлар. Кояш аңа көлеп карый. Юк, кояш түгел. Әнкәсенең якты чырае гына икән әле бу. Кеше туа. Аның күз алдында якты йолдызлар яна. Юк, йолдызлар салкын, бу йолдызлар жылы. Бәхетле ананың якты күзләре генә шулай йылтырый икән әле. Менә ананың бәхетле иреннәреннән беренче сүзләр пышылдап чыга. Балам, улым, яки кызым. Кеше туа. Шушы беренче бөек изге сүзләрдән соң һәр көн, һәр минут сүзләр дөньясына шума. Өйдә ата-ана авызында сүзләр бер төсле яңгырыйлар. Бала тәпи-тәпи урамга чыккач, башкалар белән аралашканда, шырдашларын, иптәшләрен күргәндә, өйдә бер төрле яңгыраган сүзләр икенче, кайчагында бөтенләй капма каршы мәгънәләр алалар. Яратам дигән сүзне генә алыйк. Бу сүзне беренче тапкыр һәм кем авызыннан ишетә бит адәм баласы? Уйласаң, бик мөһим мәсьәлә. Бала кем авызыннан беренче ишеткәндә, аның эчтәлеген аңлый, бәяли ала, хәтеренә сеңдерә дә, шушы гап-гади сүзнең серен моңын күңелендә тоя башлый. Уйлап карыйк әле, хөрмәтле укучым. Манный боткасын яратам дигәндә, хәтерләп каламы ул бу сүзне? Әллә кояш баешындагы моңсу шәфәк нурларын үлеп яратам дигән тизмәдә ишетәме? Кайсы чиракта бала күңеленә кереп кала бу сүз? Югыйсә, яратам сүзен урлашырга яратам, туқмарга яратам, жан кыярга яратам дигән куркынычлы, дәһшәтле тизмәләрдә дә бердәй иркенлек белән кулланырга һәм максатка ирешергә мөмкин иш. Телнең мөмкинлеге чиксез. Бала һәммәсен ишетә. Без сүзләрнең чын мәгънәсе турында уйланабызмы? Сакмы без? Бала гөнаһсыз жан, язылмаган ак кагаз, шишмә шилтерәгәндәге ак дулкын, мөлдерәп торган саф күзләре белән ата-анасының ашык йөзенә карап күзен ача, уяна, йылмая, көтә. Әти-әни аны сүзләр дөньясына да катлаулы һәм бер изге илгә алып керә. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дип әйтәме алар? Әйтә аламы? Ватан, туган ил, Казан дип телебезнең иң изге, иң бөек сүзләрен яшьтән үк бала күңеленә сеңдерә аламы?
Сүзләрнең иң күбесе, иң кадерлесе, иң мөкаддәсләре бала күңеленә ата-ана аша иңә. Онытмыйк без моны, хөрмәтле укучылар. Зөфәрнең хәтеренә сеңеп уйлап калган беренче сүзләр менә мондыйрак иде. Бала күңеле уңдырышлы кыр, ни чәчсәң, шуны урырсың. Өй, йорт, өй. Сүзнең чыгыш килешен бер кулланмыйлар Сәләхетдин абзый белән Гөлбикә апа. Бар кыш шикелле сайрыйлар. Өйдән дигән мәгънә юк, өйгә дигән юнәлеш килеш кенә бар. Өйгә кайтырга тиеш. Һәммәгез дә өйгә кайтырга тырышыгыз. Шулай кирәк, чөнки өй байлык, өй изге, өй мәңгелек, өй безнеке, мал-туар, кием-салым, җиһаз, сыер, сарыклар, симез казлар, каклаган каз, каз бәлеше, каз мамыгы, каз каурые. Бер капшык җыеп тапшырсаң, уч тутырып акча бирәләр. Һәммәсе өй сүзе белән бәйләнелгән. Һәм юллар гел өйгә таба кайта. Тагын сүзләр. Сүзләрдән мәгънә ясала. Мәгънә бала күңеленә сеңә бара. Кешенең кулы үзенә таба кәкре. Үз күлмәгең үзеңә якын. Брат-братның көтү көткәненә дә рад. Кешегә шанма, үзеңә таян. Артта калма, алдыңа чыгарма, югыйсә өлешсез калырсың. Ата-ана балаларга шул җөмләдән Зөфәргә дә сүзләре белән генә түгел, эш гамәлләре, тормыш мисаллары белән дә бары тик шушы кагыйдәләрнең генә изге кулланма булырга яраклы икәнен расларга тырыштылар. Ана җае килсә дә, килмәсә дә атаны мактады. Атагыз мал таба белә, юк җирдән дә таба ала. Кулыннан эш килә, эш әмәлен белә, хәстәрен күрә, тапканын башкалар сыман читкә чәчеп бетермей, өйгә алып кайта. Башкалар ичә, ул читтә кабып та карамый, шупшар кеше белән аралашмый. Ата да ананың дәрәҗәсен күтәреп яшәде. Анагыз сакчыл, бөртекне дә исраф итми. Иш янына куш ясый белә, йорт җанлыклы, саран дисеннәр, исегез китмәсен. Әйе, саран. Юмарт булып берәүнең дә оҗмакка кергәне юк әле. Юмартлык, диваналык, юмартның данылы, кабыргасы коры. Ата белән ана үз сүзләренең буш түгеллекләрен тормышлары бөтенлеге белән дәлилли килделәр. Мал-туар арта тора. Кышкырт ишәя. Былтыр әйтик абзарда бер сыер күшәгән булса, быел аның янында башмак тана да пешән кәмши. Димәк, ярынгә ике бозау булачак. Берсен сугымга калдырсаң, икенчесен базарга алып чыгарга да була. Татарларга да дуңгыз симертү харам түгел икән. Ике шушка аласың, йорт арасында бөтен калдык пустыкны ашап тора, талымсыз мал, акчаны китерә. Акча кыдрәт ул. Тавык чеби, бакча җимешләре, машина бәрәңге хуҗалыктан чыгып китә дә, акча, кием-салым, йорт җиһазы булып кайта. Дөрес, башкалар да мал асрый. Әмма Зөфәрләрдә бер тиен акча өчен жан кыярга әзер торалар. Акчага табыналар, байлыкны барыннан да өстен куялар. Кешеләрнең дәрәҗәсен бары тик мал таба алу белән генә бәялиләр. Зөфәр бала чактан ук йорт эшләрендә катнашып үсте. Шулай да йорт арасындагы шышым-пышыннардан читтәрәк булды. Чөнки мал, байлык аны бер кайчан да кызыктырмады. Беренчедә әтисе бүләк иткән 3 җөпле пәкене ятим Мөхдингә биреп кайтты. Шуар бияләен әүвәл киеп чыккан көнне үк югалтты. Китапларын иптәшләренә биреп торды. Тирә күрше малайлары гел аның шанасына утырып шуалар иде. Зөфәр көлә-көлә тауга шананы үзе сөйрәп менде. «Дурак!» диде әтисе. «Рәт чыкмас бу нәзек муеннан, мал кадерен белми!» диде әнисе. Зөфәр беренче класста спорт белән мавыкты. Моңа әлеге дә баягы Җәмил абыйсы сәбәпче булды бугай. Кышын кыска нейлон куртка, җәен җиңел зәңгәрсу костюмнан йөри башлады малай. «Ни кытыра инде бу бала?» диделәр беравыздан ата белән ана. Арага Вәзилә кысылды. Ул спортсменнарның бай булуларын мисаллар белән аңлатып биргәч, Сәләхетдин абзый белән Гөлбикә апаның авызы акча санагындагы кебек йырылды. Тик данлы һәм маллы булыр өчен калада торырга кирәк дип ачыклады Вәзилә. Улылар мәсьәләнең бу ягына игътибар итеп тормадылар. Кызларының кая омтылганын алар беләләр иде инде. Вәзилә күрше егете Җәмилгә гашык булганнан бирле Зөфәрнең бәясе күзгә күренеп артты. Зөфәр спорт ярата башлаган көннән бәясе тагын бер баскычка сикерде. Җәмил түбән авылда укыта, Вәзилә гел-гел мәктәпкә барып йөри алмый иде. Җәмилен коллективта, эш арасында күрә алмый иде ул. Аптекага даруга төшкән чакларында гына мәктәпкә кагылып чыга,
анда да үзенең барлыгын укытучылар коллективына аерата яшьрәк хатын-кызларга күрсәтү өчен генә керә. Киенеп ясанып 1-2 минут боргалана да, менә мин дә бу дөньяда бар, Җәмилемә кагыласы булмагыз, дип кисәтеп чыга кебек. Үзеңне күрсәткәндә башкаларында күрә алу сәләте бөтен кешегә дә бирелмәгән. Вәзилә әнә шундыйлардан иде. Башкаларның Җәмиленә булган мөнәсәбәтен һич сиземли алмый иде. Ә сизәсе килә. Егетнең эшен тышын белергә тели Вәзилә. Кем белән очрашканын да, ниләр сөйләшкәнен дә, нәрсә ашап, нәрсә эчкәнен дә белергә тели. Зөфәр шуларның барысын да белешергә һәм түкми-чәчми апасына тапшырып торырга тиеш булды. Ул апасы кушканнарны бик читенсенеп, гәреләнеп кенә үти башлаган иде. Тора-бара күнекте тагын. Хәтта бу хезмәт ошый да башлады. Ул Җәмил абыйсы артыннан күзәтә, сыный, ә абыйсы олы булса да берни сизмичә йөри бирә, сөйләшә, көлә. Зөфәрнең укытучысы алдында яшертен бер өстенлеге бар иде хәзер. Күрше авыл районнарга чыкканда Вәзилә айрата вакшыл һәм таләпчән була иде. Кызлар белән очрашмадымы, кайда кунды, чыгып йөрмәдеме дигән сораулар белән малайның башын әйләндереп бетерә. Вакшыллык белән янәшә Вәзиләнең юмартлыгы да арта. Кушылган эшнең ничек төгәл үтәлүенә карап, Зөфәргә вак-төяк бүләк тәләгә, акча да биргәли апасы. Бинокль бүләк итте Вәзилә. Алды Зөфәр. Әти-әнисе акчага бик тыгыз бала өчен бинокльле булу ифрат зур мәртәбә иде. Вәзилә апасының таләпләре һаман шулай булыр дип белә иде Зөфәр. Һәм бер заман ике арада шундый сүз дә чыгар дип башына да кертеп карамаган иде. Ә апасы тотты да Җәмил абыйың балачага түгел, аңа авыл спорты белән хушлашырга вакыт. Минем кияүгә чыгасым килә. Авыл гыйбадына чыгып әдәм көлкесенә калырым юк. Менә шул. Бүген сезнең команда җиңелергә тиеш, диде. Аннан мәгънәле генә әйтеп, кем кемне дип өстәде. Малайны апасының соңгы сүзләре айратанлык куркытты. Димәк, эш моның белән генә бетәчәк түгел. Алда тагын ниләрдер көтә икән әле. Ниләр булуы мөмкин? Нәрсәгә ишарә итә аның усал апасы? Бәлки, Җәмилне агуларга кушар ул, үтерергә? Аннан булыр. Куркуы шамасыз булса да, Зөфәр бик тиз ризалашты дисәк, дөрес әйтмәбез. Башта аның коты очты. Капкачы малай иң беренче чиратта иптәшләре алдында, кыр уенчылары каршысында җаваплы икәнлеген үзләштереп өлгергән иде инде. Шулай да апасыннан курку өстенлек алды. Курку кешенең ихтыяр көчен изә. Курку кешедән яңа кеше әвәли. Малай Вәзиләнең үгетләренә биреште. Ярар инде алайса, диде. 1-2 туп кертерләр, диде. Апасы сәгать бүләк итәргә булды. Сәгатьле буласы да килә иде егетнең. Чөнки Түбән авыл мәктәбенең югары классларында сәгатьсез укучы бер ул гына иде. Әтисе, син барыбер ватасың аны дип алдырмады. Әнисе, әтиң дөрес әйтә дип, егетнең авызын каплады. Бүген алар командасы җиңелергә тиеш булды. Түбән авыллар бер гол кертсә, Зөфәр каршы якның 2 тубын үткәрәчәк. Шундый уй белән ул юлга чыкты. Җәмил абыйсын көтеп тә тормады. Шундый фикер белән тренировка үткәрде, шундый мәкерле ышаныч белән капкага басты. Менә 2 як уенчылары да кырга чыгып сибелде. Ак күлмәкләр, зәңгәр трусиклар, сары майкалар һәм кара трусиклар. Судьялар чыкты, сыбызгы сызгырды. Җәмил абыйсы, «Я Зөфәр, бөтен өмет ныклыгы синдә!» дип читкәрәк китте. Туп 2 як малайларында идәкләп, тамашачы укучыларның сулышын кысып, кыр тирәли арлы-бирле йөгерә башлады. Ышып та киткәләде. Башта аның шабуында бер генә мәгънә дә юк иде. Бара торгач, ул да акылга утырды. 2 як капкасына таба җитезрәк узарга кереште. Зөфәр күз алдында иптәшләре, аларны байтак кискен уеннарда бер тән, бер җан иткән команда. Бер кырыйда Җәмил абыйсы. Әнә туп нәкъ аның каршысына атылып килә. Ыша, сызгыра, сакчы малайлар аның артыннан өлгерә алмыйлар, өмет бары тик Зөфәрдә. Һәм ул ышып барып тупны кочаклап алды. Вәзилә апасы да, өйдәге мәкерле килешү дә, бүләк сәгать тә шушы мизгелдән онытылды. Ул мәчедән дә җитезрәк кыланды. Сикерде, очты, мәтәлчек атты, аркасына ятты, тәгәрәде. Түше белән 5 метр шуып барып йөгерек тупны каплады, кычаклады, аягы белән типте, башы белән сөзде, корсагы белән бәрде, арты белән утырып та һөҗүмгә бирешмәде.
Кыскасы, һәммәсен кыланды, әмма бер гол да керттермәде. Аңа ялгышмы, уйлапмы 3 мәртәбә китереп типтеләр. 5-6 малай өстенә егылып измәсен издиләр. Бер тапкыр уң кулының баш бармагы каймыкты. Бармак шундук шешеп чыкты. Тирсәкләре җиргә ышкылып суйылды, теше канады, тез капкачлары сызлады. Кабыргалары авыртты. Пиршәткәсенең бармакчалары тишелеп, бармаклары тышка чыкты. Әмма Зөфәр бер гол да керттермәде. Аның капкасы сихерләнгән, пишәтләнгән иде. Ни булды сиңа бүген, егет? Дип кутлады аны Җәмил абыйсы. Әйптәшләре аны иңнәренә утыртып, кыр буйлап бер әйләнеп чыктылар да, бөтен түбән авылны яңгыратып, «Ура!» кычкырдылар. Ни булды? Дип кабатлады Җәмил. Белмим, диде ул уялып кына. Белә иде, ялганлады, белеп бетермәсә дә сизенә иде. Аны Вәзилә апасының сүзе хыянәткә өндәве кытыртты. Апасының оятсыз тәкъдиме җенләндерде. Бер ел интернатта торып укыгач, сүзләрнең башка мәгънәләре дә барын төшенә башлаган, футбол уеннарында бердәмлек рухы, коллективизм сеңеп өлгергән малай актив рәвештә Сәләхетдин абзый белән Гөлбикә апаның кысасыннан ышкынып маташа иде инде. Уеннан соң түбән авыл буасына төшеп су кыйндылар. Зөфәр укытучы тренерын бер читкәрәк алып китеп күңел сырын чиште. Апа артыннан йөрмә, Җәмил абый, диде ул. Бетерәчәк ул сине. Һәм өйдә булган мәкерле килешүне түкми-чәчми абыйсына сөйләп бирде. Җәмил абыйсы артык сүз әйтеп тормады, көлеп куйды. Әмма аның соры күзләре үтә җитдиләнде, калын кашлары усал җыерылды. Ул түбән авылдан Яскилдегә килеп җиткәнче велосипедына атланмады. Уйлары тирән иде, уйлары авыр иде. Юлда ул Сәкинәне очратты. Һәм хәерле сәгатьтә очратты. Сәкинәне күреп күз салып йөри башлаган чагы иде. Икеләнә торган вакыты иде. Бүген ул аңа башка күз белән карады. Аның җиткән кыз булуында, ышкынланып торган саф күзләрендә, үзенә төбәлгән карашның эчкерсезлеген дә күрде. Кайнар карашның мәхәббәтле күзләрдә генә булуын бик яхшы аңлый иде Җәмил. Зөфәр өйгә кайтырга курыкты. Яскилденең түбәнешенә җиткәч, ул иптәшләреннән аерылып калды. Ник каласың дип сорадылар. Индәшмәде, кызарынып башын түбән иде. Аның хәзерге минутта Вәзилә апасы белән очрашасы килми иде. Гомумән, бүгенге көннең, уенның һәм җиңүнең булмавы хәерлерәк иде аның өчен. Чөнки бүгенге хәлләрнең иртәгәге, алдагы бик күп күңелсезлекләргә нигез буласын ул аңлый иде инде. Хәзер өйдә Вәзилә апасы да авторитет. Аның сүзе закон. Кулында диплом. Тапканын өйгә алып кайта. Өс башын үзе юнәтә, мал таба. Хәзер әти-әнисенең вәгазьләре янына Вәзиләнең дә тавышы кушылып китә. Малайлар юк-барга шәрәм итмәгез. Хәзер дөнья үзгәрде. Байлык кирәк дөнья көтәргә. Дусы-иш, туганнарны хәзер бары тик акча гына берләштерә. Ата белән ана бер-берсенә карап куандылар. Ата белән ана Вәзиләгә карап елмаялар. Безнеке, безнең кан, үзебезнең тамыр. Алар елмая, Зөфәргә куркыныч. Кайтмады. Олы су буена төште дә, болында күмелеп ятты. Карыны ачты малайның, эче шурлады. Ул яткан килешкенә як-ягын күзәтте. Кузгалаклар бар, әнисләр, аррак бер төп какы да күренә. Зөфәр тезләнеп бөтерә-бөтерә кузгалак ашый башлады. Эченә ачы су йөгергәч, ашыйсы килү тагын да көчәйде. Ул какы эзләп бара башлады һәм зират коймасына төртелде. Күтәрелеп карады, сискәнеп китте. Капка янында гына эчтә тизенә баш сөяге куеп Хәйретдин агай утыра иде. Зөфәр аңа эндәшмәде, күрмәмешкә салышты. Аннан сәерсенеп борылып карады. Куркып та китте. Картның кыяфәте мәзәгәрәк иде. Гәүдәсе бер якка иңгән, күзләре йомык, чырае көлсү төстә. Алайда Хәйретдин агай малайның кыштырдавын ишетте. Күзләрен ярым ачып, аңа борылды. Төссез, коры иреннәрен шак кыймылдатып, «Кем булды әле анда?» дип пышылдады. «Зөфәр мин, югарышның Сәләхетдин малае», диде Зөфәр тиз-тиз. «Нишләп йөрисең монда?» дип хырылдады карт. «Минме?» Зөфәр ялганлады. «Бозау эзлим, Хәйретдин агай». Картның ирен читләренә аз гына саргылт күбек чыкты. Ул тагын да ныграк янтайды. Күзе шарланып акайды. «Хәйретдин агай дим». Зөфәрнең йөрәге өзелеп төшкәндәй булды. Ул
Ümitsizlənib həm qorxub яқ-ягына qarandı. Қарт huşsuz idi. Тирә-юньдә bir җан иясе дә күренмәде. Зөфәр кычкырып тагын Хәйретдин агайга эндәшеп карады. Җавап ишетелмәде. Картның кул бармаклары язылдылар. Баш сөяге тизеннән җиргә тәгәрәде. Егет кайнарланып алга-артка талпынды, фуражкасын салып чирәмгә ташлады, биленнән һәм муеныннан кышып картны шуңа яткырды. Инфаркттырмы? Дип уйлады ул. Хәйретдин агай дим. Хәзер Вәзилә апаны алып киләм. Шактый еракта утлап йөргән ялгыз атны абайлап, атка менәм дә чабам дип тә уйлады. Картның балавыздай сары бит очында дәү чебен арлы-бирле йөри. Зөфәр учларын шапылдатып чебенне куды да, картны күләгәгә күчерергә уйлады. Базмады. Әллә ярый аны кузгатырга, әллә юк диде дә, сикереп торып, томырылып авылга чаба башлады. Җир буе китте микән, арттан карлыккан тавыш белән берәү аңа кычкырды. Эй, Сәләхетдин малае! Эй, Зөфәр! Узды! Бетте! Коты чыгып борылып караса, зират киртәсенә ябышып Хәйретдин агай басып тора. Улмы? Әллә өрәгеме? Зөфәрнең чәчләре кыймылдады. Теле аңкавына ябышты. Ияге исерек кеше кебек бийде. Карт тагын бу юлы ачыграк итеп кычкырды. Эй, Зөфәр! Узды! Ул тез буыннарының калтырауын көчкә тыеп, карт янына кайтты. Кая чаба идең син алай? Авылга? Нигә? Апаны алып килмәкче идем. Сәләхетдин малае дидеңме әле син? Үзе? Йөрмә. Апаң кирәкми. Ширләштерәм мин, булгалый. Тик бүгенгесен апаңа да, башкага да әйтмә. Сер тота беләсеңме? Беләм, диде Зөфәр кызарынып. Алайса шул. Хәзер шүт кенә хәл алам да кайтам. Апаң кирәкми. Син нишләп монда чуаласың? Зират тирәсе яшьләр өчен түгел. Хәйретдин агай малайдан җавап көтеп тормады. Аның каңгырап йөрүнең сәбәбен аңлаган төсле, Зөфәргә теләктәшлек белән яратып карады. Кирсенеп куйды. Күлмәк итәген кайтарып авыз читен сөртте. Эшләпәсен арткарак ишерде, иелеп, баш сөяген алды. Берәү карап торды. Тагын бер кирсенде. Сөякнең туфракка буялган күз урыннарын тизенә сөртә-сөртә, вак-вак атлап, зират эченә китте. Сөякне куак астына куйды. Җиргә тезләнеп, ике кулы белән дә йөзгән кебек хәрәкәтләр ясап, коры яфракларны җыештырып китерде. Җентекләп күмде, күренмәслек итте. Тезләнгән килеш хәтсез генә карап торды. Дуга укыдымы, теләк теләдеме, аңлап булмады. Зираттан чыкканда, Хәйретдин агайның кансыз юка бармаклары калтыраналар, ирен чите уйнап китә иде. Аяз Гыйләҗев. Әтәч менгән читәнгә. 7-нче бүлек. Ул көнне Зөфәр өйгә кайтмады. Хәйретдин агай янында каравыл өендә калды. Алар авылга кайтканда, Минниса карчык кәстрүл белән буткасын тизенә куеп, баскычта утыра иде. Күренеп тора, хафаланган, борчылуы йөзенә чыгып, яңаклары сурайып эшкә кергән. Узакладың син әйтәм, диде ул картына елмаеп карап. Кайда йөрдегез булай? Карчыгын күргәч, Хәйретдин агай кирфексез күзен кысып, Зөфәргә баш какты. Сер бирмә янәсе, һәм? Булын ягыннан урап мендем. Пешән шабарлык урыннарны карадым. Кышка да әзерләнергә кирәк бит, диде. Бутканы олы-олы агач кашыклар белән бик яратып ашаганнан соң, 5-6 чынаяк чәй эчтеләр. Күңелле үк булып китте. Хәйретдин агай мәзәк сөйләп карчыгын туктаусыз көлдерде. Үзе хе-хе дип куанып утырды. Мәгәр сизгер карчык картының нигәдер кәефе киткәнлеген бер карауда аңлаган иде. Ашны олылап табын янында сүз кузгатмады. Ашап-эчеп туйгач, капылт кына сорап куйды. Әллә ширләбрәк торасыңмы син әйтәм? Хәйретдин агай шыпырт кына тагын Зөфәргә күз кысты. Һәм Миннисаның сорауына җавап бирмәде. Менә Аллаһы боерса озакламый пешәнгә төшәрбез.
Узган кышта атка ризык тагы тыкырак булды. Быел мул итеп әзерләрбез дим. Сарай тирәсендә ныгытасы бар. Улак башындагы пышмактан суда үтә. Түбәне ябарбыз. Эш күп. Әле генә зират капкасы янында үлем хәлендә яткан Хәйретдин агайның киләчәк турында, бары тик алдагы эшләр турында гына сөйләшүе Зөфәргә кызык һәм мәгънәле күренде. Аның тырышып ботка ашавы, дөньяны көнне мактый-мактый чәй эчүе дә бер дә юкка түгелдер кебек тоелды. Алдагы тормыш барлыгына ул Миннисаны гына түгел, үзен дә ышандырырга тырыша иде бугай. Карт белән карчык бер-берсен бүлдермичә, әмма җай килгән саен бер-берсен куәтләп, көч биреп сөйләшеп утырып калдылар. Зөфәр: "Хәйретдин агай, каланчаңа менеп төшимме?" дип сорады. "Мен", диде карт, нигәдер сөенеп. Зөфәр каланчага ашыгып менде. Менгәч тә югары очка карады. Өй тирәсендә хәрәкәт сизелмәде. Күрше Мирфатихлар ишек алдында гына кемнәрдер тиз-тиз йөренәләр иде. Аннары ул түбән оч ягына, Зәйдән кайта торган олы юлга борылды. Юл тыныч түгел. Дәү-дәү йөк машиналары уза, җиңел машиналар тыз-да-быз бер-берсен куалыйлар, мотоцикллар чаба. Байтак карап торса да, аларның чия төсле москвичлары күренмәде. Вәзилә апасы 2 тапкыр янгын сарае яныннан узып китте. Медпунктка барып җитте дә, бер урында әйләнгәләп йөрде. Эшкә кермәде, бер кем белән очрашмады, авыр гына атлап, кире борылып өйгә кайтып китте. Ул каланчада песи булып йомылып утырган атаклы капкачыны күрмәде. Килешле Җәмилләргә кагылып, Зөфәрне кайда калдырдың дип сорарга ниятләгән иде. Кирип тормады. Күңеле җавап белән канәгатьләнер дәрәҗәдән узган. Әгәр Зөфәр каршысына килеп чыкса, ул аны әллә нишләтер иде. Җәмилгә дә ачулы иде Вәзилә, шиксез. Сәкинәгә дә, Зөфәргә дә ачулы иде. Тик Җәмилне дә, Сәкинәне дә бер нишләтә алмаслыгын бик ачык аңлый иде ул. Һәм аның бар җыелган ачу дулкыннары Зөфәр өстенә ябырылырга тиеш иде. Чынлыкта, Вәзиләнең медпунктта эше юк, күрәсе кешесе дә юк. Ул бары үч ярсуына буылып, Зөфәрне генә эзли иде. Дөрес эшләде Зөфәр каланчага ук качып. Вәзилә Хәйретдин агайны да, Минниса карчыкны да күреп узды. Әгәр малай да алар янында булса, уятлы итә иде атаклы футболчыны, измәсен изеп, арыш кабартмасы ясый иде. Җәмилне кулга ияләштердем, Зөфәрне кылым ясадым дип ышанып йөргәндә генә, икесе дә бер көндә кызның юлына аркылы яттылар. Уйга калды Вәзилә. Сыңарып килгән акыл һәр вакыт хәсрәт ул. Төште хәсрәткә Вәзиләнең башы. Җәмилгә, Зөфәргә, үзе үскән яз килде авылына ят күз белән, читтән килгән кеше күзе белән карады. Бик үзгәргән икән авыл. Матурайган, йортлар берсе-берсеннән шәп, кыймалар бизәкле, капкалар сәнгать әсәрләре кебек, мунчалар, амбарлар, келәтләр бер-берсеннән олы. Һәр кайсы ярты ындырны алып утыралар. Гараж ишекләре тимерле, тимерле ишекләрдә йозаклар. Ишек аллары асфальтланган. Телевизор мачталары яз килде өстеннән узган болытларның итәкләреннән тартып алырлык. Нинди рәвешләре генә югаларның. Түгәрәге, өч пышмаклысы, дүрткеллесе, һәр хуҗа мачтаны һәм антеннаны күршенекесенә охшатмаска тырышып ясаган. Һәм теләгенә ирешкән. Нинди генә антенналар юк яз килде күгендә. Авыл кешесенең характеры йортында, нигезендә чагыла. Авыл кешесенең кемлеген капка бигенә тотынгачук белеп була. Авыл кешесенең байлыгы, ярлылыгы, уңганлыгы, ялкаулыгы ихатасының бөтен ноктасыннан күзгә кирип, кычкырып ук тора. Вәзиләнең аяк табаннары кычытты. Аның шушы минутта ук авылыннан мәңгегә качасы, шәһәр арасына кирип югаласы килде. Шәһәрдә үзеңчә яши аласың. Үзеңчә яшәү, Вәзиләчә, кеше белән аралашмыйча, катнашмыйча һәм үз гаилә серләреңне берәүгә дә чыгармыйча яшәү була иде. Белә Вәзилә, укыганы да бар, ишетеп тә белә. Шәһәрдә бер йортта, бер этажда күршеләр булып яшәгән кешеләр дә бер-берсен белмиләр, йомыш юлга кермиләр, кунакка да читләрне ерактанрак чакырырга тырышалар. Бу хәлне газеталарда хурлап, заманыбызның әшәке чире некоммуникабельность дип атап йөртәләр. Хурласыннар, эт өрер, карван йөрер. Ә Вәзиләнең нәкъ менә шундый тормышта яшисе килә.
Күршеләренең бәбәкләренә туп-туры шикрәеп карап, эндәшмичә генә бүксә киереп узып китәсе килә. Кунакка җәһәннәмнән күршеләр белмәгәннәрне чакырасы килә. Әгәр Җәмил аныкы гына булса, аның сүзен генә тотар булса, әгәр аны кадерләп кенә яшәр булса, карурманнардагы ялгыз йортта да яшәргә риза Вәзилә. Әгәр Җәмиле бер кодрәт белән аның хәзерге уйларын белеп килеп чыкса да, әйдә җанашым, бүгеннән лесник булып китәм, миннән калма дип кулын сузса, Вәзилә 1 минутта икеләнеп тормас иде. Күзе күрмәс иде мондагы артык мәшәкатьләрне. Мәшәкатьләр тормышны бутый, күңелдә шик тудыра. Мир Фатих йорты белән Сәләхетдин йорты арасына татулык бер чакта да кайтмаячак. Җәмил белән Вәзилә кушылып авылда калсалар да, бу ике йорт арасындагы бетмәс көнчелектән вакытсыз гүргә керәчәкләр. Ярты сәгать дисәм аз, сәгать ярым дисәм күп булыр. Шактый таптанып йөрде Вәзилә медпункт тирәсендә. Моңарчы пункт тынычлану урыны иде. Бүген Сәкинә аяк басканнан соң дөньяның бу тыныч пышмагы да жан биздерге җәһәннәмгә әйләнде. Моннан ары ничек яшәрдә Вәзилә Җәмилен нинди ырым ысуллар белән үзенә кире кайтарыр? Егетне югалтуына бер тамчы да шикләнмиде ул шушы авыр минутларда. Сагышлы кичке минутларда. Зөфәр әлбәттә бик каланчада турып, апасының күңелен нинди каршылыклы, усал һәм рәхимсез уйлар биләгәнен белә алмады. Усал уйлар кайнаган күңел тәмухтагы сумала казаны ул, хөрмәтле укучым. Языклы кешеләрнең күңелләре тулы казан белән бер. Дөрес, Зөфәр апасының усаллыгында, рәхимсезлегендә белә. Әмма барыбер аны яхшы күңелле, тырыш кеше дип саный. Җәмил артыннан шпионлык кылырга кушууда егетне яратканы, көнләшүе аркасында гына булды ишаның, дип юата үзен Зөфәр. Бүген җиңелергә буйруны да Зөфәр үзенчә бары тик гыйшык бәләсе дип кенә кабул итте. Ялгыша иде егет. Җәмилне өзелеп яратканнан тумады кыз күңелендәге ул мәкерле уйлар. Андый фикерләр Вәзиләне югары ышының үз сүзле, кире биткән Сәләхетдин кызын яратканнан гына туды. Тик үсмер егет, каршылыкларда шыныкмаган бер катлы егет, алай тирән уйлый белми иде әле. Апасын туганнарча ярата иде ул. Ул Вәзиләнең үзеннән бигрәк йодрыгыннан ныграк курыкты. Абыйсы Хәйдәр кайтып өлгерсә, Вәзиләгә Зөфәрне тукмарга ирек бирмәс бируен. Хәйдәр күренми, Хәйдәр. Хәйдәр дидем дә, хөрмәтле укучым, тукталып калдым. Безнең хикәядә шактый күп кешенең исеме телгә алынды. Югарышның шактый малай кызлары күзгә күренеп калды. Инде берсе дә буталмасын. Һәр кайсысы үзенә тиешле урынны алсын өчен, шушы урында сүзебезне бүлеп, авыл советыннан алынган бер белешмәне теркәп китик. Кыска гына белешмә. Бу белешмә биреләдер Яскилде авыл советы тарафыннан шул ук авыл гражданы Сәләхетдин Биләлетдин угылы Мөхетдиновка шул хакта. Ягъни, бүгенгесе көндә аның гаиләсендә түбәндәге кешеләр исәпләнәләр. Беренче, Мөхетдинов Сәләхетдин, гаилә башы. Икенче, Мөхетдинова кыз чагында Гаделшина Гөлбикә, аның хатыны. Өченче, Мөхетдинов Габбас, улы, бүгенгесе көндә Әлмәттә яши, өйләнгән, универмагта грузчик. Дүртенче, Мөхетдинова Жаббарова Рауза, кызы, бүгенге көндә Шаллыда яши, кияүдә, кибет мөдире. Бишенче, Мөхетдинов Хәйдәр, улы, авылда үз янында яши, механизатор. Алтынчы, Мөхетдинова Вәзилә, кызы, медпункт мөдире. Җиденче, Мөхетдинов Зөфәр, улы, укучы. Сигезенче, Мөхетдинова Фирүзә, кызы, укучы. Тугызынчы, Мөхетдинов Зәйтүн, улы, укучы. 7 бала анасы буларак, Мөхетдинова Гөлбикә ана доны ордены белән бүләкләнгән. 3нче дәрәҗәдә. Гербовой печать һәм имзалар белән расланган шушы белешмәдән сез Хәйдәрнең 3нче бала булуында механизатор икәнлегендә белдегез инде. Алдарак без Яскилде авылында кызу эш өсте булуын, һәр кемнең эштә булырга тиешлеген, идарә карарының ныклыгын һәм идарәдә шулай дип уйлауларын искәртеп узган идек инде. Колхоз идарәсендә Хәйдәрне дә бүген эштә дип беләләр. Һәм ул печән уны ясаучы агрегатта хезмәт күрсәтә дип исәплиләр иде. Тик бу юлы идарәдә
ялгышалар иде. Хәйдәр бөтенләй колхоз эшендә түгел, хәтта авылда да юк. И балалар, балалар. Бала һәр кемгә газиз. Кирпенең дә баласы йомшак, карга баласы да ак. Габбас үсеп җитте. Өйләнгәч, өйдә 3 көн торды. Әлмәткә күчте. Күчүенә рәнҗегән иделәр. Бурычын түләмичә ышкынды. Эшкә универмагка урнашкач, куаныштылар. Авызы борыны майда булыр. Габбаслар хәзер 2 елга бер генә авылга кайталар. Әлмәт яз килде юлын Гөлбикә апа такырлый. Кызлары Раузаны түбән авыл егете Чаллыдан кайтып алды. Райпотребсоюзда эшләүче егет иде. Бер сүзсез 4 куллап бирделәр. Кибетче иде Рауза. Тора бара мөдир дәрәҗәсенә иреште. Шулпасы күршедә кайнаса да, ите бездә пешәр. Раузаның һәм кияүнең яраткан сүзе. Бу сүз Сәләхетдин абзый белән Гөлбикә апаның да йөрәгенә бик ята. Чаллы юлында буш тотмый Гөлбикә апа. Яңа шәһәрнең базарларын, кибет складларын, бәләкәй ларьокларын гына түгел, якын елларда кайда нинди кибет ачылачагын шәһәр төзүче иң хәбәрдар кешеләрдән дә төгәлрәк белә. Хәйдәргә ата белән ана аерым өмет багладылар. Уку эшле тугызлы, тәртибе кеше арасында килделе-киттеле булса да, Хәйдәр өйдә бик яшьли кул арасына керде. Вак-төяк йомышка ярый башлады. Эшкә кулы ята иде малайның. Бер вакыйгадан соң Сәләхетдин абзый Хәйдәрне айрата яратты. Лапас артында әллә ничә елдан бирле җыйналып килгән тирис тавы бар иде. Бер язда аталы-уллы шул тирисне ындырга чәчәргә булдылар. Тирис тыгызланып агачка үрелгән иде. Бер көн чаптылар, икенче көнне ызаннар буйлап ташыдылар. Икенче көнне кич белән Хәйдәр әтисенә булай диде. Булай интеккәнче шартлатыйк без бу тауны, әти. Сәләхетдин көлеп куйды һәм улына буш эш белән маташмаска кушты. Хәйдәр кире иде. Төннең төн буе йокламады, тирис шартлаткыч агрегат эшләп азапланды. Икенче көнне лапас баганасы артына пысып, аны тирис астына чыгып урнаштырды. Дөрес, тирис шартлаткыч агрегат эшләмәде. Әмма малайның тырышып азаплануы, әмәлен табарга омтылуы ата күңеленә бик хуш килде. Хәйдәр әнисенең күңелендә бик тиз яулап алды. Җиберләгеч ясады да 3-4 кичтә әнисенең бар булган йонын эрләп бетерде. Бу малайдан эш чыга, диде атасы. Өмет бар моңарда, диде ана. Сәләхетдин абзый Хәйдәрдә үз дәвамын күреп куанды. Хәйдәр 8-не теләр-теләмәс кенә тамамлады. Аны мәктәптән этеп-төртеп дигәндә чыгардылар. Бөтен коллектив 9-га килмәсә генә ярар иде дип теләк теләде. Хәйдәр Мөхетдинов 9-га бармады. Моны белгәч, педколлективта танцы кичәсе үткәрделәр. Сөенештән. Хәйдәр бер җәй комбайнда ярдәмче булып йөрде дә, көзгә Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына барып керде. Монысына да кул куйдылар. Шүлмәкчедән күрмәкче булдымы, әллә күрше Мирфатих улы Мидхәтнең Чистайга барып уку нияте элегрәк тә тугандырмы? Һич уйламаганда, истә оста югында Хәйдәр белән Мидхәт бер агымга туры килделәр. Бер бүлмәләрдә укыдылар, бергә практикага йөрделәр. Мирфатихлар йорты белән Сәләхетдинникеләр пыр тузышып көнләшә, байлык артыннан куышып, мал җыеп ярыша торган караңгы чак иде. Гөлбикә белән Гөлмәрьям бер-берсен күрә алмаслык дәрәҗәгә килеп җиткәннәр иде. Дөрес, терәлеп торган күрше буларак, бер урам тыкрыклардан йөрергә туры килә. Дошманлыкны ачыктан-ачык белдереп булмый, белдерергә дә ярамый. Урам сукмакта очрашканда, алар зәһәр елмаешып кына сәлам алышалар, хәл-әхвәлдә сораштыргалап куялар. Әмма алар әллә ни гомердән бер-берсенең йортына аяк басмыйлар. Берсе йортында ни барын кирмичә дә бик яхшы белеп, тикшеренеп торалар. Өйдә чакта Гөлбикәнең күзе Гөлмәрьямнәрдә. Гөлмәрьям өйдә туры килгәндә, ике күзендә Гөлбикәләрдән алмый. Кергән чыккан кеше, сөйләшкән сүз, ялгыш яңгырап киткән ызгыш талашлар, берсе дә күршеләрнең игътибарыннан читтә калмый. Ишетәләр, тыңланалар. Бик арттырып, матурлап чыгаралар. Һәр тарафта кискен ярыш, каулаш бара. Күбрәк, мулрак, симезрәк, артыграк булсын. Ике дошман нигездә үскән егетләр чит урында, Чистайда бергә туры килделәр. Сөйләшүләре, читләшүләре башта
иптәшләрен шиккә төшергән иде. Аларның авылдашлар икәнлеге бик тиз фаш булды. Иптәшләре алардан егылып көлделәр. Көлкедән ничек тә котылырга кирәк иде. Ничектер янәшә түзеп яшәргә. Авылдан койрык булып килгән дошманлыкны онытып торырга иде. Сүздән сүз чыкты, уйны уй ялгады. Яз килде тумалары, авылны сагынышкан чаклары булды. Яши-яши Хәйдәр белән Мидхәт бергә чәй эчтеләр, сөйләшкәләп талгаладылар. Өйдән килгән кадерле күчтәнәчләр уртак табынга менде. Гөлбикә апа чәкчәкне бик тәмләп әзерләсә, Гөлмәрьям апаның пәрәмәчләрен күрүгә авыздан су килә иде. Дошманлык онытылмады. Дошманлык тарихы аскы катламнарда гына калып торды, күмелде. Малайлар үсеп, ныгып, иңнәре киңәеп, егетләнеп авылга каникулга кайттылар. Яңа гадәтләр аларга яз килдегә кадәр ияреп кайтты. Тик авылда ике күршенең хәле элеккедән дә яманрак иде. Мидхәт Хәйдәр янына керергә чыкты. «Кермә!» дип бер генә кычкырды Мирфатих. Хәйдәр Мидхәтләргә керергә җыенды. «Йөрмә!» дип бер генә җикерде Сәләхетдин. Гөлмәрьям Мирфатихны, Гөлбикә Сәләхетдинне куәтләделәр. «Кермәсен, йөрмәсен!» Икенче көнне капка төбендә бер-берсен күрделәр. Танымаганга салышып, берсе кырлар ягына, икенчесе түбән ышка карады. Көндез очрашмыйлар, кичен бер-берсен күрмәскә тырышалар. Танцыда клубның ике читендә бийләр. Югары ышка аллы-артлы кайталар. Ләкин дошманлыктан ничек котылмак кирәк? Җәй узды, ямлы җәй, яшьлек җәе. Көзен алар тагын чистайда очраштылар. Һәм дошманлык бер дә булмаган төсле күрешеп, белешеп йөри башладылар. Бергәләп чәй кайнаттылар, бәрәңге пешерделәр. Дошманлык һич көтмәгәндә үзен сиздерде. Практика вакытында булды бу яман хәл. Егетләрнең икесен ике тракторга утыртып, учхоз җирен сөрергә куштылар. Бер әйләнделәр кишәрлекне Хәйдәр белән Мидхәт, ике урадылар, тәмәке тартырга, фикер уртаклашырга тукталдылар. Икесе дә аракыны яратып эчә һәм тәмәкене тәмләп тарта башлаган вакыт иде. Көн эссе, көн бөркү, ник чыпчык җиле исен, яндыра. Икәүләшеп трактор күләгәсендә чүмәштеләр. Суралар, тарталар, ширт-тәширт төкерәләр. Ике авыздан 4 борын тишегеннән зәңгәр төтен ургылып чыга да, һавада озак кына бөтерелеп тора. Зәп-зәңгәр әшәле чиксез гөмбәздә күкнең йөрәге тургай талпына. «Минем трактор шәбрәк!» дип ирәйде кинәт Хәйдәр. Кичә сыра кушып эчелгән аракыдан аның ми тамырлары котырып сызлый иде. «Син арттан сөйрәлеп йөрмәсәң, мин кишәрлекне тизрәк үтәр идем». «Мактанчык!» диде Мидхәт җиргә төкереп. «Әллә шанмыйсыңмы?» «Трактор инде!» диде исе китмичә генә Мидхәт. Аның бер дә юкка сүз көрәштерәсе килми иде. «Минеке көчлерәк!» диде Хәйдәр, һаман кабарынып. Егетнең баш шатный, күз алдында аллы-кызыллы түгәрәкләр иде. «Әйдә, ышанмасаң сынап карыйбыз. Җиңә алсаң, сиңа 1 яшьчек аракы». Сынап карыйбыз дигәндә, Мидхәт куркып калыр дип көткән иде Хәйдәр. Әмма ике гаилә, ике егет арасында барган сүзсез көнчелек, каршылык, көрәш, бер-берсен яратмау, күремсезлек, гаделсезлек белән теләсә нинди бәхәсне хәл итәргә әзер булу үзенекен итте. Алар кул сугыштылар, тракторларны сабаннардан айырдылар һәм 2 ДТ-75, ике гайрәтле гыйфрит бер-берсенә каршы таранга китте. Бер килеп бәрелештеләр тракторлар, моторлар үзмәс үкерде, металл ышкылган тавыш колакларны ярды, шигенеп тагын берсенә каршы икенчесе китте. Күзләрен кан баскан егетләр бер-берсен изеп, таптап китәргә әзер иделәр. Техникум яңа 2 тракторын югалтты. Техникум 2 егетен югалтты. Хәйдәр белән Мидхәткә боксер кушаматы тактылар һәм судка бирделәр. Егетләрнең армия сафларына китәр чаклары җиткән иде. Шул гына аларны аяб алып калды. Ата-аналарына шактый штраф түләттеләр дә, егетләрне шыпырт кына озаттылар. Штраф түләргә дигән язу кайткач, Сәләхетдин Хәйдәрне үз янына чакырып кертте дә, «Җиңдеңме ичмасам шул сөмсез Мирфатих малайын?» дип сорады. «Җиңдем», диде үкчәсе белән идән тырнап Хәйдәр. «Алайса ярый, түләсәк тә түләрбез шул»,
диде Сәләхетдин акча янчыгын селкеп. Мир Фатих та Мидхәттән допрос алды. Шул Сәләхетдин тилесенә җиңдермәгәнсеңлә? Дип сорады. Җиңдермәдем, диде Мидхәт, муенын кашып күккә карап. Ярый алайса, түләрбез инде, диде Мир Фатих хатыныннан акча янчыгын тартып алып. Егетләрне армияга 1 айда алдылар. 1 частька гына эләкмәсәк ярар иде, дип теләде Хәйдәр. Бергә җибәрмәүләрен сорармын, дип уйлады Мидхәт. Теләкләре кабул булды. Егетләрнең берсен көнчыгышка, икенчесен көнбатышка озаттылар. Егетләр икесе 1 елда аллы артлы диярлек армия хезмәтеннән кайттылар. Машина алып бирсәң, авылда калам, диде Хәйдәр әтисенә. Авылда калсаң, машина алып бирәм, диде Мир Фатих Мидхәткә. Сәләхетдиннәр йортына тиз арада шия төсле Москвич 412 кайтты. Мир Фатихныкылар лимон төсле Жигулине, абзарларны алып кайтып яптылар да, ел дигәндә таш идәнле, бетон түбәле, тимер ишекле, 600 аклы гараж җиткереп тә куйдылар. Карак түгел, җил дә үтмәс алар салган гаражларга. Шулай итеп, егетләр авылда калды. Башта икесе дә тракторда эшләделәр. Бер үк икесен 2 басуга куйыгыз, югыйсә бетте баш, диде Сәләхетдин. Бәләдән башаяк, диде Мир Фатих, акча янчыгын хатынына сузып. 2 дисәм аз, 3 җәй дисәм күп булыр. Тракторда эшләгән егетләр ялынып ялварып башка эшкә күчтеләр. Эссе, башыма ут каба, тазалыкка туймыйм, диде үгез кебек Мидхәт. Акчасы аз төшә, өйләнәсе бар, диде Хәйдәр. Мидхәт механизатор булып терлекчелеккә күчте. Хәйдәр шия төсле машинасына утырып, чыгып югалды. 1 атна күренмәде, 2 атна кайтмады, төгәл 35 көн югалып торды Сәләхетдин Хәйдәре. Эшеп йөридер әле ул боксер, диештеләр кешеләр. Караклашып йөридер шайтан, диючеләр дә булды. Сәләхетдинникеләр дәшмәделәр. Мир Фатихлар йортыннан күңелле җыр яңгырады. Бар, Зимагур, кайт илеңә, кайтсаң, иген игәрсең, шабатаңны сука әйтеп, бутылкаңны җигәрсең. Сәләхетдин тумасы, 7 соры күзле, юка ирне һәрчак кысылган Хәйдәр, йодрыкларын йомарлап юкка гына йөрми иде читтә. Ул авылдан авылга, колхоздан колхозга, совхозга, әрмәннән грузинга, бригадирларга, әртилләргә юкка гына кагылып, эшләренә кысылып төпшенеп йөрмәде. Колхозларда договор белән танышты, белеште, законнарны өйрәнде, документ үрнәкләрен күчереп алды. Кирәк икән юхаланды, кирәк икән яртыны куйды, тагында үз сүзләнеп, авызын төшкән тәбе төсле йомып, авылга кайтып төште. Яз килде дә, яшьтәшләре белән кичке уеннарга чыгып йөрмәде. Көндезләрен телевизор карады, кичләрен бик күп адреслар белән хат язды. Икенче язда, карлар эреп юллар төшкәндә, үз ишләреннән 7 кешелек бригада туплап, күрше район колхозларының берсендә договор белән терлекчелек комплексы сала башлады. Үзендә аямады, иптәшләренең дә җанын алды. Эшләгән эшләре көлеп тора иде, акчасында кушуш тутырып алдылар. Бригадасында 2 доцент, 3 студент һәм 1 бик әйбәт инженер ташчы бар иде. Бер караңгыдан икенче караңгыгача баш күтәрми эшләделәр. Төшке ашны аяк өстегенә капкаладылар, аракы белән мавыкмадылар, клуб тирәсенә из басмадылар, хатын-кыз артыннан йөрмәделәр. Акча! Акча дип таң аттырды Хәйдәр. Акча дип кичен озатып җибәрде. Кышын олы өй янына тагын бер өй җиткерделәр. Хәйдәргә өйләнергә кирәк иде. Тораммы юкмы монда белмим, әмма резервта йорт булу бер чакта да зыян итмәс, диде ул әтисенә. Сәләхетдиннәрдә җыр яңгырады. Мир Фатихларда траур иде. Яз килдедән дә, түбән авылдан да үзенә яраклы кәләш таба алмады егет. Бусы арык диде әнисе, икенчесен симез арты тегермән ташы чаклы дип, бракка яраксызга чыгарды, улының гайрәтен чигерде. Кызны читтән, Гөлбикә апаның күзе җитмәгән җирдән табарга кирәк иде. Ниһаять, бик озак эзләгәч, шия төсле Москвич бик күп юлларны таптагач, Хәйдәрнең күңеленә ятышлы кыз табылды. Ул зәй шаллы юлы өстендә диярлек уртак ул гына Байгыл дигән авылда яшәп ятучы Гөлсабира исемле кыз икән. Әтисе якын туганнары юк, әнисе белән икәү генә яшәп яталар. Кыз бар яктан да Хәйдәргә шады. Кайсы ягынныграк яраттың, дип сорады ата улыннан. Аз сөйләшә. Хуп,
Әйбәт сыйфат, дип мактады ата. Тагын кайсы төше шады? Өр-яңа Жигулие бар. Бәрәкалла, диде ата. Нигә сүзне шуннан башламадың? Күп сөйләшә торган кеше Жигули ала аламы? Хәйре белән килсен. Аяз Гыйләҗев. Әтәш менгән шитәнгә. 8-нче бүлек. Гөлбикә дә килен буласы кеше белән бик нык кызыксынды. Ябыкмы, симезме, дип сорады. Кочаклап ятканым юк бит әле, дип ачуланырга өлгермәде дулкынланган Хәйдәр. Анасының гадәтен бик яхшы белгәнгә, сүзне озынга сузмады. Таманча гына инде, дип куйды. Шуннан арысын ата белән ана сорашып тормадылар. Һәр кайсысы улыннан ишеткән кадәресен зиһеннәрендә сеңдереп, уйларында таркатып йөрделәр. Машиналы килен, Мир Фатихларның танавы җимерлә икән. Алар кылдый-былдый матаида булмаган Түбән авылның Хәлил Рахман кызын алырга йөриләр, дип уйлады Сәләхетдин. Таманча гына ди. Бу инде Гөлмәрьямның булачак килене төсле шүрәле түгел, дип уйлады йөзе алланган Гөлбикә. 2 көн, 2 төн узгач, кызның исемен, яшен белештеләр. Исеме дә җанга ятышлы икән. Гөлсабира атлы ди. Яше генә бераз уйга калдырды. Гөлсабира Хәйдәрдән түгел 4 яшькә олы, 29да икән инде. Әйдә, диде соңрак ата. Малайның кадерен белер. Машинасы өр-яңа иш, яшь машина. Тормышлары ышанычлырак булыр, азып-тузып, мал таратып йөрмәсләр, дип килеште ана. Хәйдәр булачак хатыны турында артык озаклап уйламады. Аны машина бик нык кызыктырды. Инекәшләр үсеп килә, әле әтисе дә көчендә, семьяда бер машина белән генә яши торган түгел иде. Дөрес, тырышса Хәйдәр үзе дә машина юнәтә алачак. Ә булай, тәгәрәп авызга кирип торганы барында нигә юкка көч сарыф итәргә? Ул гаражны киңәйтү турында сүз кузгатты. Әлеге машинада авылда торырга тиеш иде. Аннан тагын күз күрер. Шулай итеп, Сәләхетдиннекеләр килен төшерергә әзерләнә башладылар. Гөлбикәнең күңелендә һаман бер шик кала килде. Улының таманча гына дигәненә ышанып ук бетмәде ана. Бүген иртә таңнан алар кыз карарга барырга чыктылар. Рульдә кияү булачак Хәйдәр. Алар киләсен беләләр иде, көтеп алдылар. Кодагый буласы кеше аз-маз ярдәм итәрсең дип, Байгылның ашка суга гына түгел, телгә дә шактый уста карчыкларының берсе булган Миңлеҗамал кәрендәшен дә чакырып китергән иде. Йокысыз төн үткәреп, тынгысыз таңны шак-шак уздырган 2 карчык кунакларны баскыч төбенә чыгып, кулларын кушырып, баш урып каршы алдылар. Ишек алдына кирип, болдыр турына килеп туктаганчы, Гөлбикә машинадан төшмәде. Уклау йоткан сыман туп-туры утырып барды. Ниһаять, төштеләр, күрештеләр. Менә ни, киленең Гөлсабира шушы була инде, диде Хәйдәр, капка ябып арттарак калган кызга борылып. Тиздән шактый түбән итәкле, эре чәчәкле ашык күлмәк кигән, эре сипкелле битле, җирән чәчләрен кистереп бөдрәләткән урта буйлы кызга карап, Гөлбикә 1000 уйларга өлгерде. Усал түгелме? Мине санлап торырмы? И Ходаем, ирне ир итәрме? Мал кадерен белерме? Әмма күңелендә булардан да өстен бер генә уй иде. Аз гына арыграк икән каһәр суккыры. Кодагыйга карап, ни барысы бер уйлады. Симергән нәләт. Кул арасындагы йорт эшләрендә кызына тапшырып, түрдә тик утыра икән бу тәмле тамак. Кодагыйларның бер-берсенең җете күзләре астында ничек аяк атлауларын, ничек бусага аша чыгуларын, ничек сүз катуларын, өйгә кергәч ничек сынашуларын, дуга кылуларын бәйнә-бәйнә сөйләп, хәзерге заман татар карчыкларының бик күп серләрен ачып булыр иде. Ләкин безнең максат ул түгел бүгенгә. Гөлбикә белән аның кодагые Миңлесорур
безнең әсәрдә төп урынны тотмыйлар. Шуның өчен байгылда чакта сүзне кыскартыйк әле без. Кыскасы шул, кодагыйлар бер-берсен ошаттылар. Ошатмасалар, бергә кара-каршы утырып, ике самавырны йыкканчы чәй эчә алмаслар иде. Гайбәтче Миңле Җамал карчыкта Гөлбикәне яратты. Гөлбикә хәйләкәр, керүгә үк күчтәнәчләрне аңа тоттырды. Хәйдәр кияүдә шады аңа. Сүзе өне юк, өстәл пышмагына мыштым гына килеп утырды. Әңгәмәгә кысылмады, берәр сүз кушсалар, көлеп елмаеп, 2-3 сүз белән генә җавап кайтарды. Гөлсабира, кодагыйларның килешеп китүен күреп, кая басканын да белмәде. Сине җиңәм мин, дип уйлады ул кайнанасына карап. Сине бөтереп кенә алам, дип уйлады, кияүенә карамаска тырышып. Аракы эчми, тәмәке тартмый торган кияү, кыз аналарының хыялы. Тартмыйм, диде Хәйдәр, һәм Гөлбикәгә карап күз кысты. Тарта иде. Тәмәкене убыр урынына ашый иде. Әллә берәр генә шәркә тотасыңмы, кияү? Бик бәләкәйне генә, диде Миңле Сырур егетне сынар өчен. Эчкәнем юк, диде Хәйдәр. Әллә ышанмасларын белеп өстәп куйды. Мин рульда бит, әбей. Ул сыйдан катгый баш тартты. Чынлыкта исә руль мазар дип тормый, теләсә кайчан эчә ала. Күп тә эчә. Иртәннән шимерә башлаган көннәре бар. Алай исерми, эчкән килештә машина йөртә алу белән мактанырга гына яратмый иде. Гөлсабираны бер генә нәрсә шикләндерде. Хәйдәрләрнең семьясы ишле иде. Ул җәһәттән дә егет аны бик тиз аз сүз белән тынычландырды. Бүлмәләр җитәрлек. Ян өй безнеке, сеңелләр китә, энекәшләрне әйтсәң, алда күз күрер, аларны да озатырбыз. Гөлбикә юл буе улына тукып килде. Әллә ниләр вәгъдә итмә, шамалап сөйләш. Баргач эчә күрмә, аракы ялаган тел дошманга ялланган тел булыр. Сатар үзеңне. Эшкин килсә, бер яртын алдым, кайтыр юлга чыккач шимерерсең. Бездән сер алып калмасыннар, без аларныкын алып китик. Кыз карау уртак фикер, уртак телләр белән тамамланды. Туйны Сабан туе тирәсендә, июнь ахырынарак билгеләделәр. Кызымны ерак җиргә җибәрергә бер дә уйламаган идем бит, дип шыңшый башлаган Миңле Сырурны ахирәте Миңле Җамал кеше якка чакырып себеркесез генә чабып чыгарды. Тинтәк, төшкән җирендә таш булсын дип теләктелә, ахмак, дип Гөлсабираның яшенә кагып алды. Ашсу устасының чышын-пышын бу якта да ишеттеләр. Әмма куллар сугылган, вәгъдәләр бирелгән иде. Аны-моны күпертеп тормадылар. Карчыклар мыштырдашкан арада Хәйдәр Гөлсабираны чылан ишегенә терәп, коймак исе килеп торган калын иреннәрен үбеп алды. Кодагыйлар елашып калдылар. Хәйдәр бик әдәпле кыланып кәләшенә кул бирде. Кыз ике куллап аның беләгенә сарылды. Килеп йөр, Хәйдәр, бер үк онытып бетермә, саргайтырсың инде, дип инәлде. Егет белән кызны Хәйдәр бригадасында 2 ел рәттән эшләгән студент таныштырган иде. Алар Хәйдәргә кадәр үк байгылда эшләгәндә Гөлсабираларда квартирада торганнар икән. Алтын кыз, диде студент. Алтын сүзе Хәйдәрнең колагын иркәләгән иде. Бүген менә кәләше егеткә бер дә шамады. Авызын ныграк йырганда гына җимелдәп китә торган алтын тешләре дә шамады. Кояш яктысында кызыл кан булып күренгән алкалары да, алтын суы йөгерткән чәчләр дә шамады. Күз карашыннан ук кәләшнең туймас жан икәнлеген тоеп утырды егет. Иң нык ошаганы өр-яңа, ни барысы 370 километр узган Жигули булды. Бусы чын мал инде. Һәм Хәйдәр аның бердән-бер хуҗасы булачак. Үлчәү табасына салганда Жигули ягы баса иде. Саубуллашып чыгып киткәч, кул булгап калган Гөлсабира белән чын күз яшьләрен чыгарган ана күздән гаип булгач, Хәйдәр җиңел сулады. Авылны чыкканча алар бер сүздә алышмадылар. Гөлбикә апа бик авыр көрәшләрдә дә җиңеп чыккан батыр кыяфәтен саклап, кулларын тизе өстенә салып, тәрәзәдән иген кырларын, бәрәңге басуларын күзәтеп бара иде. Машиналары әйбәтме? Дип белеште. Һәм ул җавап бирмәгәч, былай бик матур күренә икән, дип фикерен ныгытып алды. Әнисе белән бер уйда барулары Хәйдәргә ошамады. Ул җәһәт кенә борылды да, шия төсле москвичны юл читендәге куаклыкка алып кирип туктатты. «Ой, Аллакай гынам, ник кирдең?» диде Гөлбикә апа як-ягына каранып.
Шишмәсе бар, диде Хайдар, янындагы сумкадан стакан чыгарып. Гөлбикә апа артыгын сорашып тормады. Улының кул хәрәкәтләреннән, җитдилегеннән ул барын да аңлады. Ана кеше бер нәрсәне генә белми калды. Әйткәнебезчә, булачак килен Хайдарга бер дә ошамады. Һәм хәзер барган саен, ара ерагайган саен ныграк ошамый иде. Юк, гаепләр табарга да әзер иде Хайдарның ачулы җаны. Мондый чакта күңелен аракы белән генә юата торган, тынгысыз җанын исереп кенә юмаларга күнеккән Хайдарга бераз тамак төбе чылатып алырга кирәк иде. Ул, әдәп саклап, бер чакта да әти-әнисе янында эчми иде. Бүген дә шулай итте. Анасына карамыйча гына шешәне алды, ипи сыныгы белән каклаган каз кисәген бармак арасына кыстырды һәм шактый читкә китеп, каен күләгәсенә сузылып ятты. Гөлбикә апа да моменттан файдаланды, шишмәне эзләп тапты. Ушы белән алып, салкын суны кайнарланган киң битенә сипте. Байтак югалып торды Хайдар. Машина янына килгәндә, кулында буш шешә һәм таплы стаканнан башка бер әйбер дә юк иде. Кузгалый Гайда, диде ашыктырмыйча гына Гөлбикә апа. Мондый чакта улына сүз кушарга ярамаганны белә ул, белә. Хәзер, диде Хайдар, юл ягына күзен тондырып карап. Менә аның кашлары җыерылып күтәрелде, маңгайына йырмаш эзләр сибелде, аскы ирене өскесе астына кирип качты, сулышы ешайды, борын яфраклары алланды. Ул кулындагы буш шешәне агач төбенә китереп сылады, ушын тезенә ашкып алды һәм ишеккә ташланды. «Утыр тизрәк!» дип кычкырды ул кыры тавыш белән. «Ай Аллам, ни булды тагын?» «Утыр диләр сиңа!» диде. Кай арада кирип өлгереп, машинасын кабызырга маташкан Хайдар. «Син ашыкканда буламыни, кабынмый гына машина». Бер басты стартерга Хайдар 2, газны көчәйтеп карады. Ниһаять, кабынды. Мотор күндәм генә эшли башлауга, Хайдар бар көченә педальга басты. Москвич ургылып алга ашыкты. Ул арада аларның борын төбеннән генә өлгергән лимон төсендәге сап-сары Жигули узып китте. Рульдә Митхәт, арткы урында киерилеп, алагаем зур, калын келәм кочаклап Гөлмәрьям утыра иде. Гөлмәрьям Хайдарның машинасын күрмәде. Машинаны да, кашы иләмсез җыерылган Хайдарны да Митхәт кенә абайлады. Абайлагач та тизлеген арттырды. Хайдар исә Митхәт машинасы артыннан ук килә торган аллы артлы КамАЗларга юл бирергә мәҗбүр булды. Шактый көтәргә туры килде. Ул асфальтка олы юлга чыкканда, сары лимон хәтсез иракка тәгәрәгән иде инде. Сәләхетдин абзый белән Гөлбикә апа таза йөрәк биргәннәр улларына. Закускасыз диярлек бер үзенә бер яртын эчеп бетерсә дә, кулы нык Хайдарның, күзе әллә кайларны күрә. КамАЗларны куып узды, башка ыбыр-чыбыр машиналарны артта калдырды. Күзе алда, кирфек какмый, бер төшеп, бер менеп барган дугалы асфальт юлдан җилдәй тәгәрәгән сары машинаны ышкындырмый. Вакыты белән Митхәтнең машинасы аның күзенә сары шайтан, гыйфрит булып күренә башлый. Ул тешләрен ыржайтып алгарак иелә төшә, газны бер көчәйтә, таушыкларда түземсезләнеп шак кына акырнаеп та ала. Юл буендагы баганалар, агачлар, каршыга килүче машиналар колак яныннан ышкан ядрә кебек кенә выжлап калалар. Ипләбрәк, диде Гөлбикә апа, аракы эчкән кадерле улына эндәшергә тыелганын бер дә онытмаса да. Ипләргә вакыт юк, диде Хайдар борылмыйча гына. Күрмәдеңме, кем узып китте мине? Мирфатихныкылар иде мәллә алар? Шулар. Үзләренә күрә түгел тагын, алга чыккан булалар. Гөлбикә апа үзе дә сизмәстән улын кыздырып җибәрде. Зәйгә җитәрәк 9-10 чакрым калганда, Хайдарның москвичы озын трубалар тиелгән прицеплы машинаны куып җитте. Дәү Урал, әче куе төтен бөркеп, акрын гына үргә үрмәле иде. Митхәт прицепны җайлап кына узып өлгерде. Хайдар килеп җитүгә, каршы яктан машиналар туктаусыз агылды. Пионерлар тиелгән кояшлы автобуслар узды, ялга баручыларны көньяк җылысына тәгәрәтүче җиңел машиналар үтте, йөк машиналары тоташтан тәгәри торды. Хайдар һич алга бара алмады. Ул прицеплы машина шоферына йодрык күрсәтте, әнкәсенә ишеттермичә генә суганлап бурышлап русча татарча сүгенде. Инде кагыйдәләрне бузып, уңнан узар иде. Ул якта текә ярлар буй-буй бетон баганалар белән читләнгән. Ирнә күперенә төшкәндә, ул прицепны да, башка машиналарны да узды. Әмма
күз күреме кадәр ераклыкта алда да, артта да лимон төсле Жигули юк иде. Ул як-ягына каранды, урман, болын юлларына күз салды, әмма Мидхәт бер җирдә дә күренмәде. Ул тезенә йодрыгы белән авырттырып китереп сукты. «Уздылар!» диде теш арасыннан. «Утырганда син мыштырдамасаң, алга чыгармыйдым мин аны!» «Аларның машинасы яхшырак хутлымыни соң?» дип сорады Гөлбикә апа бераздан. «Юлы бит, машиналар чебен урынына аша!» диде Хәйдәр, алдагы юлдан күзен аерырга да куркып. Аларның зәйдә йомышлары юк иде. Үзәк урамнарга кагылып та тормадылар. Арткы аулак урамнар аша яз килдегә кайта торган юл башына чыктылар. Азык-төлек кибете алдына туктаган сары лимонны икесе дә бер юлы абайлап алды. «Әнә ишалар!» Гөлмәрьям апа кыймшанмыйча да үз урынында утыра иде. Ниндидер бәләкәй төргәк тотып кибеттән чыккан Мидхәтне күргәч, сикереп үк алды. «Тегеләр дә мыштырдап килеп җитте», диде ул. Москвич сары Жигули янына ук килеп туктады. Мидхәтнең авызы ярылды. Кысыграк күзләрен тагында йома төшеп, «Я, ничек, Хәйдәр? Куып җитеп булдымы?» дип эндәште. Машина эчендә җәелеп утырган Гөлмәрьям апа ияк астына салынган киртләчләрен селкетеп көлә башлады. «Ах, шул сүзләреңне әйтмәгән булсаңчы, Мидхәт! Көлмәгән булсаңчы син дә, Гөлмәрьям апа!» Әмма эш узган, сүз телдән ышкынган, майлы иреннәрдән көлү гөрләп чыккан иде. Мидхәт сүзләре Хәйдәрне җәберсетте. Гөлмәрьямның бер дә юктан көлке чыгаруы Гөлбикәгә бер дә шамады. «Яхшы!» диде калайланган күзләрен йылтыратып Хәйдәр. «Яхшы ук түгел инде!» дип үртәште Мидхәт. «Үз юлыбызга чыгыйк. Карап карарбыз кем кемне. Москвичның Жигулины куып узганы юк, белмәсәң бел. Минеке уза. Юкка мәтәштермә, Хәйдәр!» Сәләхетдин Хәйдәрен тыярлык түгел иде хәзер. Ярсуыннан кулларын кая куярга белми, йодрыгы белән туктаусыз тез башларын төя иде. Кайтыр юлга бергә диярлек кузгалдылар. Мидхәт җай белән генә алга чыкты. «Бәйләнмә шул юләргә!» диде Гөлмәрьям. «Бәйләнмим, үзләре сагыз кебек ябышалар», диде күңелсезләнеп Мидхәт. Хәйдәр белән сүзгә килүнең яхшылык белән бетмәслеген ул бик яхшы аңлый иде. Машиналар бер-берсенә тагылып диярлек Зәй Сарман трактына чыктылар. Ирнә күперен үткәч, Хәйдәр Мидхәтне куып узды һәм бераз баргач, машинасын юлга аркылы куйды. Машинасыннан төште һәм кулын изәп Мидхәтне үз янына өндәде. «Хәзер сынашабыз», диде ул юлга карап. «Аулак, юлны әйтәм, машиналар күренми». «Кирәкми, күрше», диде Мидхәт бәхәсне йомшартырга теләп. «Син салган». «Салса ни, син салмаганмы?» Күршесенең оятсызлыгына Мидхәтнең дә ачуы чыкты. «Салсам да буема сеңдерәм, синең шикелле тилереп йөрмим», диде ул дөрфаланып. «Шыр җибәрдеңме?» «Юк, курыкмыйм. Куышмыйча да бик яхшы беләм». «Беләсең, әбиеңнең киләсен. Куып җитә алмыйсың, узып та китәм». Мидхәт аракыны әле генә эчеп чыккан иде. Хәйдәр тирләгән кайнар кулы белән аның иң башына ябышкач, аның ачуы артты. Ул күршесенең кулын иң хәрәкәте белән бәреп төшерде. «Бәйләнмә, егет!» «Биреләсеңме?» Аракы парлары Мидхәтнең кан тамырларына йөгерде. «Ну что ж», диде ул, «тик әниеңне төшереп калдыр». «Калдырмыйм». Хәйдәргә хәзер ни әйтсәләр дә каршы төшәргә әзер иде ул. «Что ж», дип кабатлады Мидхәт. Бераз кәгеп алса, кызлар янында һәм базарда ул гел русча сөйләшә башлый. «Пеняй на себя!» Хәйдәр юлга аркылы куйган машинасына таба атлады. «Әнәй», диде Мидхәт ишеккә иелеп, «син төшеп мине шушындарак көтеп тор. Бу йолкыш әтәчне акылга утыртыйм инде. Узам да, хәзер үк сине алырга борылып киләм». Гөлмәрьям, улы сүзенә буйсынып, келәмен кочаклап, машинадан төште дә дәү әрекмән төбенә барып утырды. Хәйдәр дә әнисенә шыпырткын әндәште. «Әллә син дә төшеп торасыңмы?» «Юк», диде кабарынып Гөлбикә. «Шул карашкының келәм кочаклап утырганын карап торыйммы, Хөдәвәндәм? Син узарсың». Ишетмәсәң ишет, я Хода. Гөлмәрьям күршесе карашкы. Сез ишеттегезме, хөрмәтле укучым?
Бу хурлык тамгасы, яман сүз мине тагын үткән гомергә кайтарды. Уллары Мидхәт һәм Хәйдәр белән мавыгып, без аларның газиз әнкәләре Гөлмәрьям белән Гөлбикәне бөтенләй онытып бетергәнбез. Ярамый, һич тә ярамый. Шашкын куышу башланганчы, аз булса да, аналарның күңел пәрдәсен күтәреп карыйк. Бүген авыз тутырып әйтергә дә уңайсыз, әйтми калырга да ярамый. Ышанасызмы, юкмы? Заманында Гөлбикә белән Гөлмәрьям ахирәт дуслар иде. Әйе, җырларда мактала торган, телләрдән телләргә күчеп йөри торган чын дуслар иде алар. Берсе түбән ош кызы, икенчесе олы урамда туып үссә дә, сабый чактан ук гел бергә булдылар. Курчаклы уйнадылар, тәтәй җыйдылар, биш таш чөйделәр, качышлы, әбәкле, арка кагышлы, пештиле уйнадылар. Азмы матур уеннар бар иде, атаклы Зәй ягының Яскилдә авылында. Барында уйнадылар Гөлмәрьям белән Гөлбикә. Аерылмас тату дуслар, ишек алларында, тартыкрыкларда, бәпкә-чебиләр белән бергә аунап, песи борчагы, акбаш ашадылар, ындыр артларына чыгып, шепкән удылар. Берсе агач сумка, икенчесе киндер букча асып, беренче класска җитәкләшеп барып керделәр. Язларның берсендә, иң ягымлысында, олы су ташып, тынып, ярларына кайткач, яр битләренә сап-сары кимәшә башлары чәчелеп утырганда, сандугачлар кунган талларда бәрмәнчекләр, тал псиләре чәчәккә әйләнгәндә, бәбә итәкле матур күлмәкләрен киеп, беренче тапкыр су буена уенга бергә төштеләр. Югарышта ике дус, ике яшьти дус үсә иде. Беренчесе Сәләхетдин, икенчесе Мирфатих. Шул язда, шушы җәйдә, алар көлешә-көлешә янәшә кайткан агыл япкычлар ябынган, иң башларын сикертеп атлаган Яскилде шибәрләре Гөлбикә белән Гөлмәрьям артыннан иярделәр. Әй, кызык та иде ул чаклар. Кызлар кайта алдан шыкы-шыкы, Мирфатих белән Сәләхетдин аларга якынаярга базмыйлар, бигүк артта да калмыйлар. Күк гөмбәзе шамасыз биек, йортлар агачлар саф көмештән коелган, аяк асты йомшак чыклы чирәм, урам тыкрыкларга хуш исләр кирип тулган. Ямлы улы су буенда һаман уен бара. Бишле бийләр җырлыйлар, кыз алыш уйныйлар. Анда алыраклар, парлылар калды. Гөлбикә белән Гөлмәрьямның да адымнары җиңел, сулышлары иркен, йөрәкләре беренче тапкыр дөп-дөп тибә. Күңел кытыклана, гел көләсе килеп тора. Чөнки алар артыннан үсмер егетләр килә. Икәүләшеп абына сөртенә юрттыралар. Бурлалар да шыкы-шыкы киләләр кызлар. Бурлалар да шыркылдап көлеп җибәрәләр. Гөлбикә кыюрак: "Эй малайлар, бузавыгыз кайтмадымы әллә?" дип эндәшеп алды. Бу сүз генә малайларны кыюландырмады. Алар да көлештеләр. Тик якынаярга базмадылар. Әниләре эзләп чыгып, ярып алып кайтыр әле менә, дип ахирәтен куәтләде Гөлмәрьям. Ярырлар менә. Ике үсмер тып-татып басып алар янына чабып килде. Ай нурында күзләрен йылтыратышып, байтак тик карашып тордылар. Ике егет гел бергә, ике дус кыз да бергә йөриләр. Беренче мәхәббәт хатында алар икесе исеменнән бер юлы ике егеткә атап яздылар. Без сезне сөябез, дип, хат ахырында чуклы чәчәкләр арасына җырлар өстәделәр. Без сезне сөябез. Без дә, диделәр малайлар, һәм ахирәт кызлар белән очрашырга җай гына эзләп йөри башладылар. Кулъяулыкларны бергә чикте кызлар, егетләренә дигән ак пиршәткәләрне бергә бәйләделәр, киндерне алмаш-тилмәш бер станда суктылар, бергә тукмадылар. Кияүгә дигән бирнәләре дә бер төсле иде аларның, туй бүләкләре дә. Туйны да икесе бер җәйдә атна ашагына уздырдылар. Башта Гөлбикәнекен, аннан Гөлмәрьямнекен. Икесенең бер ышка, күрше киленнәр булып төшүләренә шиксез куандылар. Бергә гомергә дип җырлар җырладылар. Беренче тапкыр су юлын үтүләр. Беренче мунчалар, йокысыз төннәр, татлы таңнар. Сөйләшергә уңайсызланганда, яртымнан, күз карашыннан, кул хәрәкәтеннән бер-берсен аңлый иде яшь киленнәр. Бөтен югары очны, олы су буйларын яңгыратып, рәхәтләнеп көлешә торганнар иде. Киленнәр төште, очыбызга ям кирде, дип куанып, Худайга рәхмәт укыдылар Сәләхетдин белән Мирфатихның әтиләре.
Тамак туйгач кына кашыкның нинди икәнен карыйсың. Ике гаилә арасындагы мөнәсәбәтләрнең ничек һәм кайчан шатнавы турында мин алданрак сөйләп узган идем инде. Ирләр арасындагы дошманлык бер төсле булса, хатын-кыз арасында туган дошманлык меңгә төрләнә, миллионга тармаклана. Кыскасы, кайчандыр моннан байтак еллар элек ахирәт дуслар булып йөрешкән ике хатын арасына бүген якын барырлык түгел. Элек агыл япкыч ябынып, шәчләрен талир тәңкәләр белән бизәп, йөгерә-йөгерә олы судан кайтып килгән кыйгач кашлы, нәзик билле Гөлбикә белән хәзер машинада күпереп, ашуыннан кабарынып утырган юантык хатын арасында җир белән күк аермасы бар инде. Әрекмән күләгәсендә ашы зәһәр исле тирен сөртеп, аяк очындагы келәмнән май баскан күзен ала алмыйча утырган җиңгәчәйне дә элеккеге Гөлмәриям дип әйтү мөмкин түгел иде. Икенче хатыннар иде инде булар. Шайтан тукымнары иде. Шулай итеп, ярыш башланды. Зәй Сарман юлы такыр, Чия төсендәге Москвич 412 белән сары лимон кабыклы Жигули бер юлы диярлек алга аргылдылар. Авызы шалышайган, теше ыржайган Хәйдәрен күреп, Гөлбикә оппак булды. Үзенең хәүфле эшкә тарыганын тирәннән үк аңлап алды. Кан кашкан иреннәре белән ләхәүләсен укыды. Хәйдәрне туктату турында уйларга да, өметләнергә дә ярамый иде. Машиналар юлны иңләп бер тигез дәрәҗәдә шактый ара уздылар. Аннары тигезлек югалды, әле берсе, әле икенчесе улап ярсып алга чыкты, моторлар тыелгысыз гүләде, тәгәрмәч шиннары әллә нинди авазлар чыгарып чинадылар. Як-якка вак шуир ташлар сибелде, сыйык тузан күккә күтәрелде. Спидометр уклары туктаусыз уйнап сикереп торды. «Узам!» диде тешләрен кыскан Мидхәт. «Уздырмыйм!» дип пышылдады, яңак сөякләрен сынар дәрәҗәгә китереп кыскан Хәйдәр. Машиналар бер-берсенә тия язып калалар. Ике арада зәңгәрсу ышкыннар сибелә. Инде урта юлга еракта калмады. Хәзер озын гына үр төшәсе. Хәйдәр Мирфатих тинтәген шунда калдырырга тиеш. Икесе дә салмыш, икесе дә ашулы, икесенең дә күзе тонган. Алар юл читендәге юл төзәтү эшләре бара дигән язуны да, шикрайып торган тамганы да күрмәделәр. Ошып диярлек барган шәпкә ике машина икесе дә казылган җиргә борыннары белән барып төртелделәр. Чия төсендәге машинаның 4 ишеге дә урыныннан кайрылып чыкты. Арткы ишеккә тотынган Гөлбикә апа эштән суырылып чыгып әллә кая читкә очты. Хәйдәр маңгае белән алгы пыялага килеп сыланды. Машинасы капланды. Әйләнеп аякланды, тагын капланды һәм 4 тәгәрмәченә утырып, канауда янтайып туктады. Мидхәтнең лимоны капланмады. Ян белән бераз шуышып барды да, таш өеменә килеп сыланды. Өчесе дә исән иделәр. Юл тузаны утырып та өлгермәде, канау артыннан Гөлбикә апаның сыкраган тыңкыш тавышы ишетелде. «Кулым, ай кулым, үләм!» Хәйдәр дә исән иде исәнен, маңгае ике җирдә кас күкәе хәтле булып шешеп чыккан. Яңагы тирән җәрәхәтләнеп канга манчылган, күкрәк капкачы янчилгән иде. Ул машинасыннан чыкты да, иелеп кан кысты. Авызын ушы белән сөртә-сөртә машина ишекләрен җыярга тотынды. Соңгы ишеккә ябышып яткан гәүдәне күргәч кенә, әнисе барлыгын хәтеренә төшерде. «Әни, син мондамыни?» «Кулым, бетте!» дип üzгәләнде ана. Гөлбикәнең кулы сынган иде. Аннан-моннан бәйләштереп, янчилгән ишекләрне машинага төягәч, Хәйдәр моторны кабызып карады. Машина йөри. Ул үз ходында иде. Хәйдәр ишекләр харап булды дип йөргән арада, кысыла-кысыла Мидхәттә көнгә чыкты. Аны танырлык түгел. Бите күзе кан, иреннәре умырлып йыртылган. Машинасының уң ягы янчилеп эшкә кергән. Пыялалар ватык, бензин багы кабартмага әйләнгән. Шартламаса ярар иде дип куркынды Мидхәт һәм Зәй ягына борылып карады. Күз кабаклары шешенгән иде. Келәмен күтәреп тыр-тыр йөгереп бирегә килүче әнисен күрә алмады ул. Аның зыңлап торган башына әле дә ярый аны утыртмаганмын дигән уйгына килеп китте. Шул чагында Хәйдәр көндәше янына килде. Сары лимон йөгерекнең ни хәлгә төшүен күргәч, эчен уып хихылдарга тотынды. «Ничек? Уздыңмы? Ха-ха-ха!» «Йыртык тишектән көлә», диде Мидхәт иреннәрен кулы белән капшый-капшый. «Минем машинага шурт та булмаган,
Менә син ничек кайтырсың? Хәйдәр, диде Мидхәт. Бар, минем әнине генә алып кил. Ул анда коты чыгып ятадыр. Я йөрәге ярылып үләр. Хәйдәр әнисенә карады. Йөзен шыткан Гөлбикә башын селкеде. Йөрмә, тизрәк бүлнискә кайтыйк. Шыдар әмәлем юк. Һәм туташ уфылдарга, ыңгырашырга кереште. Ой, үләм, бөтүләрем шушы икән. Хәйдәр бик кызганган төс белән кулларын җәйде. Синең анаң теркелде. Минем әнине тизрәк алып кайтырга кирәк, диде ул. Ишекләрне артка утыргычка төяделәр. Гөлбикә апа бу юлы алга, улы янына утырды. Ныгытып ябыш, дип боерды Хәйдәр. Бөрүк акрын кайт, дип ыңгырашты яралы ана. Әнине барып ал әле, ди егет. Анда барып йөрерлек ди безнең хәл. Инспектор Мазар күргәнче тизрәк авылга сызыйк дими. Һәр кемнең үз кайгысы. Гөлбикә апа тезенә сыгылып төшә дә, ой кулым, сынык кул белән ни хәлләр итәрмен? Туйда кодагыйлар алдында ничек күренермен? Дип сыкрана. Хәйдәр аны ишетми, үз-үзенә сөйләнеп кайта. Да, төзәткән хәлдә дә яңа булмый инде ул. Мондый ук буяуны каян табасың? Энекәшләргә калыр бу машина. Үзең җәяүгә калырсыңмы? Гөлсабира яшәсен. Хәйдәрнең өйләнү-өйләнмәү нәкъ шушы урында, шушы минутта хәл ителде. Шия төсле машина эчендә җилләр уйнамаса, белмим, кияүле була алыр иде микән байгылның сазаган кызы. Тегесендә, монысында катка үлчәп, шамалап караганда, Хәйдәрнең күңеленә шик-шөбһә килеп киткәнен бая ук әйтеп узган идек инде. Авариядан соң икеләнүләр тиз онытылды. Күз алдында балкып торган машинасы янында алтын нурларга күмелеп, Гөлсабира гына җимелдәп калды. Түбән авыл кешеләре Хәйдәрне, аның дүрт ишегеннән җил узып йөргән ала-кола машинасын күргәч, бармак белән төртә-төртә көлә башладылар. Ни булды? Юл бит, булды инде, диде Хәйдәр. Кыз урларга барган җирдән кыйнап кайтарганнар. Ну бу авылны, диде ачуына булып Хәйдәр, һәм Вәзиләне хәтерләде. Дөрес сөйлисең, кашарга кирәк моннан. Бетергәнсең машинаңны. Гөл итәм әле мин аны, дип мактанды Хәйдәр. Машинаны һәр җәһәттән җентекләп карап, әллә никадәр сүзләр сөйләшкәч, кешеләрнең күзе Гөлбикәгә дә төште. Бәй, әниң дә монда икән ич, ни булды аңа? Азмас кан түктек әле. Көч хәл белән больница ишеге янына барып җиттеләр. Гөлбикә апаның чырайына үлем сарысы йөгерде. Иреннәреннән кан качты. Үләм, дип ыңгырашты ул. Хәйдәр ике куллап тотып, күтәреп диярлек әнисен баскычтан менгерде. Ярым караңгы коридорга барып керделәр. Ике дә атламадылар, ак ишектән чыгып килүче бер кеше белән бәрелешә яздылар. Ир кеше ахылдап алды. Юньләбрәк карасалар, чыгып килүче Сәләхетдин үзе икән бит. Хәйдәрнең әткәсе, Гөлбикәнең газиз ире. Нишләп йөрисез монда? Диде ул кырыс кына. Ә син, әткәсе, ничек булай? Дип иңрәде Гөлбикә. Йыгылып кулны сындырдым. Ә? Диделәр ана белән ул бер авыздан. Аннары ишесе дә бер мәлгә шашып тынып калдылар. Әнинең дә кулы сынды, юлда капландык, ике тапкыр тәкмәрләдек. Әлдә ничек исән калдык, дип аңлатты Хәйдәр ашыга-ашыга. Сул кулы. Ходай саклады инде, дип үксергә кереште Гөлбикә. Әле генә уң кулын гипслап Сәләхетдин чыккан бүлмәгә, күз яшьләре белән битендәге кан тапларын юа-юа ыңгырашып, ыңгырашу арасында дөньясына, шушы каһәр суккан шайтан арбаларын уйлап чыгарган галимнәргә, машиналарны авылга кайтарып саткан кибетчеләргә ләгънәтләрен укына-укына Гөлбикә кереп китте. Бер кичтә аларның икесен дә ике палатага, больницага салдылар. Сәләхетдин ирләр янына сыйды, Гөлбикә апаны хатыннар палатасына арба белән тәгәрәтеп алып керделәр. Хәйдәр машинасын Яскилдә авылына куды. Бер урында да ут янмый иде. Төн дә караңгы, күзе дә күрер-күрмәс дәрәҗәгә җитеп шешенгән иде. Гөлсабира яшәсен, дип уйлады егет. Алдагы тормышның бар якты хыяллары хәзер байгылның сүзгә саран, әмма машиналы кызы белән бәйләнгән иде.
Oyaz G'ilajov. Atash mingan shitanga. 9-chi bo'lik. Ravshin kitirib, jirna jitkirib tuzlasang, qiyar da bik lazzatli, bik tonsig'osh bo'la bit ul, hurmatli o'quvchim. Is kitkish tamli bo'la ul. Bu ishda bizning zay yoqlarında bigrakda yoz keldi-da, Salahiddinni uzdira olgan kishi yo'q. Mana ul tuzlagan qiyarni ovoz etib qarag'izsiz. Dunyo bahasi turliq etabitul shul tovuq jimin. Ul tusi, ul isi, yılning qaysi vaqtında tobinga qo'ysang da, bugun tutaldan üzgan siman kishtirdab turaning tuzli qiyari. Bir shoqtada o'rtasi qo'shlanmas, jibemas. Bulayda tamla bosharga bo'la, tilasang salatga qo'sh, tilasang rassolnikka tura, qoidada yuzga qizillik kitrashak tugil. Ovli yog'i bilan bitul. Bir ovulda barangi shabusa yormalanib, oppoq bo'lib yorilib tura. Ikkinchi ovullarning maqtanishi sug'an, oltin shorlarni urib kilatlarga osib qo'yalarda, o'zlari da shoqqatib, aytirsing bir yili chiqqan 1000 quyoshga suqlanib qarab turalar. Bigrak da motor bo'layndi shul iri sug'an bavi. Üçüncü birovlar sholqonni shabustira, tatlı susil ituning sirlarini bila. Yoskildi ovulining maqtanishi qiyar. Tatarlarda yeşilchaning tamin bila boshladilar. Ali sug'ishga qadargina babaylasi xotin tafsirli deb og'ash jomiyoq tutib, Kurshi Rus ovulina tuzli kabishtaga yoki yaqin tiradagi kirashin ovullarida gumba girijdaga ketalar edi. Tuzli qiyar izlab, alla qo'y yerlarga boralar, ko'z ko'rmagan bahalar to'laydilar. Shukr, hozir yeşilcha o'stirmagan ovul yo'q. Yeşilcha yaratmagan kishi qolmadi. Yeşilcha tobon turunda. Oshqa kishir kabista turilar, salat oshilar, 2-3 bo'n uzu bilan bizning xalqda da kakro oyoqlar, qisqa butlar bitib, uzun oyoqli, uzun turuqli odamlar kelib chiqar. Zifa bo'ylilar ko'brak bo'lar. Oshilar ekan, kerak ekan, kimdir o'stirirga tiyish. Foydasi ko'p, mashaqqatida yetarlik yeşilchaning. O'stira bilirga kerak, amalin tobarga. Salahiddin Obzi gazetidan bir felyeton o'qigan edi. Endi so'z o'ng'ayindan g'ina Salahiddin Obzining bardik havo turishi turunda xabarlarni ham felyetonlarni g'ina o'quvni aytmay ketmisha yoramidi Rishad. Imish, bir atstavkadagi polkovnik shahar yonindagi qoldiq pustiq shiqirlar orasidan 6 suti yer kistirib oladi, kirtalab 1 yil ichida oni tegizli, oshlamali, ikkinchi yozda boqsha tutirib turma shasha. Oshi turma. Retska diyoni o'rislar. Oshlagan yana yer, yilida kila, turmada shul qadar shab bo'lib, iri bo'lib, tegiz bo'lib ulguraki, aligi obzi o'ng'ishin bozorga olib chiqsa, butun kishi ohita. Xo'jada ko'ra, mening tovari bozorda 1. Turmaning kilosin boshqalar 25 tiyindan sota. Ul tutada 15 tiyindan sota boshli. Boshqa sotuvchilar qishqiralar menga, urtilar, yular, tintak dilar, suqranalar, ammaning miyig'ida silkinmi. Sotuv, ulshav tobasi biyib tura, qo'lina yo'qmi? Qo'yavul, boshqalarning turmasini aylanib qaragan kishida yo'q. Mening turmasin shirat turib, maqti olib ta bitiralar. Tog'in yo'qmi deb o'rtadan chiqarmay turalar. Ikkinchi kunni nishlasinlar. Bozorning huquqi zo'r. Butun bozor nishoradan bishara, tigi obzini suga turmaning bahasin 15 tiyinga tushirib sota boshlaydi. Ular arada turma tiyib tog'in tigi obzi kelib jita. Bozor bayasin bilisha, ham bek shab turmani 10 tiyindan sotarga tutuna. 10 tiyin. Ayda kel, ol, siyin. Turmasi shab, bayasi yun, mening tovarin ko'z ochib yumgancha olalarda bitiralar. Boshqalar turmalarin maqtab tomoq qorliqtirganda, obzim qo'yin kisasin qo'lini aytib ta keta. Nishlasinlar, bishara sotuvchilar. Ertagasi kunni bular da kilosin 10 tiyindan sotarga majbur bo'la. Tog'in tigi yular kelib jita, ham bir kimdan bilishibda turmisha, tovarin 8 tiyindan sota boshlaydi. Jiri 6 suti, turma o'ng'an, shortlab tura, qobig'i yuqa, arshisang oshisi shashrab ko'zga kira, yo'q itelar mening tovarin. Bozor turmani yolmab yuta. Mana marhamatli banda, mana yaxshi banda, o'rning ijmoqda bo'lsin deb maqti olalar turmani. Qisqasi, turma bayasin 5 tiyinga tushira bu. Ikkinchi yozda yaqin tiraollarda birovda turma shashmi. Ey dilar, kilosin 5 tiyindan sotib jafalangancha, lutchi men qiyar o'tirtam yoki kishir shasham.
Теге абзый тагын 6 сутыйын тутырып тырма шәшә. Вакытында тырмалый, вакытында сукалый, вакытында ашлама бирә, тагын кытырып үсә. Кытырып уңа тырма. Һәм бер заман, көне җиткәч, хуҗа уңышны базарга төяп алып чыга. Тырма бер кемдә юк. Базарында бер. Бәһәсе, килосы 1 сум. 1 сум! Сатып алучыларның авызыннан су килә. Бәһәсен ишеткәч, күзләре тына. Яныйлар тегеңә, өеңә ут төртәбез диләр. Нишләсеннәр, сатып алалар. Яшелчә сатучылар телсез кала. Көчләп сатмый бит ул, көчләп такмый, көлемсерәп тик тора. 1 сум тик 1 сум. Базары бәяне үзе билгели, кыдрәте зур. Кирәк торма, салатка да кирәк, бәбәй табарга җыйнган хатынга да кирәк, һәммәсенә тансык. Кара күзләргә кадәр уңышның килосын 1 тәңкәдән сата бу. Сатып бетерә. Икенче язда бөтен тирә-як шашып-шашып тырма шәшә. Булган хуҗа 6 сутыйын тутырып кишер белән кыяр утырта. 3нче елда кәбестә үстерә. Үзегезгә мәгълүм инде, базарда кыяр запастагы полковникта гына була, яки кишер аңарда гына. Менә шулай. Сәләхетдин бу филитонны кат-кат укыды. Кисеп алып, иң кадерле кәгазьләре янына сандыкка салды. Юк, тырма үстереп акча җыйган полковник дурак түгел. Моны язып, аны тәнкыйтьләргә тырышкан журналист юләр, дип уйлады Сәләхетдин. Әгәр безнең авыл хуҗалыгында шундый йомры башлар утырса, шундый киң илебездә, шундый җиребез барында, без бер чакта да яшелчә, җиләк-җимеш җитми дип зарланмас идек. Сәләхетдин үзен йомры башлы дип саный иде. Югары очлар кишер шәшә, кыяр утырта, кара яздан парник ясап, тирес ташып шиләнәләр. Кәбестәсен әзмәз үстерәләр, помидорны да читкә куймыйлар. Теге газетадан соң Сәләхетдин абзый төп игътибарны кыярга юнәлтте. Аның да тозлысына. Яшел кыяр бөтен кешедә дә бер чамада өлгерә. Базарда бәһәсе юн, озак саклана торган товар түгел, хәзер шиңә соргая башлый. Иллә мәгәр тозлы кыяр башка, бәрәкәт белән генә сатсаң, кыш буена җитә. Бәясе югалмый, торган саен артагына бара. Һәр көздә 3-4 мишкә кыяр тузлый башлады Сәләхетдин. Соңгы 2 мишкәне сабан туенда гына аша. Бәйрәм тирәсендә ишле кунак кайтканда, рәхәтләнеп аяк терәп, кешенең күзенә карап, кыярына теләгән бәясен сорыяла иде. Әмәлен белергә кирәк. Сәләхетдин белән Гөлбикәнең яраткан сүзе. Сәләхетдин абзый бик ерактан башлады. Олы су башы урманнан, көн озын якты кояш караган таушыктан 100 еллык бер имәнне сайлап алды. Аулак шакта Хәйдәр белән шуны аударды. Кеше кара юкны чамалап, өенә ташыды. Өе югары очта, кайчан кайтып керәсең, бер кем белми кала. Имәнне метрлап турады. Бүкәннәрне 8гә ярып күләгәдә талгын җил күчеп йөргән җиләстәгенә киптерде. Аннан мишкәгә ярарлык итеп яра башлады. Кабаланмыйча, һәр ярканы 100 кат әйләндереп карап, агачның юнәлешен, сызыкларын җайлап кына ярды. Пышкы тартырга бер кемне чакырмады, бер үзе маташты. Имән өлгеләрне, төплеккә яраклы кисәкләрне мунчага кертеп парда тотты, суда яткырды, киптерде. Инде кәмәленә кертеп, һәр өлгене тигез итеп юнды, ышкылады, пыяла белән шомартты. Хуш ис аңкып торган имән өлгеләре мишкә итеп тизгәндә җырлап җибәрде. Тизде, кыршаулады, төпләде. Иң актыктан мишкәшенә эрегән кайнар балавыз йөгертте. Кыяр өлгереп килгән көннәр иде. Шуннан гел бер тигез генә, бер шамадарак таза кыярларны өзеп, сап-салкын шишмә суы белән яхшылап юды. Корытты һәм зур тас белән мишкә янына тартып китерде. Иң әүвәл мишкәнең балавызланган төбенә бер кат итеп кара карлыган яфрагы түшәде. Яфракларның да бузыгын түгел, яшелен, тазасын, куырылмаганын гына өзде. Яфрак түшәп, өстенә вак-вак туралган сарымсак бүлкәләрен сибеп чыкты. Шуннан соң гына бер-берсенә тидереп, әмма иркен ятарлык итеп кыяр тизде. Кыярлар кукуруз тешләре төсле тигез тизелешеп матур булып яттылар. Аның өстенә Сәләхетдин абзый ваклап тураган укроп сипте, чия, имән яфрагы аралаштырды. Сарымсак кисәкләрен гел кушып торды. Астагылары күмелгәч, тагын бер рәт кыяр түшәде. Бу юлы арага алдан ук әзерләнгән имән шакмаклары да кыстыргалады. Имән тәме кыярга сеңә, шир-шырдан саклый, дип аңлатты ул читтән генә карап торган хатынына. Олы, җаваплы эшләрне Сәләхетдин бер чакта да
хатын кызга шанып тапшырмый иде. Мишкәне шулай җентекләп тутыргач, ул 2 тапкыр юкә иләк аша уздырган тозлы су агызды. Кыярлар, яфраклар, имән шакмаклар арасында язга тиклем утырырга тиешләр иде. Көзге бәйрәмнәрдә беренче мишкәне Бишавыл базарына алып чыктылар. Бик әйбәт узды. 2 мишкәне курка-курка җәйгә калдырганнар иде, сабан туе алдыннан баздан чыгарып ашып карасалар, исләре китте. Кыяр яңа гына түтәлдән үзеп алган кебек нык һәм тәмле иде. Сәләхетдин абзый мишкә тирәли бот шабып йөрде. Хайда рәхмәт полковникка, хайда рәхмәт газетачыга, иреттеләр бит хәйләгә. Сәләхетдин кыярының даны китте. Базарында ул бер иде. Кайчан чыкса да бер. Башкалар да аның сыман кыландырып карыйлар. Кыяр урынына базарга тоз буламыгы гына алып чыгалар. Куышланып, мыңгыланып биткән авыр исле кыярларны күргәч, сатып алучылар танауларын тотып Сәләхетдин янына чиратка йөгерәләр. Кыскасы, 5-6 ел эчендә Сәләхетдин күрше Бишавыл базарында гына түгел, Зәй, Сарман якларында да атаклы кыярчы булып танылды. Бер елны да аның уңышы зарарланмады. Кыярына шадра тап төшмәде. Елдан ел әмәлен күбәйтә барып, ул үз эшенең остасына әйләнде. Аның бит 1000 төрле сәбәбе бар. Мишкәгә дигән имәннең кайсы тауда үсүенә кадәр шарт. Кояшлы якта үскән имән кирәк. Шуннан башлана ул. Аннан ары тагын 1000 шарты бар, дип куяйды ул айрата кәйфе килгән төннәрдә хатынына. Тик аны кешегә белдерергә генә ярамый. Байлык белән саранлык килә. Саранлыкка сүзсезлек иярә. Шуннан ниләр булганын, йортка ниләр кайтканын сез беләсез дә инде, кадерле укучым. Сәләхетдин, Гөлбикәләр турында, аларның мирфатихлар белән ничек яшәүләре турында без аз сөйләшмәдек. Сәләхетдиннәр йортында кыяр патша, кыяр культ. Әгәр яз килде адәмнәре борынгы графлар кебек үз гербларын булдырсалар, Сәләхетдиннең герб уртасында кытыршы яфраклы яшел кыяр чәчрәп торыр иде. Кыяр түтәлләре арасына бала чагадан бер кем керми, рөхсәт юк. Кыяр бакчасына ялгыш мазар тавык чеби керсә, өйдә жанжал, талаш. Кыярны Сәләхетдин оста үзе җыя, ипләп кенә, шүгәләп кенә өзә дә, бәби биләгәндәй киндер алъяпкычына тутыра. Кыяр тозлаган көн бәйрәм көн. Шулпалы бәлеш пешә андый көнне. Гөлбикә апа чылан сандыгыннан чистай малайларын берәм-берәм кертеп тора. Кыяр җирен көздән үк карыйлар, йомшарталар, ашлыйлар, өф итеп кенә торалар. Язның үз мәшәкатьләре. Кыярны соңгы кыраулардан сакларга, суны таман чагына сибеп, һәр төпнең үсүен күзәтеп, билгеләп торырга кирәк. Һәр төпне. Су. Йортта кое бар. Тик аның суы каты. Сәләхетдиннәр кыярга суны олы судан алып кайталар. Җәй буе шуннан ташып сибәләр. Бала-чага, олылар һәр кем үзенә куелган норманы үтәргә тиеш. Балалар 10 чиләк ташыса, олыларга аннан да күбрәк төшә. Ялгашлар тула, кисмәкләр тула, кәстрүлләр тула, лакан да мөлдерәмә утыра. Су җылына, аны кички ярауда, көн сүрелгәч, кояш байыр-байымаста саклык белән генә бер яфракта изелмәслек, бер сабакта сынмаслык итеп, җентекләп кенә сибәләр. Әгәр кыярның бер яфрагы гына сытылса да, аның җимешен тозларга ярамый. Бозыла һәм мишкәне боза. Су. Су ташу газап. Элегрәк елларда малайлар әтиләре күрмәгәндә ялгашларга кое суы тутырып куялар иде. Әмма Сәләхетдин зирәк, бармагын чылатып чәчен сыпырып кына карый да, ялгашны тибеп аудара. Үтерәм. Хәзер андый хаталыклар кабатланмый. Кыярның тормыш тоткасы икәнен балалар да белә. Су. Ниһаять, яз килде авылына да су килде. Водопровод үткәрделәр. Һәр 10 йорт исәбеннән бер колонка куелды. Чык та чыжлат чиләгеңне. Син биреңә таянып күккә караган арада тула да куя. Идәнеңне ю, малга эшерт, мунчаңа ташы, көмештәй су урман шишмәсеннән килә. Эшәргә татлы, юынырга йомшак. Рәхәтләнде Сәләхетдин кыярлары. Хәйдәр оста егет, каян тапкандыр, ничек юнәткәндер, бер машина тимер турба кайтарып аударды. Чыкырны җыйнаулашып казыдылар. Шулай итеп,
Сәләхетдиннікілер суны ишек алдына ук үткерділер. Муншаға да кірді су, бақшада да кран бар, бұрда тұр аға да аға. Хайдар бір сәлметтен, икенчісі шаллыдан иске ванналар алып қайтты. Енәшә тұрған ванналарда су бигәйбәт жылына. Күрші Мирфатихлар қияр білен мауықмай, ашамый да. Балалары ашаса да, құлларынан бәріп түшірі. Тауық жиме, тұзлы су, деп кенә йөртә. Оларның ешілшә бақшасы зор, үйлерге су килгәш, бақша тағында зурайды. Семья ишле, кәбістәсіні үстерірге кирәк, шүгіндірін, кишерін, укробын, Мирфатихнықлар да ярата ешілшәні. Сәләхетдиннән күрмәкші, олар да бақшаға бір ванна алып қайтып қойдылар. Ванна янына күләмлігіне шықыр қазып, ішін бетонладылар, тирән құйы қазыдылар. Құйыға да водопровод суы тутыралар. Анысы запасқа. Яумлы йылларда су һәркемгә дә җитә. Су турында авылда сүз шықмый. Әмма соңгы йылларда һаваның һич тәртибе булмады. Я бик яумлы, яки җәйләр буе җир кыргаксып тилмереп утыра. 72-нең җәйен генә алыгыз. Кама аръягында 3 ай рәттән бер тамчы яңгыр төшмәде. Урманнар көйеп утырды, кырлар уҗымнар янды, эсседән каз бәпкәләре тәгәрәп үлде. Андый йылларда водопровод суы җитми, андый йылларда афәт. Сәләхетдин югары ышта, иң актыккы кеше. Су кытлыгын иңнеге ул тыя, аның кыяр бакчасы татый. Кыярга аңа су ай-һай күп кирәк. Йомшак та, чиста да чишмә суы аның кыярларына үтә дә килешә. Сәләхетдин краннарын ачып куя да, шырмага менеп, маңгайдагы ай аша Мирфатихларны күзәтә. Аларда ага су, ага. Иртәдән дә агып килә, кичендә туктамый. Ә Сәләхетдиндә су юк, түтәлләре әлсерәп утыра. Дәү-дәү ванналары буш, ялгашлар кыргаксыган, балаларны куып та олы суга йөртә алмыйсың. Кем киянтә белән су ташый хәзер? Оят, ди Вәзилә. Аңа Фирүзә кушыла. Без замана балалары. Мал туарга кыйдан эчертәләр. Үй арасында да ул ярый. Карлыган, кура җиләгенә дә шуннан сибәләр. Әмма кыярга татлысы кирәк. Кыяр тормыш. Кыяр автомашина, бензин. Кыяр яңа тун. Кыяр модный күлмәк. Кыяр такта. Кыяр йорт, байлык. Кыяр авыл арасында абруй. Килосын 3 сумнан сатам мин аның. Ой, рәхмәт теге полковникка. Тагын берәр полковник килеп чыгып су мәсьәләсендә хәл итәргә өйрәтсә икән. Карый Сәләхетдин. Мирфатихлар су кадерен белмиләр. Урман шишмәсеннән ерак юл үтеп килгән кадерле нәрсәне карлыганга сибәләр. Аяк киемендә шул су белән юалар, идәннәренә дә шул, тузанлы машинага да шлангтан шуны сиптерәләр. Аларга ага, иртән дә килә, кичен дә килә. Сәләхетдиннең краны бугыр-бугыр утыра. Аккан шактага, акмаганда тама. Төнлә торып буш савытларның һәммәсенә күздән тутырып куйгалы юл. Әмма кемнең төн сайын йокы калдырып, убыр шикелле йөрисе килсен. Ашуы килә Сәләхетдиннең. Кыяр түтәлләренә караган сайын ашуы арта. Мирфатихларга кадәр су тигез генә менә. Шама белән тотсалар, яки аш күзләнеп теләсә ничек агызмасалар, Сәләхетдингә дә менеп җитәчәк бит ул. Элек шулай иде. Бер әйтте Сәләхетдин Мирфатихка, ике кисәтте, тегеләр колакка да әлмәделәр. Әйдә әти, кызык ити күзләрен, казык та торбаларын томалап куйыйк, диде Хайдар. Анысына ук йөрәкләре җитмәде. Көннәрдән бер көнне, 1 июнь иде, җәй башы, Сәләхетдин түбән очтан бик каты ярсып кайтты. Кеше улыңны тый, зират тирәсендә шуклана башлаган, диде авыл советы председателе. Әгәр Хайдарың колхозда эшләмәсә, шарасын күрербез, диде колхоз рәисе. Сезнең йортта совет тәртибе урнаштырасы бар, диде парторг Мәймүнә. Ашуланып күбенеп кайтып керсә, кыярлар сулып ята. Ялгашлар буш, ванналар кырып кипкән. Өйдә әдәм заты юк. Лапастагы кузлага көзгесен куеп, Фирүзә китап укып утыра. Зөфәр дә юк, Хайдар да кайтмаган. Гөлбикә аның белән бергә Байгалга килен карарга киткән. Кыяр карасы урынга килен карап йөри, тинтәк. Вәзилә вакыт-як йорт эшләренә катнашмый башлаган чак. Ни әйтәсең? Китәсе кыз. Кранны биреп карады, тамчы су юк торбаларда. Шырмага менеп ярым айга борынын тыкса, күрә, Мирфатихларның бөтен савыт сабалары күздән тулы. Мирфатих түтәл арасында йөри, майкашан гына. Шалбар балакларын сызганган, ялан аяк, авызында тәмәке, күпереп утырган карлыган куакларына резин шлангтан сибә суны. Керендерәгенә. Аяк бармаклары арасыннан күбекле кара йырганаклар йөгерә. Сандугашын әйтсин аның, Мирфатих бакчасында сайрый.
Кеше бар дип тә тормый, өздерә генә. Күзе тынды Сәләхетдиннең. Менгән җиреннән ипләп кенә төште дә, чоланга кереп, бер бәләкәйне шешә авызыннан гына эчте. Кем бу заманда аяк килеш күрше белән сөйләшә ала? Ипләп кенә Мир Фатих янына кереп китте. Адымы салмак, аракының хәрәкәте тиз иде. Күршегә кереп җиткәнче башка менде. Ә Мир Фатих сиптерепме сиптерә. Краныңны яп, диде Сәләхетдин. Ни бар? Диде Мир Фатих исе китмичә генә. Безгә су менеп җитми. Мин гаеплеме аңа? Анысын белмим. Яп. Сибе бетерим, аннары ябармын. Булай да бакчаңны сазга әйләндергәнсең инде. Сәләхетдиннең тавышы калтыранды. Маңгайына бөрчек тир чыкты. Күңел булганчы суламадым әле, диде Мир Фатих ыштан балакларын күтәреп. Сәләхетдиннең бакча уртасына кереп, буйрык биреп торуын ул бар дип тә белмәде, һәм бер дә ошатмады. Булай куалашуың яхшыга илтмәс, диде янап Сәләхетдин. Җиткән, бөтен җирең сугына. Мир Фатих та каршыгыннан качырып бер бәләкәйне кәгеп чыккан иде. Ул да күзенең агы белән генә күршесенә карады да, "Юк әле, син кыры калгансың", дип кычкырды. Һәм шлангысын туп-туры Сәләхетдингә юнәлтте. Сәләхетдиннең якасы төймәләнмәгән күлмәге манма су булды. Юка чәче маңгайына төшеп сыланды. Ашык авызына су керде. Мир Фатих көлеп үк җибәрде. "Менә булай ярый", диде ул. Күз чыкырларын йодрыгы белән сөртә-сөртә Сәләхетдин акыра башлады. "Карун, җитмәде инде сиңа. Комсыз, өйрәтәм әле мин сине." Мир Фатихка ошап китте бит. Ул Сәләхетдинне туктаусыз шәбәртә иде. "Өйрәтте диярләр." Сәләхетдин дә шлангка барып ябышты. Алар тартыша, ызгыша башладылар. Юк-барлар, үткәндәге шәкәләшләр искә төште. Үткәннәрне бәяләп, кырга урманга сыймаслык әшәке сүзләр яңгырады. Шлангының бер башын эләктереп алган Сәләхетдин Мир Фатихка сибәргә кереште. Ахыр чиктә шул булды. Сәләхетдин резин көпшәне тартып алырга маташкан хуҗаны нык кына этеп җибәрде. Мир Фатих та кызган иде. Ничек инде? Ул үз бакчасында хуҗа кеше, кемдер эт җан монда кереп баш булып, кыдырып, буйрып йөрсен әле? Хурлык, чәчләре агарган, тешләре ямсызләнгән ике күрше, элеккеге ике дус, яшьтәшләр, бала аталары бер-берсен төрткәли, аяк чала, тарткалаша башладылар. Ашык капка янына килеп баскан гайрәтле Гәрәй хан муеннарын боргалап, ышаныргамы бу хәлгә, юкмы дигән сыман карап торды. Мир Фатих Сәләхетдиннең күлмәк изүен айырып төшерде. "Әле син алаймы?" дип Сәләхетдин ике куллап аның муенын эләктерәм дигәндә генә, юж җирдә үкчәсе таеп китте. Авызы кыйгайды, куллары батып баргандагы кебек һавада буталдылар. Ул арты белән ава башлады. Таянам дигәндә, уң кулы ванна кырына эләгеп, сынып та чыкты. Кан күренде. Карт сөяккә күп кирәкмени. Сынган кулны күлмәк җиңе белән Фирүзә бәйләде. Сәләхетдин акыра-бакыра медпунктка төште. Тик Вәзилә анда юк иде. Вәзилә Җәмилдән ничек үч алырга икән дип баш ватып, түбәнештә йөренә иде. Медпункт тирәсендә давыл булып йөргән әтисен каланчадан Зөфәр күреп алды һәм Хәйретдин агайны ияртеп, Кыяр фронтында яраланган солдат янына барып җитте. "Кайда Вәзилә? Үтерәм мин аны!" Сәләхетдиннең күзен кан баскан иде. "Шу, алай килешмей." Хәйретдин агай иң дуамал кешеләрне дә йомшак теле белән килештерә ала иде. "Хәзер ат җигеп җибәрәбез дә, килтерәп кенә түбән авылга төшәбез. Юл такыр. Төрмәдә черетәм мин ул шалышны, ранный кулны сындырды. Минем кемлекне белми әле ул, шалыш тәре." Хәйретдин агай аны юатып калды. Зөфәр тиз генә ат җигеп килде. Сәләхетдин агайны көчләп диярлек арбага утырттылар. Хәйретдин агай яралыга аркасын терәп менеп утырды да, ягымлы итеп атка дәште. "На, малкай, әйдә, теркелдә. Ә син, Сәләхетдин, сабыр бул. Сабырлыкка ни җитә?" "Судка бирмәсәмме мин аны?" "Кемне?" дип кабатлап сорады Хәйретдин агай. Гәрчә кем турыда сүз барганын ул әллә кайчан төшенгән иде инде. Хәзер ник сораганына үкенде, чөнки Сәләхетдин авызындагы сүзләрне эт җыеп алмаслык иде. "Кемне булсын? Безнең эштә аламат бер генә, Карун тәре, шәфкатьсез, кешелексез, муен астына килгере, дөмек кыры, тамагына сөяк торгыры, яшен суккыры, каткыры, сатана, убыр, бетсен,
тавык үләте йыксын, муены астына килсен, шукынсын, шүрәле белән кычаклашсын, анасын аш урыс яласын. Ат Хәйретдин агайның дилбегә кагуына карамастан үшән генә бара. Зөфәр исә үрәшәгә ябышкан да, әтисенең сүзләрен аңлый алмыйча авызын ачып, абына сөртенә теркелде иде. Ул Хәйретдин агайдан: "Кемне каргый ул шулай?" дип сорамыйча булдыра алмады. Кемне булсын, күршесен, Мирфатих абзаңныдыр инде. Юк, Сәләхетдин күршесен генә түгел, бөтен дөньяны, иң кирәк шакта урынында булмаган, ярдәм күрсәтмәгән Вәзиләне дә, иң эссе шакта югалып йөргән Хәйдәрне дә, иң кирәгендә олагып йөргән Гөлбикәне дә эттән алып эткә сала иде. Машинасы белән Хәйдәр өйдә булса, ярлы ябагай сыман үшән атта теркелдәп барыр идеме югарыш Сәләхетдине? Зөфәр артта калды, иярмәде. Әтисен ямсыз итеп күрәсе килмәде аның. Күрше Мирфатих турында да әшәке сүзләр ишетәсе килмәде егетнең. Тренеры, киңәшчесе, менә дигән укытучысы Җәмил Камаловның әтисе иш Мирфатих. Нигә ул тәре баганасы булсын? Кайчандыр дус булган, бер-берсенә üzülеп кунакка йөришкән күршеләр нигә тыныша алмыйлар икән хәзер? Ни дип итәле әтисе? Дөмеккере ди. Әтисенең Мирфатих абыйсы белән дус чакларын Зөфәр бик томанлы гына хәтерли иде. Аяз Гыйләҗев. Әтәш менгән шитәнгә. 10-нчы бүлек. Ул сүзләргә Хәйретдин агай да игътибар итте. Аның да колагы рәнҗеде. Дөмеккере диме? Каткыры диме? Егет булып җитеп килгән улыннан һич читенсенмичә шундый кабахәт сүзләрне сибәме? Ярый, Хәйретдин агайны кешегә дә санамасын ди инде. Улы монда бит, Зөфәре. Сүгенгәнне ишеткәне бар Хәйретдин агайның. Ара-тирә сугышкалап та ала кеше дигәнең. Бигрәк тә яшь җилкенчәк кыдырач. Авызларына аракы кердеме, күзләре тона, куллары хәзер якага менеп җитә. Әмма шын күңелдән каргануны күпме яшәп, Хәйретдин агай беренче мәртәбә ишетте. Кем кемне каргый диген әле? Бездә Татарстанда Кама аръягында, Зәй төбәгендә йомшак һавалы, тәмле сулы яз килде дә. Яз килде дә, гел яхшы кешеләр генә яши ала дип ышана иде Хәйретдин агай. Талашларны чираклы хәл, шәкәләшеп алуларның да төп сәбәпчесе бары тик шул каһәр суккан Зәмзәм суы дип кенә белә иде. Ә монда Мирфатих белән Сәләхетдин дошманлаша. Терәлеп торган күршеләр, яшьтәшләр, шырдашлар, фронтовиклар. Алай гына мәле сиңа. Белә Хәйретдин агай, бик яхшы хәтерли. Алар бит, алар... Әллә үзләре шуны оныттылармы? Үзләре үк оныткач, башкалар ничек хәтерләр? Бала чагалары, тукымнары... Һәр халык яхшы гореф-гадәтләре, кунакчыллыгы, тәмле теле, хатын-кызларының буй җитмәс сафлыгы, горурлыгы, батырлыгы белән мактанырга ярата. Чиләбегә баргач, базарда иске мускуллар рәтендә ике татарның Тукай теле белән дөнья сасытып ызгышып ятуларын ишеткәч, Хәйретдин агай соң дәрәҗәдә рәнҗеп, аларның янына барды. Кардәшләр, диде ул, үне тынып бетеп. Икегез ару ата балаларына охшагансыз. Нигә алай үзегезне кадерсезләп, башка халыкларны көлдереп талашасыз? Тегеләр ашудан күгәренеп, бердәм рәвештә Хәйретдин агайны тетеп ташларга җыенганнар иде бугай. Ак сакалын күргәч, оятларына көч килдеме, шыпан-шыпан гына икесе ике якка кирип киттеләр. Анда читтә сине беркем белми. Син ирекле кош, 4 ягың кыйбыла. Сүзеңә үзең хуҗа, үзең баш. Ә монда туган авылыңда нәсел-нәсәбеңне бөтен кеше белеп торганда, әле ерак бабаларыңның исеме телдән төшеп онытылмаганда, токымыңның тере дәвамы күз алдында. Сәләхетдинне больницада калдырып чыкканнан бирле гел бер төсле авыр уйлар басты Хәйретдин агайны.
Менә хәзер дә атын туарып япты, алдына коры пешән салды, нәсел-нәсәбеңне диде дә, бик бетәшеп, тәмам ватылып, каланчаның түбән баскычына барып утырды. Сәгать дисәм, азрак, 2 сәгать үк дисәм, күбрәк булыр. Хушын җыя алмыйча утырды да утырды. Аптырау узмагач, дөньясына хәйран калып тотты да кирамнарга китте. Сер итеп кенә әйткәндә, әнә шул базарда ызгышып яткан татарларны очратканнан бирле, аның Чиләбедән жаны bizде. Кич булды, көтү кайта башлады. Урам буйлап, вәкәр белән генә эре мөгезләрен чайкап, бурадай сыйырлар узды. Һавага ашы әрем һәм татлы сөт исе таралды. Кемнеңдер ак пәрдәле ачык тәрәзәсеннән күңелләрне хушландырып көнчыгыш музыкасы яңгырады. Сөендереп балалар көлештеләр, тук казлар каңгылдашты. Каланча янында Хәйретдин агай былтыр көз генә утырткан 7 кайынның яфраклары кичке җилдә күңелне күтәреп җилфердә балдылар. Ул кирамнарга таба атлады. Һәр мут кәҗәне, һәр юаш сарыкны күзеннән уздырып, акрын гына барды Хәйретдин агай. Үз малы юк. Минисаның иркә кәҗәсе туры өйгә сый янына кайта. Көтү каршына дип чыгып чабасы юк. Шулай да ул бүген мал-туарның һәр берсен аерым бер диккать белән күзеннән кичерде. Сыерларның кемнеке икәнен белергә тырышты, таныгач, хуҗаларын күз алдына китерде. Аларның кушаматларын, кем нәселеннән икәнен күңелендә нечкәләп барлады. Уйлаган сайын, барган сайын, таныш хайваннар белән очрашкан сайын, аның буйык күңеленә кичке караңгылык тула барды. Яз килде дә, шыксыз, җайсыз авыл булып тоелды аңа. Чиләбе кебек, һавасы тын юлларын буа, көчне дарманны ала иде. Ул соңарып авылга кереп, кайда кунарга белмичә аптырап калган кыюсыз юлаучы кебек, сыер сарыкларга сәлам биреп, урам уртасыннан барды. Кайбер йорт турында тукталып уйланып торды. Кем иде соң әле буларның бабалары? Әйе, Шәйхетдин солдат нәселеннән булар. Ә монда Кылый сәфәр балалары, урыннары җмахта булсын. Ил алдында бер чакта да яман исемнәре таралмады. Тугры крестьяннар булдылар. Ил чакыргач, ватан азатлыгы өчен күбесе шәһид киттеләр. Нәсел башын, олыларны хәтерләгәндә, аның сүрән йөзе азга гына ачылып китә дә, уй җебе бүгенге кешеләргә, борынгыдан догалы, ашлы-сулы йорт нигезнең бүгенге хуҗаларына әйләнеп кайткач, чырайындагы саран яктылык та югала. Яңак итләре суырылып эшкә керә, тигез җирдә дә абынырга туры килә иде. Сыерлар шулук, пуф та пуф кайталар. Күәс-күәс җиленнәр як-якка чайкала. Кәҗәләрнең күзендәге мутлык та элеккечә. Аңгыра бәрәннәр әниләрен эзләп һаман элеккечә мәлдиләр. Ә кешеләр кыска гына арада танымаслык үзгәрделәр. Бу йорт хуҗасы да арак эчә. Йөрергә бәдрәфе юк, аракыны шимерә. Монысының улы тамам алкоголик булып бетте. Булары инде халыкта булмаганны былтыргы сабан туенда сугышып, бер абыйлары 3 елга төрмәгә, берсе больницага эләкте. Ә монда Ясир хатыны, 5 кызның әнкәсе, шып-шын исерек баш. Бусы 3 тапкыр хатынын айырды, 3 җирдә 3 ятиме үсә. Водопровод суы югарышка менеп җитә алмаса да, Чистай, Минзәлә, Бөгелмә, Петровка заводларында кыйлган аракы яз килде йортларының һәммәсенә дә язгы ташкында ягып керә. Бер җирдә дә тоткарлык юк аңа, бер җирдә дә. Соңга калган мал-туарны куркытып, аш исле тәрәзәләргә тузан шәле бөрки-бөрки, сөт, әрем исен зәһәр бензин исе белән күмеп, колак тондырып бер юлы аллы-артлы мотоцикллар, мотороллерлар, мопедлар узды. Гомергә беркемгә авыр сүз әйтмәгән, тәмле телле, әүлия күңелле Хәйретдин агайның авызы бүген иман белән ачылмады. Шушы җен арбаларын уйлап чыгарган кешене колагыннан каланчага асып куясы иде, диде ул. Кирамнарга барып кергәндә, нык ук күз бәйләнә башлаган иде инде. Кирам хатыны сыерын сауган, бер көтү сарыкларын өйрләп киртә аранга куып керткән, ишек алдында 2-3 ояказ белән кәҗә тәкәсе калган. 7 кызың һәм 1 взвод киявең булгач, казны шулай мул асрамый хәлең юк. Ә кәҗә тәкәсен Кирам
мәзәк өчен тота иде. «Хуҗа өйдә юкмы әллә?» дип сорады Хәйретдин агай, кайнар су белән чиләк юып маташкан хатыннан. Хатын сүзсез генә лапас ягына ишарәләде. Кирам күлмәкчән генә ялан аяк кузлага менеп атланган. Калын йон баскан барабан корсагын кашып, тәмәке пыскыта икән. «Эй, Хәйретдин агай!» диде ул иренеп кенә. «Яманлап йөрисең, әле генә аштан торган идек». Хатыны аның сүзен ошатмады. «Нигә ул кешегә алай дисең?» диде ул. «Ашта бар, ите дә җитәрлек, хәзер чәй куям, уз өйгә, Хәйретдин агай». «Рәхмәт, уза ук тормам». «Бия ни хәлдә?» дип сорады Кирам кинәт. «Бия?» диде аңлап бетермичә Хәйретдин агай. Аның уйлары әле бик еракта, акыл ирешмәслек ераклыкта иде. Бия дисең икән. Җиктек әле, кымын койдык. Сәләхетдин кулын сындырган, аны түбән авылга, больницага озаттык. Ни булган аңа?» «Кем белеп бетерсен?» диде Хәйретдин агай томанлыгына. «Тайып егылганмы шунда?» «Карт сөяк тиз ялганмас», диде билдекле төс белән Кирам. «Сугыштан беләм. Яшьләр госпитальгә кирип тә урнашалар, җылынып өлгермичә чыгып та китәләр иде. Уларның эш харап. Сәләхетдингә ничә яшь инде?» «Әллә тагын. Алар ничәнче елда каралырга барды әле?» «Элеккеләрне онытып бетергән син, Кирам. Нишләп улырак булсын? Миннән яшерәк ич ул». «Шулай микәнни?» диде бик гаҗәпләнгән булып Кирам. Сүзсез коры тынлыктан соң Хәйретдин агай: «Әйдә әле, капка төбенә чыгыйк», дип чакырды. Кирам хатыны тәрәзәдән кычкырып калды: «Ерак йөрмәгез, чәй яңартам». Ире өчен чиратыннан тыш пожаркада яткан кешегә аз булса да яхшылык эшлисе килә иде аның. «Кирам», диде Хәйретдин агай, кайдыр ерактагы йортларга карап, «син чык инде бүген эшкә». «Ә син?» Кирам канәгатьлек белән һаман корсагын кашый иде. «Кәефем югырак. Кан басымым әйбәт түгел минем». Ул үзенең байтактан сәламәтлеккә туймавын, берничә мәртәбә гипотонический криз кичерүен, бүген шул хәлнең зират янында кабатлануын, күңеленә шом керүен, күңелгә шом керүнең яман фал икәнлеген Кирамга сөйләп бирергә уйлады. Кемгәдер сөйләп җиңеләергә кирәк иде аңа. Әмма сөйләмәде. Көлемсерәп җиргә карап торды да: «Әҗәлетдин бабайдан хәбәр килде бүген. Дип куйды. «Иртәгәдән эштән китәм. Булды. Рәис янына төшеп белдереп куям. Бүген үк. Аннары шул. Мине яңа зиратка җирләсеннәр». «Китсәнә», диде Кирам куркынып. «Ниннән куркасың аның? Олы су килеп каберемне тузгытканны көтеп ятыйммы? Тау битеннән яз килдегә карап яту үзе бер бәхет булачак. Язмаганны сөйләмә, Хәйретдин агай. Я, ышандырырсың. Ярты авыл синең агайны, яз килдегә мур килүен, рәттән кеше кырылуын телисеңме? Син барында ияртеп алып китәчәк бит аларның». Хәйретдин агайның йөзе сәер генә агарып, яктырып китте. Ул көрсенеп алды. «Ярты авыл дисеңме? Агай-энеләр хәзер. Чиләбедән кайтканга кайчан? Күпме туйлар узды, бәйрәмнәр үтте. Берәрсе чакырдымы мине?» Кирам ык-мык килде, сыңар күзен кысып, уфукта кабынып маташкан йолдызга карап катты. «Сакалыңа эт шәгесе бәйләнгере», дип ышкындырды ваемсыз Кирам. «Үлгәч кайда ятсаң да барыбер инде анысы». «Шундый каргану да бармы ни?» дип кызыксынды Хәйретдин агай. «Ризалыгыңны бирсәң, каргыйлар инде сине», дип сүз кыстырды Кирам. «Хей, минем кадерим бармы? Куй әле анысын. Бик хәтәр сүз әйтеп ташладың әле син, Хәйретдин агай. Үлү турында сөйләшмик әле». Кирам хатыны капка ачып ике рәт чәйгә кыстаса да, алар кузгалмадылар. Хәйретдин агай үз-үзенә әйткәндәй сөйләнеп алды. «Шулай икән ул дөнья. Яшисең дә, бер заман тормыштан туеп та китәсең икән». Хәйретдин кузгалып киткәндә, таудай корсагын түгел, башын кашып калды Кирам. «Вәт син агай, Хәйретдин агай булдымы бу? Тормыштан туйдым диме? Яңа зиратка барып ятарга ихлас күңеленнән ризалыгын белдердеме?» Өченче тапкыр чәйгә дәшеп карасалар да, кунак ризалашмады, рәхмәт тә әйтмәде. «Иртәгәдән эштә бер башын каласың. Бүген үк төшеп җит. Мин яңадан анда бармыйм», дип, сменщигын ныгыткач, Хәйретдин агай өенә юнәлде. «Бәй карт,
Нишләп булай кайтасы иттең? Яныңа барырга гына чыга идем, диде Миниса мөмкин кадәр ягымлы тавыш белән. Үләргә кайттым, Миниса, үләргә, диде Хәйретдин агай нык итеп. Миниса карчык коелып төште. Урман колак, кыр күз дигәннәр. Урман кырлар арасында утырган Яскилде авылы 1000 күз, 1000 колак, 500 тел ул. Югары очта төшкерсәләр, түбән очта ишетеп торалар. Олы урамда кикерсәләр, югары очта бәрәкалла дип куялар. Ямлы җәйнең беренче көне шулай үтте. Иртәнге, көндезге, кичке вакыйгалар ниһаять сүз булып өй эшләренә күчте. Булып узган хәлләр турында аш, чәй өстәлләре тирәсендә катлы-катлы, шуклы-шашаклы әңгәмәләр кызды. Белгәне, белмәгәне сүзне әлбәттә Зәйтүн белән Әнәстән башлады. Имеш, Сәләхетдин баш кисәре белән Мирфатих йомыкые бер сүздә булып өй борынча йөргәннәр. Әтәч тавыкларга аракылы ипи таратканнар. Кош-кортлар исерешеп гауга чыгарганнар. Өч әтәч сугышып жан биргән, тавыклар күкәйләрен үз ояларына салмаганнар. Сырурбикә карчык тугашлар тыкырыгыннан кышыткан арасыннан бер ал япкыч күкәй җыеп кергән. Әгъдәмнәрнең күркәсе тончыгып үлгән. Мәгъмүрәнең ике чибиен тилгән алган. Кәшифләрнең аксак бәпкәсе тал тамыры арасына кысылган. Тегермән буасы артында төлке иснәнеп йөргән. Тау менгәндә авызында ак тавык иде ди. Китә сүзләр, тарала, кузгала юраулар. Ашлар суына, ясап куйган чәйгә чебен төшә, телевизор онытыла. Киносеансны бүген сәгать ярымга соңга калып башлыйлар. Сүзләр шуның белән тамамлана дип уйлыйсыңмы, кадерле укучым? Кысылып үлгән бәпкә эчендә, тавык урлаган төлке эчендә малайларны сүгәләр. Азынды балашага, олыларны санлау юк, өй арасында эш таба алмыйлар да, йөриләр менә азып-тузып. Юк, Сәләхетдин балаларыннан юньле кеше чыкмас. Мирфатихныкылар да әллә кем түгел. Сәләхетдин кызы битчәле битле Фирүзә букшасы белән ширле бузауны ярган икән, шаг үтермәгән, диләр. Җәмилнең ни эшләп йөргәнен дә беләләр. Аның Вәзиләдән качып фермага төшкәнен, кичке савымга кадәр Сәкинә янында бөтерелгәнен, сыер сава торган аппаратларны көйләшеп йөрүен, эш беткәч икесенең дә олы су аръягындагы тау итәгендә подручком гуляч итүләрен күреп торганнар да, быел көзгә туй буласы дип нәтиҗә чыгарганнар. Мирфатих малае Җәмил Сәләхетдиннең фельдшер кызы Вәзиләне ташлаган икән, өйләнергә ата-анасы рөхсәт итмәгән, ди. Хәзер Мисбах кызы Сәкинә артыннан шаба имеш. Эй, аларның әллә кайчан вәгъдәләр булган инде. Сәкинә 10-чыны бетергәнлегенә көткәннәр. Сәкинә шукынчык Җәмил өчен генә фермада калган икән әле. Гәҗитләрдә мактап яздылар бит шуны. Соңгысын кызлы аналар әйтә. Ни генә димә, Мирфатих малае Җәмил мактаулы егет. Мич арасыннан кымган тотып 100 яшьлек Зөләйха карчык чыга. Дугадай бөгелеп, ушын кылагы янына тери. Нәрсә? Американнар сугыш башлаган диме? Кайда? Карчыкны көйләп-шиләп чәй янына утырталар. Алдына бал май куялар. Зөләйха би тына. Зәйтүн актарып чыгарган баш сөягедә бик күп сүзләр кузгата. Кемнеке булыр икән? Кайсы бәхетсезнеке? Эй Аллам! Белмиләр, онытылган. Исемнәр язып, елларын әйтеп таш кую, шардуганнар бастыру, аларны караштырып тору Яскилде авылында соңгы елларда гына очраштыра иде. Булай туа кеше вафат була, утырып бер җылыйлар да, дугалы авызлары белән мәрхүмнең исемен кабатлап, җир куенына тапшыралар. Әллә шул кадерсезлек өчен усалланып зиратка һөҗүм башладымы изге олысу? Ата-бабаларыгызның борынгыларның исемен ят итмисез дип үпкәлиме? Тарихыгыз шыпшык борыны хәтлегенә бит сезнең. Яскилде ваимсызлары дип ярсыймы? Тарихы юк халык, юк халык. Бүгенгеләр дә хаклы рәвештә иртәгә онытыла. Үткәннәрне хәтерләүнең юллары бик күп, төрле-төрле. Кайчагында ялгыз кабер ташы да еллар, гасырлар өчен җавап бирә. Белмиләр, онытканнар, хәтерләргә тырышмаганнар. Табын янындагы сүзләр азая, зират турысында сөйләшә башлауга, күңелләргә курку иңә. Һәр кемнең соңгы юлга чыгасы бар. Вәзилә дә курка. Вәзилә җанына тынгы таба алмады бүген. Аның Җәмилгә әйтәсе сүзе бар. Авылдан китәргә теләгенең бер нигезе итеп, әнә шул убылып,
җимерелеп барган зиратны телгә алмакчы. Монда калганнарның сөякләренә дә кадер юк ич, сукыр, димәкче ул. Шуңа күрә Вәзилә шашып урамнар буйлап ыштанышка чаба. Олы су ярына төшеп менә. Аръякта буйыгып утырган биек синаж башнялары артында гына кыз белән егет йөридер дип, башына да китерми. Кызы Сәкинә, егете Җәмил. Хәйретдин агайның ширләгәнен ишетсәләр дә ышанып бетмиләр. Ул агай аларга әкиятләрдәге үлемсез ил агасы, мәңгелек булып тоела. Хәйдәр белән Мидхәтнең машина ярыштыруында кызык тамаша итеп кенә сөйлиләр. Чистайда трактор башына җиткәннәр иде инде алар. Вәт синә, үз машиналарында әрәмгә чыгарганнар икән. Байлык сикертә. Сәләхетдин малайының башы эшли, Байгыл авылыннан кыз ала икән. Бирнәгә машинасы килә ди. Әмир Фатихның Мидхәте юләр, бер дә Җәмилләренә охшамаган. Аттан ала да, кыла да туа шул. Сүзгә килгәннәр. Салганнардыр әле. Сәләхетдин малае эчә. Күпшеп, көйеп биткән инде. Мидхәттә каба, ярата. Рәхәтлеккә чыдый алмый хәзерге яшьләр. Рәхәтлек боза кешене. Элек итле ашны бәйрәм-сәйрәмнәрдә генә күрә идек. Кысыр ашка катык ката алсак, сөйнә идек. Балаларга икесенә бер күкәй, җеп белән кисеп ашата идек. Май базарга, күкәй базарга, йон базарга, ит налыкка иде, шул байлык боза. Үзеңне нытып, күршене сүгү, күршене ырышканда, үзеңне юмарт, акыллы, сабыр итеп күрсәтү бик ансат бит ул. Сиңа каршы сүз әйтергә базмаган бала чагаң алдында тик утырасың мактанып. Рәхәт. Сүз малайлардан аналарына күчә. Гөлмәрьям үзе дә шунда булган, карап торган. Келәмен кочаклап күзен тыз итеп көтеп тора бугай. Җитмәгәнме аларга келәм? Ну Гөлбикәсенә эләккән. Сул кулы шартлап сынып чыккан ди. Әйбәт булган. Төс аларга. Җитмәде инде, туймады инде хуҗлар. Сәләхетдин белән Мир Фатихның сугышканын да, Сәләхетдиннең каргаганын да ишеткәннәр. Авыл гөжләп тора. Иртән малайлары, кичкә кырын үзләре сугышкан. Бусына айратан гаҗәпләнәләр. Элгәре яз килде дә бер дә сугышу фәлән булмый торган иде. Берәрсе ялгыш төртеп җибәрсә дә, аны бик олы әдәпсезлек, юнсезлеккә чыгарып, телдән телгә күчереп еллар буе мисал итеп сөйлиләр иде. Малайлар сугыша, үсмерләр шәкәләшә, мәгәр олылар һәр чакта да кызарлык бәхәсләрдә дә сабыр иделәр. Олы кеше, аксакал арага кысылып бәхәскә тиз үк шик куяла иде. Ни булды бу олыларга? Нишләп алай үзгәрделәр алар? Баш ваталар, җавап таба алмыйлар. Сүз һаман аракыга барып терәлә. Шул явыз кытырта кешеләрне. Нигешәләр? Каян, кем аркылы узды бу афәт? Монысына җавап таба алмыйлар. Яз килде дә күптән мондый җанланыш булганы юк иде. Хәбәрләрнең хәбәре, җанланышның төп сәбәбе Хәйретдин агайның васияте булды. Яңа зиратка кем беренче булып барыр? Бу сорау, белгәнебезчә, авылны байтактан киеренкелектә тота иде. Кем килер? Бүгеннән һәр кемгә мәгълүм, ул кеше Хәйретдин агай булачак. Барса да барыр шул, диештеләр авылдашлар. Җылап калыр кешесе юк, Минниса карчыкка ялгызлык яңалык түгел. Нишләрсең? Үзе дә улгайып бара. Хәйретдин агайның карчыгы җир куенында, балалары таралышкан. Әйдә, барсын. Яхшы сүз белән искә алырбыз үзен. Әйбәт яшәде, игелек белән үлә дә белде диярбез. Башта кызулык белән рәхмәт укыдылар, мәңгелеккә изге сәфәр теләделәр. Сүз азайгач, күңелләргә уй килде. Иң элеккеге күршеләр уйга калды. Миннәхмәт тә борчылып уйлады, Сабирҗан да. Миннәхмәт Сабирҗаннарга барып керде. Ишеттеңме? Ишетмәгән кая? Сүз ялганмады. Миннәхмәт кул булгап, әй дип иштәлексез бер ышкындырды да, шумлы күләгә сыман эреп тә югалды, чыгып китте. Сабирҗан Миннәхмәтнең кергәнен онытып, үзе аларга сугылды. Ишеттеңме? Тиле икән Хәйретдин агай. Безгә рәнҗемәгәндер бит. Ике күршене дә шушы каһәрле сорау борчый иде. Алай булмаска тиеш, дип бер-берсен юатырга тырыштылар. Яз килде, өстенә тынгысыз төн иңде. Яз килде, күгендә тынгысыз болытлар куйырды. Июньнең сыйык нурларын сүгеп, шул чагында югары ышка Хәйдәр кайтып җитте.
Аның белән бергә диярлек Зөфәр кайтып керде. Вәзилә белән Фирүзә, бәхетсезләрбез, кыярга суны кем ташыр дип елаштылар да, гомергә булмаганны пишәнлектә кочаклашып йокладылар. Зәйтүн үзенә күз булмаганнан файдаланып, шлан идәненнән 3 литрлы банка белән җиләк варенье салып керде. Һәм прәннек мана-мана аның яртысын сысты, яртысын идәнгә агызды. Әнисе, әтисе янында шактый озак торылган икән. Хәйдәр артыннан ук диярлек Мирфатихлар турында трактор тавышы яңгырады, ут көлтәләре тирбәлде. Сарысы кыйлган Жигулины трактор белән сөйрәткәннәр икән. Машинаны этеп-төртеп гаражга керттеләр дә, 5 йозаклап шартлатып бикләделәр. «Ник биклисең?» дип сорады Мидхәт. «Өйрәнелгән гадәт», диде Мирфатих абзый. Үзеннән дә дәү келәм күтәреп капкадан кирип килүче хатынын күргәч, аның елыйсы килде. «Кайтып җиттеңме?» диде ул ачуланмыйча гына. «Кайтуын кайттык та...» «Әйдә, мал табылыр, төзәтербез машинаны, баш исән булсын». Сәләхетдиннең сынык кулын күргәннән соң Мирфатих кинәт ойныган һәм песи кебек юашланып калган иде. «Әнә, анда Хәйретдин агай бик начар ди. Юк сүздер, аңа ни булсын?» Гөлмәрьям дә куркып кайткан иде. Хәзер йөгеннән арынып, иренең җылы сүзләрен ишеткәч, сулышы җиңеләйде. «Юк түгел ди шул менә, ята ди. Яңа зиратка куюларын сораган». Сорагач куярлар да, Гөлмәрьямнең бу хәбәргә дә исе китмәде. Мирфатих кына пшаманда иде. Ул соңарган кичкечә янында тагын 2-3 тапыр Хәйретдин агайның үтенечен телгә алса да, өйдәгеләрнең бу сүзгә диккәт итмәүләрен күреп, туктап тынып калды. Түбән авыл больницасында кешеләр тынычсыз йокыга талгач, кулының сызлавына, башының авыртуына чыдый алмыйча, Сәләхетдин ишек алдына чыкты һәм баскычта утырган хатынын күреп, бик гаҗәпләнде. «Бөркү», дип акланды Гөлбикә. «Эре бага яздым». «Шул кадәр симермиләр аны». Сәләхетдин хатыныннан читкәрәк барып утырды. «Яшь чак түгел инде», диде Гөлбикә итәген җилләтеп. «Ни булды соң сезгә? Кая бәрелдегез?» Сәләхетдин җикеренеп хатынына карады. «Син сорама, мин әйтмим дигәндәй, үзеңә ни булды?» «Җанын алам мин аның». Кемнең җанын, кайчан һәм ничек аласын сөйләргә җыенганда гына, больница капкасы ачылып, аннан машина килеп керде. Олы урамнан Биби Асманы бәбәй табарга китергәннәр икән. Яңа хәбәр больницага аңа ияреп килде. Хәйретдин агай үләргә ята икән. Үзен яңа зиратка куюларын сораган. «Бик әйбәт булган», диде Гөлбикә исе китмичә генә. «Яшен яшәгән дигәндәй, менә монда булды әле эшләр. Үлдем дип торам». Сәләхетдин хатынын кызганып бер сүз дә әйтмәде. Киресенчә, сынык куллы хатынына сау чактагы төсле итеп чиләеп җикеренде. «Чүпрәк баш! Ни беләсең соң син? Кабак баш!» «Ой Аллам, нигә хылыксызланасың? Ни әйткән әле мин?» Сәләхетдин аңлатып тормады. Тәмәке төпчеген җиргә бәрде дә палатасына кирип югалды. Төне буе керфеге йомылмады. Уйлады да уйлады. Тик аның уенда машинаны ваткан юнсыз Хәйдәр дә, чак кына үлми калган Гөлбикә дә, тиздән судка биреләчәк Мирфатих чалышта юк иде. Ул төне буе тоташтан Хәйретдин агай турында, аның әҗәлен сизгәч, әйткән васыяты турында гына сызланып уйлады. Аяз Гыйләҗев. Әтәч менгән читәнгә. 11-нче бүлек. Кичәге көн ел кебек озын булды. Чөнки гадәттән тыш вакыйгаларга бик бай иде ул. Бүген яз килде дә гадәти көн, гадәти иртә. Шул ук кояш, шул ук урам тыкрыклар, йортлар да төн эчендә үзгәрмәгәннәр. Олы су өстендә генә сыйык томан кичәгедән озаграк торды. Башкача һич бер үзгәреш юк. Буласы кичә булып беткән. Бүген дөнья тын. Гәрәй хан да читәнгә менергә ашыкмый, келәт тирәсендә тибенеп йөри. Дөрес, кичә канлы сугыш кырына әйләнгән карлыган куагы ягына кырын күзе белән генә карап ала.
Тавыклар да тыныч, жырлый-жырлый хуҗалары тирәсендә йөриләр. Кытаклый-кытаклый салам уяларына күкәй тәгәрәтәләр. Үрдәкләр дә юашланган, мактанчык күркәләр дә күләгәдән чыкмый. Гараж тирәләрендә иртә таңнан тып-тын. Торбалардагы шишмә суы югары ышка кадәр менеп җитә. Фирүзәнең консультациясе дә юк. Кызыл топларның да бишесе кипши башлаган. Юып киптерелгән, калыпланган 8 бүлкәле кепка әнәснең кабак башында өр-яңадан утыра. Зөфәрнең дә футбол ярышына барасы юк. Ул апасы Вәзилә торганчы ук Хәйдәр белән пешән уны әзерләүче агрегат янына киткән. Хәйдәрнең дә эше җайлы. Үзе теләп колхоз эшенә чыккан. Каланчада да яңа кеше тора. Зират янындагы бушлыкта малайлар шын туп тибәләр. Кичә консультацияга барырга чыккан малайлар барысы да шунда. Көн кичәгедән дә матур, кичәгедән дә җылы, кичәгедән дә хуш ислерәк. Әмма матурлык белән генә көннәр истә кала алмый. Вакыйгалар кирәк тарих өчен. Эш, җиңеш кирәк. Матурлык белән генә дөнья алга бармый. Вәзилә бик иртә уянса да, һаман җитешеп эшкә китә алмый. Зихене таралган. Бер эшкә барып тотына да, аны тәмамламыйча, икенчесенә ябыша. Җәмил үзенең футболчыларын җыеп, кырынды өстенә Юкә урманына яфрак себеркә зерләргә китте. Әти больницада, әни больницада. Берсенең уң кулы сынык, икенчесенең сул кулы. Ичмасам нигә икесенең дә сул кулы сынмаган, дип уйлады Вәзилә. Фикернең мәгънәсе булмаса да, шулай уйлады. Йөгереп кенә больницага төшәр иде, халыктан уят. Ничек кеше күзенә күренергә? Я, кайсыгызның кайсы авылда бер үк кичтә ата белән ананың кулы сынганын ишеткәне бар. Дөньяда очрамый торган хайран вә вайран эшләр булып узды яз килде дә. Күкрәве бөтен кешегә ишетелде. Яңгыры да бөтен җиргә яуды. Яшенегенә Вәзиләнең бер үзен сукты. Җәмил янына кирип чыгар иде. Өйдә юк. Җәмил янына урманга китәр иде. Аралары бозык. Зәйтүннең урамга чыгарга җыенганын күреп, ул аяк тибеп ырылдады. Кая? Урамга чыгам. Кымшанма, сугыршыкмары, аңгыра бәрән. Ник кычкырасың? Мин синең улыңмы әллә? Минем улым синең кебек аңгыра булса, мин аны... Вәзилә Мирфатихлар өендә ни булганын белми. Мәгәр Мидхәтнең ямшәйгән иске сумка тотып, ындыр артлатып чыгып китүенә караганда, аларда да хәлләр булганга охшый. Мирфатих абый эшкә чыкмады. Ул да кеше күзеннән качып өйдә яшеренеп ятадыр булса кирәк. Гөлмәрьям апа тавыкларга җимне югарыдан торып, булдыр баскычыннан гына сибеп җибәрде дә кирип югалды. Мәгез, ашкаклар, тыгыныгыз. Хайретдин агайның хәле шәптән түгеллегендә ишетте Вәзилә. Миниса каршы көтүгә кәҗәсен кугач ук килеп җитте. Тамагына да капмый, чәен дә юнләп эчмәде, түшәмгә караганда тик ята, диде ул бик нык кайгырып. Теле бармы соң, диде Вәзилә. Ара-тирә сораштырып та куя. Сораганының да энәсе җибе юк. Миннәхмәт күршенең бабасы кем атлый иде әле, ди. Әле Сабирҗаннарны сораша, әле башкаларны, әллә кайчан дөньялыкны куйган адәмнәрне нигә телгә алып торырга? Баргач сөйләшерләр иде әле. Кыямәт көн килми калмас. Кайсы җирең авырта дим, башын гына чайкый. Сезне дә белеште. Сәләхетдиннең абзасы кайда әле хәзер, ди. Вәзиләнең исе дә китмәде. Миннисаның бытырдавына әҗәле килгән карт ни сорамаста, өендә авыру бар карчык ниләр уйлап чыгармас. Кичәге очрашулары искә төшкәч, Вәзилә бүген дә кызарып куя. Бик төшәсе иде Хайретдин агай янына. Бик карыйсы иде. Урамга чыгарга, кеше күзенә күренергә генә уңайсыз. Төшмәде. Минниса карчык яңадан менмәде. Өй арасында йөреп, вак-төяк тастымалларны юган булып, Вәзилә көнне уздырды. Шак-шак кичне җиткерде. Кояшны аркан белән уфыкка тартып төшерердәй булды. Хәйдәр белән Зөфәр төшкә ашка кайтмадылар. Хәйдәргә нык кына эләгә иде югыйсә. Машиналары хутта булса, вырт иттереп кенә түбән авылга төшеп менер иде Вәзилә. Ата-анасы сукранып, каргап ятадыр анда. Больницада ул иңелек хатын-кызлар палатасына барып кирде. Гөлбикә апа яткан җиреннән торып, аңа ияреп ишек алдына ук чыкты. Бик-бик карт каенга аркаларын терәп эскәмиягә утыргач кына Вәзилә сорау алырга кереште. Нишләдегез сез? Әдәм хурына калдырдыгыз. Нишләдегез дип, кеше малын урлап суймаган. Бүтән авыл гөр килә. Тәүлек буе беркемнең теле туктап торганы юк. Бирдегез гайбәткә ризыкны. Атаңның гаебе юк. Мирфатих шалыр суккан аңа. Сугып йыккан. Атаң аны судка бирәчәк. Монда белеште инде.
3 yıl rəşətkə lәgəşək Mirfatihqa. Şul gına jitmәгән иде. Вәзилә тамам аптырашта калды. Mirfatihны 3 yılга төрмәгә тыгалар. Мин аның улына кияүгә чыгарга йөрим. Чыксың. Гөлбикә бу хәбәрендә бик тыныч кына тыңлады. Сез моннан китәсе? Әгәр бу юлы йомшаклык күрсәтсәк, Mirfatih безне урамга да чыгармас. Кулда форсат барында әлпин укытырга кирәк аның. Вәзилә ике кулы белән кайнар башын тотып бер сүзне кабатлады. О ужас! О ужас! Кыргыйлар! Әти кайда? Дигән сорау юк, хәле ничек? Дип белешү юк. Вәзилә үз кайгысын кайгырта иде. Моны аңлаган ана күңеле бик нык рәнҗеде. Алай да аны моны сиздермичә, Җәмил ни дисең? Дип сорады. Җәмил белән сөйләшерлек хәлдәме мин? Сез нишләгәнегезне беләсезме? Азрак хурлык турында да уйлыйсызмы? Вәзиләнең тавышы торган саен ныграк яңгырады. Больницаның ачык тәрәзәләреннән хатын-кыз башлары күренә башлады. Акрын дип бүлдерде кызын Гөлбикә. Хәйдәр өйдәме? Мал-туарны барлап яптыгызмы? Көн бик иссе булды. Әткәңнең кыярларына суны син сибәрсең. Бер-шыбырны йөртмә. Шукынып китсен кыярларың, малларыңны мур кырсын. Шу тилермә. Син китәсе кыз. Без ничек яшәрбез? Балаларны аякка бастырасы бар. Атаң әйтә, әти? Кайда ул? Мин килгәнне ишетмәдем әллә. Гөлбикә аңа бик аптырап карады. Бәй, мин сезне юлда күрешкәнсез дип торам. Авылга менеп китте, яз килдегә. Аймылыш булдыгыз микәнни? Ай Аллам. Мин олы су буйлап төштем. Вәзилә юлга ни өчен чыкмавын аңлатып тормады. Өйгә кайтып киткәндер инде. Кыярлары бетә дип кыты чыккандыр. Бер ни дә булмаган кыярларына. Юк, диде әнисе уйчан гына. Өйгә кайтып китмәде ул. Өйгә булса бер хәл иде. Атаң Хәйретдин агаң янына китте. Нигә? Диде түземсезләнеп Вәзилә. Әйтәме ни ул? Хәйретдин агайның үләргә ятканын, яңа зиратка күмәргә васыят иткәнен ишеткәннән соң, атаңны алыштырып куйдылармы ни? Телдән калды. Көне буе сөйләшмәде, ашамады. Борсаланып тик йөрде. Караңгы төшәр төшмәстә шыдамады, китте менә. Шашкандыр ул, диде Вәзилә, Хәйретдин агай белән кичәге күңелсез очрашуны хәтерләп. Әллә шуны да ишеттерделәрме әтигә? Дип тә борчылды. Аналы-кызлы байтак кына бер-берсенә төртмә-төртмә карашып утырдылар. Әмма аларны якынайтырлык сүз дә, уй да юк иде. Өйдәләрме булар? Миниса карчыкның ябылып бетмәгән ишеге тавышсыз гына ачылды. Кулын ак марлялар белән урап аскан Сәләхетдинне күргәч, карчык шынлап ук каушап китте. Гомергә бу сагамны атлап кермәгән кеше килгән. Хәйретдин агамның хәле мөшкел икән, дип курыкты ул. Тавышка Хәйретдин агай да калкынды, агач карават шыгырдап куйды. Ул ишек ягына күз салып сүрән генә. Кер. Син йөрисең икән, диде дә көрсенде. Сәләхетдин исән кулы белән артсыз урындыкны карават янынарак сөйрәп китерде. Урындык аякларыннан ямсыз ис тырналып калды. Ул аны күрмәде дә. Эшкә баткан хәсрәтле күзләрен тутырып, Хәйретдин агайга карады. Ялыныш, ялвару гына түгел, өмет җылысы да бар иде аның кайнар карашында. Ни хәлләрдәсең? Сәләхетдин тавышын йомшартып эндәшергә тырышты да, йөткерде. Ушы белән юеш иреннәрен ышкыды. Ятам әле шунда. Хәйретдин агайның сакалы тирбәлеп алды. Авырткан җиреңдә бармы? Артык сызлаган төш юк-югын. Мәгәр ни исәпләр белән ятасың соң, Хәйретдин агай? Сәләхетдиннең каушавы тагын да көчәя төште. Ни уйлыйсың? Хәйретдин агай ашыгып җавап бирмәде. Әле кайчан гына Түбән авыл юлында арбага янәшә утырып төшкәндә, минем дөньяда барлыкны да онытып, юлны кырны сасытып барган Сәләхетдинме соң бу кеше? Дип уйлады ул. Сәләхетдинне байтак интектергәч кенә аның иреннәре авыр гына ачыла башладылар. Исәпләр күп, әмма ышына чыгар әмәл генә юк. Әҗәл якаңнан алганда үз сорауларыңа да җавап таба алмагач, әйтсәм дә әйтим инде. Нинди кеше буласың ди инде? Нинди жан? Нинди әҗәл? Ни сөйлисең син? Җир җимертеп эшләп иргән кеше. Хәйретдин агай Сәләхетдингә көлемсерәп карап куйды. Туң чырайына җылылык йөгерде. Дип сүзде дә карчыгына эндәште. Кая? Нимыштыр дисең, карчык? Самаварың тереме? Миниса карчык башын аска иеп, яулык читен тешләп, өстәл әзерләргә тотынды.
Бая, не әйтә башлаган идең әле син? Дип сорады Хәйретдин агай юри тавышын нечкәртеп. Сүзе кызгандырып, мискин булып чыкты аның. Сәләхетдин гипсланган авыр кулын менә күрәсеңме дигән сыман селкетеп куйды. Миңа бер хәбәр ишеттерделәр әле. Нинди хәбәр икән ул? Дигән булды Хәйретдин агай. Белмәмешкә салынып ятмасана, дип калкынды Сәләхетдин кызып ук. Хәбәрне син салгансың иш. Шулай да булсын, дип килеште юашланып Хәйретдин агай. Ул сүзеңне кире ал, Хәйретдин агай, диде бик нык ялварып кунак. Ялгыш ышкындырган син ул сүзне. Тереләсең син, валлаһи дип әйтәм. Әҗәлгә бирешә торган әдәмме син? Менә мин монда нинди исәп белән йөрим әле. Сине санаторийга җибәрергә кирәк, дәваланырга. Дәваланырга? Кем җибәрсен ди мине? Менә мин җибәрәм. Сәләхетдин тагын йодрыгына йөткерде. Путевкасын да табам, акчасын да түләйм, юлына да бирәм, барырына, кайтырына дигәндәй, һәммәсенә түләйм. Тик ул сүзеңне кире ал. Уйла калсаң иске зиратка күмдер. Бүтән расходларны үзем күтәрәм. Әйдә, яхшылык миннән дә булсын. Синең яхшылыкка гомер буе рәхәтләндек. Гомергә Хәйретдин агайны бар дип тә белмәгән. Кунакка баргач тешләгән шикәрен кул яулыгы белән төреп алып кайта торган Сәләхетдиннән мондый сүз чыккач, Хәйретдин агай турып утырды. Агыштан балагының баулары идәнгә төшеп асылынды. Кеше яктан кисә башлаган ипин тотып, шаккатып Минниса килеп чыкты. Үзлегеп китмәссеңме син әйтәм? Шәеңне ашыктырма, карчык, диде Хәйретдин агай. Аның йөзенә елмаю җәелде, күзләренә нур тулды. Ай-ай. Кыяр ничек быел Сәләхетдин кордаш? Уңыш шәп булачакмы? Кыярның монда ни катнашы бар? Рәнҗегән Сәләхетдиннең тавышы шак-шак ишетелде. Кыяр акчасына җибәрәсеңдер инде син мине. Анысында синең эшең булмасын, Хәйретдин агай. Хәйретдин агай тавышсыз гына көлеп алды. Терел дисең инде. Терел дим, терел. Үлмә дисең инде. Үлмә дип тә әйтәм. Буйрып кына эшләнә торган гамәл түгел шул. Әҗәлетдин абзаң итәгеңнән эләктерсә, әллә ни тырпылдый алмассың. Син эләктертмә, дип боерды Сәләхетдин. 100 яшәгән карчыклар бар яз килде дә. Шиһабетдин картны 3 тапкыр паралич сукты. Муены бөгелми, авызы кыек, йөри. Үлсә, әнә ул барсын яңа зиратка. Сөйрәмә безнең нәсел-нәсәпне үз артыңнан. Шиһабетдингә ни аңа? Карчыгы да менә-менә, дип усак яфрагы күк җилфердәп кенә тора. Нигә мине жәллисең дә Шиһабетдин картны кызганмыйсың син? Җибәр аны санаторийга, савап булыр. Сәләхетдин дәшмәгәч Хәйретдин агай урынына менеп ятты, түшәмгә карады. Үләсе килми дисең инде, Сәләхетдин. Яшигенә башладык бит, Хәйретдин агай. Кунак аның караватына иелә төште. Авызыннан суган кыягы исе бөркелде. Бүтән нәрсә җитеш, йорт-җир байларча, мал-туар абзар тулы. Бәләкәй малай да бар ич әле минем. Беренчене бетерде. Аны да кеше итәсе бар. Жәллә безне. Без бит синең якын туганнарың. Тагын ниләр сөйләшкән булырлар иде. Минниса карчыкның самавыры кайнап чыгып өстәл башына менеп утырды. Шәшке чынаяклар тезелде, шул арада ишек ачылды. Йөткергән калын тавыш килеп керде. Ярыйдыр бит, керергә рөхсәттер. Өч баш сәерсенеп ишек ягына борылды. Анда кыенсынып, борчылып кына Сәләхетдиннең күршесе Мирфатих басып тора иде. Исән сау гына торасызмы? Диде ул, күзен шилт-шилт йомып. Мирфатих та бүген абайык иде. Күзе ияләшеп, Хәйретдин агайның түрендә кичәге дошманын танып алгач, тагы да ныгырак айныды. Айныгач телсез калды, шәй дә эчмәде. Өстәл янына якын да килмәде. Бусагы янында шүгәләп, кабызмаган папиросын бармак арасында әвәләде. Уртак сүз юк иде. Хәйретдин агай бу ике күршенең, ике дошманның ни өчен үз бусагасын таптауларын сизенә. Мыек астыннан елмаеп та ала. Тәне җиңеләеп, теле кышытып сөйләшәсе килеп ята иде. Баядан бирле ашыккан Сәләхетдинне ул җибәрмәде. Төн озын ич, кая ашыгасың, диде. Үзе Мирфатихка карады. Аңа да эндәшкәләде. Көткән эшең юктыр, кузгалма иде, диде. Тик тегеләр тел язмадылар. Каш астыннан гына бер-берсен күзәтеп, гел юк-барны ялгаштырып утырдылар. Ниһаять, хуҗа түзмәде. Мирфатихның нигә кергәнен дә беләм, дип ышкындырды. Гаепләмә, Хәйретдин агай, хәл белешергә генә кердем. Рәхмәт, анысына да рәхмәт. Хуҗа көлемсерәп карчыгына күз кысты. Яшә дисең инде, Мирфатих.
Яша. Үлмә дисең инде. Нинди үлү, иртәрәк бит әле. Үлә калсаң яңа зиратка күмәргә рөхсәт бирмә дип тәс дисеңме? Анысы инде бигрәк тә кирәк. Мирфатих кулындагы папирос ниһаять сынды. Ул аны кесәсенә салып куйды. Алай икән. Алай. Сәләхетдин ишек катына барып басты. Китем инде мин, диде. Я сугарлар. Хәйретдин юри аңа күздә салмастан һаман төпшенде. Бәлки мине үз акчаңа ялга, дәваланырга да җибәрерсең, Мирфатих, диде ул. Кунак шүгәләгән урыныннан сикереп диярлек торды. Ашыгып. Алай итәргә дә ярый, теләгең бар икән, әйдә бар дәвалан, диде. Туганнарга жәл түгел. Өйдә тынлык урнашты. Минисаның кунак сөя торган самавары акрын гына сүнде, җырлавы ишетелмәс булды. Ишек тоткасына ябышкан Сәләхетдинне Хәйретдин агай тагын туктатты. Ашыкма. Әнә, Мирфатих та чыгам ди. Тәки үзенекен итте карт төлке. Ике күршене бер ачылган ишектән чыгарып җибәрде. Алар урамга төшкән тәрәзә яктылыгын читләтеп узып бераз янәшә бардылар. Син ни гөр аласың монда? Ни йомышың бар синең аңарда? Диде калын тавышлы Мирфатих. Сиңа монда ни калган? Диде Сәләхетдин кызып. Хәйретдин агай минем якын туганым. Синеңме, жүләр? Ул миңа бик якын туган тиешле кеше. Алар Хәйретдин агайны бүлә алмыйча, урам уртасында кичәге кебек ырылдаша, талаша башладылар. Бираздан икесе дә тыйылып, май баскан хәтерләрендә нидер уянып, сүзсез калдылар. Шактый дәвам иткән тыныштан соң, нәсел җипләрен тикшерә, төпшенә башладылар. Синең Әюб бабаның фамилиясе ничек иде әле? Оныттыңмы ни, Мортазин иде. Безнең Биләл картның да фамилиясе Мортазин иде ләбаса. Сәләхетдин белән Мирфатихның хәтерләре ул чаклы угызын түгел иде. Шәҗәрәләре язып, кулдан кулга күчмәгән. Әмма кеше хәтерли алган кадәресе дә бүгенге мөнәсәбәтләрне ачыкларга бик җитте. Алар туганнан туышканнар иде. Беләләр иде, кайчандыр туганлыкны саклыйлар иде. Еллар үтү белән бөтенесе онытылган, хәтердән чыккан. Хәйретдин агайның әтисе дә Мортазин иде бит. Ни уйларга тиеш инде мондый чакта Сәләхетдин? Мирфатих акыллы баш ни әйтергә тиеш? Юк, хөрмәтле укучым. Сез миннән аны көтмәгез. Булмаганны яза алмыйм. Алдарга намусым бармый. Мин гомерем буе чынлыкның тугры кулы булдым. Шул юлда җафа чиккәннәремдә аз түгел. Мәгәр үлгәнче шундый булып калырмын да. Таләпчән укушыма хөрмәтем ифрат зур. Әмма сез дә мине аңларга тырышыгыз. Кочакларын җәеп, бер-берсенә ташланмадылар алар. Ике туган, ике күрше, ике көндәш. Гомер буе араны бүлеп килгән зәһәр дулкыннар аларны бик ерак ярларга тотып аткан иде. Икесенең кан кардәш икәнлекләре беленгәч тә, Сәләхетдин белән Мирфатих арадашлык сүзләре тапмадылар. Тын гына, зираттан кайткан кешеләр сыман салмак кына югары очка атладылар. Әле ярый шөкер, һава тын, төн тын. Кичке һава тымызык, урамда ара-тирәгенә яшьләр очраштыргалады, яшьләрнең олыларда гаме юк иде. Мондый очракта нишләргә? Ничек яңадан туганлашырга? Мөмкинме бу? Бармы аның юллары? Кичәге өчен кинә саклама, ялгышлык миндә. Әйдә безгә керик тә яртыны сындырыйк, дип әйтергә уйлый Мирфатих. Туганлыкны ныгытырга тагын шул шайтан суын чакырырга туры киләчәген аңлап, тыйылып кала. Аек баш бер нинди чарасын уйлап таба алмый. Аек баш томаланган, каткан иде. Сәләхетдиндә дә уй бар. Шуланда сандык артында аның да яртысы булырга тиеш. Шакырсаң керер, яртыны Хәйдәр кыстырып чыгып киткән булса, тагын оятка калырсың. Тәки шулай, телсезләр шикелле сөйләшмичә, сукырлар төсле бер-берсен күрмичә, иннәре иңгә тиюдән сакланып, югары очка кадәр менделәр. Капка төпләренә җитәрәк Сәләхетдин алгарак чыкты. Мирфатих кыяр-кыймасрак. Ничегрәк анда, Гөлбикәнең хәле бик яманмы? Дип сорады. 3-4 атнасыз ипкә килмәс диләр. Сөяк шәрдәкләнгән. Менә син агай, Булды инде хәлләр, жүләрлекләр күп булды. Нишләргә инде хәзер? Кем белгән инде? Баш эшләми. Әллә булай әйтәбезме? Ничек? Хәзер син больницага барасыңдыр бит. Барсам, хәл белешергә мин дә төшәр идем. Гөлмәрьям берәр нәрсә хәстәрләр шунда. Син аны әйтәсең икән. Син ни уйладың? Гөлбикә төзәлер дә чыгар,
Хайретдин агай белән ни кылырга диген. Мирфатих сабыр гына күршесенә карап торды. Әллә булай итәбезме дим? Сәләхетдин сүзен дәвам итте. Икәүләшеп путевка юнәтеп, юл акчаларын түләп, картны ялга озатабызмы? Акча үземдә дә бар, мәгәр ике туган исеменнән булса, күңеле күтәрелер иде. Әнә иш, 6 ел урыныннан тормаган сызлау Наҗияне армиядәге малае Тәлгать Әзербайҗанга Нафталан каласына 3 ел рәттән алып барган иде. Теркелдәп йөреп китте Наҗия. Сыерларын сатканнар иде, савар кешеләре юк. Хәзер сыер алдылар, гөбердәтеп сава, күз тимәсен. Нигә? Мин каршы түгел, акча бар. Мирфатихның теленнән күнегелгән аракы сүзе чак кына ышкынмады. Сөйләшәләр Сәләхетдин белән Мирфатих. Хайретдин агай уртак сүз, җанлы әңгәмә кузгатты. Кыяр турында, келәм бәяләре турында да түгел сүз, гылт-гылт итеп йоткан авызлар да юк, әмма алар бирелеп, кызып-кызып сөйләшәләр. Сөйләшә алалар икән әле. Авызыгызга бал да май сезнең күршеләр. Сез дә үз халкыгызның матур сүзләрен онытмаган икәнсез әле. Шәфкать, мәрхәмәт, туганлык, үзара ярдәм, өмә дигән олы сүзләрнең күптәннән сезнең янавыш телләргә кергән юк бит инде, Сәләхетдин белән Мирфатих. Сөйләшүне онытмагансыз икән әле. Телләрегез аракыда җибемәсә дә, бик матур әйләнә икән. Тик нигә булай соңга калып сөйләшәсез дип сорыйсы килә. Хайретдин агайның ишеген үлем шакымаса, нигә якыннарыбыз соңгы юлга чыкканда гына тормыш турында олы итеп уйлый алабыз икән без? Йорт хуҗаларының, кичә генә пычакка пычак килә язган күршеләрнең озак һәм дусларча сөйләшеп торуларын ике йорттан ике кеше күзәтеп торды. Сәләхетдиннәрнең ачык тәрәзәсендә пәрдә артына Вәзилә пускан иде. Мирфатих хатыны Гөлмәрьям ишек алдына ук чыгып, капка артына качып, колагын ярыкка куйган иде. Тез башлары шәнчешсә дә, түзде, әңгәмәне тыңлап бетерде. Тик бер ни дә аңламады. Мирфатих белән Сәләхетдин түгел, каяндыр читтән килгән артистлар кыланып, алдалап сөйләшә кебек тоелды аңа. Шул кадәр колакка ят иде ул ишетеп торган сүзләр. Әллә җин алыштырган маларны Ходаем, дип белгәннәрендә укып карады Гөлмәрьям. Тора-тора мондый нәтиҗәгә дә килде. Әһә, эшне судка җиткермәскә тырыша икән. Молодец! Һәм иренең зирәклеге белән горурланды. Вәзилә татулыкның сырын аша алмады. Ул да баш ватып эзләп карады. Әмма ике күршенең дошманлыгын юарлык ул белгән сәбәп юк иде. Дөресен әйткәндә, ул сүз агышының тирәнлегенә кирип тә карамады. Вәзилә Җәмилне көтә, аның кайтканын сагалый гына иде. Җәмил өйгә кайтмаган әле. Аның булай соңарып йөрү бик шикле иде. Әгәр бүген көндез аларны Сәкинә белән бергә күрмәгән булсалар, әллә ни кыйналмас та иде Вәзилә. Күргәннәр шул, күргәннәр, җиткерделәр. Мирфатих югарышның соңгы капкасына кадәр Сәләхетдин күршесен узатып килде. Капка төбендә алар сүзсез кочаклаштылар да бугай. Сәләхетдиннәр әтәче кычкырып җибәрде. Ятыйк, кордаш, соң инде, диде Сәләхетдин. Больницадан качты дип эләкмәгәй, таңнан барасы булыр. Тизрәк терелегез, Хайретдин агайны карыйсы булыр. Картны әҗәлгә бирергә ярамый. Ярамый, дип килеште Сәләхетдин. Әтисе кергәч, Вәзилә ут кабызды. Качып кайттыңмы? Диде ул, һаман Җәмил турында уйлап. Кайттым әле. Мирфатихны сагынып кайткансың икән. Белмидем. Әй шүкердәшкән булалар. Әй сайрашалар. Кичә якага килгәннәрен онытканнар. Онытырсың да, диде ата сабыр гына. Явызланма, кызым. Хайретдин агайның хәлен белешергә кайткан идем. Синнән башка кайгыртыр кеше беткәнме? Туган тиешле ул безгә. Якын туган. Нинди туган? Ул, мин һәм менә Мирфатих күрше троюртныйлар икәнбез. Туганнан туышканнар. Барыбыз да Мортазиннар тамырыннан шытып чыкканбыз. Бабаларыбыз шул фамилияны йөртә иде безнең. Мирфатих абыйдамы? Кызның колаклары үрә торды. Ул да кызым. Чын сөйлисеңме? Чын, иң чыны. Җәмил дә миңа туган тиеш булып чыгамы? Хас шулай. Бик якын туганың ул синең. Без аны онытып кына җибәргәнбез. Вәзиләнең өстенә салкын су куйдылар. Вәзиләне аягын кулын бәйләп, янган утка аттылар. Һәм мондый сәер халәт бер кискен мизгелдә үтеп тә китте.
Бушанып, рәхәт тынычлыкта уйып калды аның ярсыган күңеле. Буыннар буйлап, рәхәтлек йөгерде. Әти, чыннан да кан кардәшең ул Мифатих абый? Әйе, дип кабатлады ата йокы аралаш. Ул шишенеп, урынына менеп тә яткан иде. Вәзилә халат төймәләрен төймәли урамга чыгып китте. Капка баганасына аркасын терәп торды. Авыл ишен үтеп кырга чыкты. Кире борылып кайтты. Үзенең бер чакта да Җәмилне яратмавын, үз сүзләнеп, яшьтән үк аның хуҗасы булырга омтылып, зәрлекләп азапланганын, гел юкка бәйләнгәнен аңлады. Яратмады ич ул аны. Җәмил дә аны яратмады. Күкрәге җиңеләеп, сулышы киңәеп китте кызның. Димәк, Җәмил аның туганы. Хәзер ни генә булса да, егет алдында аның йөзе ак. Сәкинә каршында да ул олы булып калачак. Җәмил ташламады аны. Сәкинәгә алыштырмады. Туганлыклары ачыклангач, Вәзилә үзе баш тартты егеттән. Үзе барлык шуалган төйеннәрнең шишелеше иде бу. Сөйнешен кем беләндер уртаклашасы килде Вәзиләнең. Өстенлеге белән мактаныр кеше яз килде дә бер генә иде. Шибәр, сылу Сәкинә иде ул кеше. Хәзер үк Сәкинәне эзләп табарга да, горур башны югары чөеп, "Апаем, мин сиңа Җәмил абыеңны бүләк итәм. Мин бит аның белән күрше буларак кына дуслашып йөрдем. Без бит аның белән якын туганнар, әллә ни уйлама", дип әйтеп салырга. Кузгалды кыз, нияте нык, бара башлады. Җир буе киткәч, Сәрвәр бикә биләр турында, алар сызгыра кайтып килүче Җәмил белән йөзгә-йөз очраштылар. Бу егет алдында да тантана әйтеп калырга кирәк. "Хәерле төн", Вәзилә сандугач булып сайрады. "Хәерле төн", диде Җәмил, соң дәрәҗәдә таң калып. "Кая барыш булай?" "Сөенче алырга." "Кемнән?" "Иртәгәге көннән." Вәзилә егеткә шак кына орынды да, олы урамга Сәкинәләргә таба йөгерде. "Ышагына!" Җәмил караватта озак кына борсаланып аунады. Вәзиләнең тантаналы төше тавышы әйткән сүзләре аны хафага салды. Сәкинәгә бер яманлык эшләп ташламасын бу көнче күбәләк дип уйлады ул. Вәзиләнең көнчелеге узган иде. Өметсезлеккә төшкән кызны әтисенең яңалыгы ышыртып, дәртләндереп җибәрде. Йокыга киткән Сәләхетдин кулы яман сызлап уянды. Кул сызлаган саен ул ерак тарихка, бабаларына юнәлде. Бүген генә уйлады. Хәйретдин агайны күрә торып үлемгә бирмәскә кирәк, дип кабатлады ул күңеленнән. Хәйретдин агайны уйлаган саен кул сызлавы кимегән төсле була иде. Мифатих та уй тузагыннан ышкына алмады. Юк өчен туганы белән сугышып ятуы күз алдына килә дә, кан тамырлары шимердәп китә иде аның. Веранда идәнендә Зәйтүн йоклый, олы өй диванында Фирүзә җәйрәп ята, Зөфәр лапас өстендә пешәнлектә, ишек алдында ачык һавада, гараж стенасына терәлгән раскладушкада Хәйдәр ята, сеңгән, ара-тирә ыңгырашып тала. Эчкәч гел ыңгырашып йоклый ул. Теге шешә, әтисенеке. Сәләхетдин гырлый, гырлаган тавышы калын стена аша үтеп урамга чыга. Олы су буена барып ишетелә. Җәмил йокы аралаш бармакларын иснәп карый. Сәкинәнең шәш исе килә кулыннан. Татлы ис. Әнәснең юрганы идәнгә савылып төшкән. Ул тезләрен шәнчеп бөгәрләнеп яткан, иреннәре шәпелди, иреннәре йылмая. Ул төшендә шабып барган ат көтүе күрә. Таң ата. Олы су башы агара. Таң җиле кыштырдап килеп җитә. Яз килде авылында беренче булып Сәләхетдиннәрнең ишле кураларына кагыла. Таң җиле кырлар, болыннар өстеннән яз килде урамнарына туклык татулык исен, башак исен алып килә. Кош-корт уяна, маллар калкынып, бикле ишекләргә, капкаларга үреләләр, хуҗалар гына йоклый. Гәрәй хан да кунашадан ышып төшә, горур басып, кызгылт түшен киереп, ишек алдын бер әйләнә, ике әйләнә һәм пыр итеп ышып, бик шитәнгә, Сәләхетдиннәр шитәненә куна. Һәм дөньяны таң калдырырлык иркен тавыш белән кикери-күк дип кычкырып җибәрә. Курыкмыйча кычкыра. Чөнки хуҗалар әле таң йокысында изриләр. Нәни генә фәнни белешмә. Кошлар һәм хайваннар чыгара ала торган авызларның серен ачарга адәм уллары бик күптәннән омтылганнар. Кошларның сүзлек составында нинди мәгънәләр барын һәм аларның тавышлары аша
нинди хәбәрләр тапшыралар икәнен галимнәр бик күп еллардан тикшереп киләләр. Казларның сүзлек составы дигән китап Франциядә 17 гасырда ук басылып чыккан. 1800 елда немец натуралисты Ветцель эт, мәче һәм тавыкларның телләрен өйрәнеп махсус сүзлек төзегән. 1807 елда Дюпон де Немур козгыннар сүзлеген төзи. Шул хезмәте өчен, дип яза француз табигать галиме Флоранс, де Немур 2 ел дәвамында кул-аякларын эшетеп бетерде. Инде бераз соңрак, 1890 елда Америкалы Гарнерның Маймыллар теле исемле атаклы китабы дөнья күрде. Мадьяр орнитологы Секе тургай тавышын магнитофонга язып алган һәм язмаларны нык акырнайтып тыңлап караган. Тургайның 2000гә якын көй белгәнлеге мәгълүм булган. Өйрәнү хәзерге көндә дә дәвам итә. Тавыклар, мәсәлән, 26 төрдә сигнал бирә алсалар, шибиләрнең белеме сайрак, алар 6 төрдә генә хәбәр сала алалар. Песнәк 20 төрдәге сигналларны белә. Күрәсез, хөрмәтле укучым, кышлар телен өйрәнү безнең көннәрдә дә туктаусыз дәвам итеп килә икән. Яз килде авылыннан да атаклы спортсменнар гына түгел, берәр табигать галиме дә килеп чыгар әле мөгаен. Без ул чагында июнь башында талгын татлы җил исеп торганда, төрмә стенасы биеклеге читән өстенә менгән кызгылт әтәшнең ни хәбәр иткәнен, шаят сезгә дә төшендереп бирә алырбыз. Әлегә бигайбә, кичә шушы читән башыннан бәреп төшерсәләр дә, әтәш куркып тормаган, тагын менгән, якты таң агырткан дөньяны яңгыратып, серле аваз салган. Кикерикук. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2019 ел.